Мирғазиян Юнус. Тіләп алған дауыл. Укый Искәндәр Хайруллин. Мы всходим на корабль, и происходит встреча безмерности мечты с предельностью морей. Шарль Бадлер. Плавание. Бірінші кисәк, бірінші бүлек. Басып йөргән җирең ышанычлы булсын икән. Кулыма 2 тәлинкә солы боткасы тотып, камбуздан чыктым да буфет аркылы ашханәгә юнәлдем. Диңгез дулкынлана иде. Палуба янтайып киткәндә, бер аягым бушлыкта асылынып кала. Икенче мизгелдә палуба турая башлый. Авып китмәс өчен аркамны коридор стенасына төрәп бераз хәл җыям. Мин кергәндә диңгезчеләр савыр гына ботка көтеп утыралар иде. Тәлинкәләремне өстәлгә илтеп куйдым да кире камбузга йөгердем. Кул бушагач стенага тотынып барып була. Ишек яңагына ябышып камбузга кердем. Кок минем эшемне күзәтеп тора иде. Буш тәлинкәләргә ботка салыр алдыннан мине кисәтеп куйды. Булай берәмләп ташысаң, син аларны караңгы төшкәнче дә ашатып чыгара алмыйсың. Йыгылудан куркам, дидем мин. Бу сагалар бийек, идән тайгак. Монда йөрер өчен жонглер булу кирәк. Кок рәхәтләнеп көлде. Көлүеннән туктагач аңлатырга кереште. Кылагыңа киртеп куй, пароходта бусага юк, комингс кына бар. Идәнне монда палуба дип йөртәләр. Стена урынына переборка, түшәм подволок. Син үзең диңгезчеләр телендә гарсон, мине дә монда кондей дип кенә йөртәләр. Университетта безгә латин, немец, борынгы славян телләрен өйрәттеләр, рус телен җентекләп тикшердек. Ләкин шушы көнгә җитеп, диңгезчеләрнең үзләре генә аңлый торган аерым теле барлыгын белми идем. Тел гаҗәп катлаулы нәрсә. Бүген мин көне буе тәлинкә тотуның мәгънәсе турында уйлап йөрим. Ни өчен ялагайлыкны тәлинкә тоту дип атаганнар икән? Әллә чыннан да тәлинкә тотучы мәҗбүри рәвештә ялагай булырга тиеш микән? Бәлки бу эш ялагайлыкка өйрәтә торгандыр. Борынгы Римда бу вазифаны кыллар башкарган. Алпаутлар заманында табак савыт җыештыру ялчылар өстендә булган. Безнең чорда да аш китерүчегә шәйлек бирү уят нәрсә икәнлеген туймаучылар бар. Җир йөзендәге 70 мең төрле һөнәрнең авыры, җиңеле, почетлысы, төрлесе бар. Очучы үзенең кем булып эшләгәнен горурлык белән әйтә. Филология фәннәре кандидаты да үзенең кем икәнлеген яшереп тормый. Бары тик савыт саба җыештыручы егет кенә кем булып эшләгәнлеген сер итеп саклауны артык күрә. Нигә булай икән бу? Аш ташу, табак савыт юу җинаять эш түгел бит. Камбуз каршындагы тимер ишектән бөркелеп пар чыга. Шул ишекне узгач буфетка борылдым. Буфет аша үтеп тагын ашханәгә кердем. Диңгезчеләр сабыр халык. Ләкин аларның да түземлекләре бетә башлаган иде инде. Мине күрү белән аш көтүчеләр дәррәү кулымдагы тәлинкәләргә күз салдылар. Объект вакыты үткән иде инде. Ашагач әзрәк ялда итеп аласы килә бит әле. Диңгезчеләрнең карашларында минем әкрен эшләүмә шелтә, шушы буйсыным белән тәлинкә ташып йөрүмә нәфрәт кузгала башлавы сизелә иде. Ашыгырга кирәк. 2 тәлинкә ботканы 2 диңгезче алдына илтеп утырткач, тагын камбузга элдердем. Мине күрү белән кок сорады. Тавышланмыйлармы? Әлегә тыныч утыралар, дидем мин. Үкенмәскә тырыша идем. Шулай да бу эш миңа ничектер мәсхәрәле тоела иде. Бәлки университеттан китеп ялгыш эшләгәнмендер.
хәзер бу турыда уйлап торырга соң иде. Ашык Дневальный, диңгезчеләрнең эшкә чыгар вакытлары җитте. Хәзер сине кыздыра башлаячаклар, диде Кок. Пароход миңа үч иткән шикелле һаман чайкала. Бармаклар да озын. Кулда көч та бар. Шуңа карамастан, 2 тәлинкәдән артык китереп булмый. Эшне тоттың исә, берсе төшеп ватыла. Ниһаять, обед тәмам. Эшнең иң җаваплы өлеше бетте. Компот өләшәсе дә өстәлләрне җыштырып саут-саба юасы гына калды. Аннан соң тамак ялгап алу да зыян итмәс. Шунсы начар. Ашыйсы килми, нигәдер күңел булгана. Эй, кореш, киләлемдә? Ашхана белән кызыл пычмак арасындагы ишек яңагына аркасын терәп утырган диңгезче имән бармагын кыймылдатып, янына килергә ишарә ясады. Килешле уелган итләш матур иреннәр, күзләре зур, карашы авыр. Әгәр чәче каш яныннан ук үсә башлап маңгайны юкка чыгармаган булса, бу егет Маяковскийга охшар иде. Тыңлыйм, дидем мин, итәгатьлерәк күренергә тырышып. Гарсон, син мине нигә яратмыйсың? Сәер сорау каушатып җибәрде. Мин сезне беренче мәртәбә күрәм. Сезгә бернинди начарлык эшләгәнем юк, дидем мин ашыгып. Алай булгач, син эшчеләр сыйныфын яратмыйсың? Эшчеләр сыйныфын? Юк, мин эшчеләр сыйныфын да яратам. Юк, яратмыйсың. Егет бер тын күзен акайтып миңа карап торды да кычкырырга тотынды. Рабочийларны яратмыйсың син. Менә мин эшчеләр сыйныфы вәкиле. Ә син мине аш калдырдың. Кешене аш калдырырга кем хукук бирде сиңа? Бәй, чынлап та бу егеткә ботка бирергә онытканмын бит. Муены сын иде бу таркаулыкның. Рим империясы чорында Дневальный вазыйфасын кем башкарды икән дип баш ватып йөрсәң, менә шулай була инде ул. Мин тизрәк камбузга сыпырттым. Тукта, нигә качасың? Шүрләдеңме? Башта танышыйк. Культурный кеше эшкә керешер алдыннан исем, фамилиясын, социаль чыгышын, каян килгәнлеген әйтә. Син саңга сукмадың бугай? Көчләп таныштырырга туры килер ахыры. Егет минем башым зурлыгы төк баскан кырыш йыдрыгын сузды. Кара диңгез флотының беренче класслы кочегары Борис Остапович Сукач, потомственный моряк, буйдак, аяк кимем 45-ле. Әллә кинәт каушап китүдән, әллә чайкалудан бераз калтыранып торган кулымны кочегарга суздым. Габдрахман Бакирович Рахманкулов, Дневальный. Син үзең безнең кешемисең? Билгеле. Алай булгач, ни өчен шундый тел сындырылык исем кушканнар? Нишләп тел сындырылык булсын? Габдрахман гади татар исеме, дидем мин, хәтерем калган яшерергә тырышып. Татар булгач әйбәт инде. Революцияга кадәр Мәскәүнең данлы яр ресторанында официант итеп гел татарларны гына тота торган булганнар. Бу турыда миңа бер карт капитан сөйләде. Аның шул ресторанда Горький, Шаляпин, тагын әллә нинди данлы кешеләр белән утырып эчкәне булган. Диңгезчеләр безне диккать белән тыңлыйлар иде. Мин алардан ярдәм көткәндәй як-ягыма каранып алдым. Ләкин ашханәдә утыручыларның кем яклы икәнлекләрен аңлый алмадым. Егетләр билгеле Сукачны яхшы беләләр. Хәтта бу кешене яратмаучылар да бар. Ә үзләренең йөзләрендә битарафлык. Алар минем кем икәнлегемне белмиләр. Мин әле аларга яхшылык та начарлык та эшләмәгән. Кара диңгез флотының беренче класслы кочегары ашау буенча да класс күрсәтә белә икән. Башкаларга компот өләшкән арада ул тәлинкәсен ялтыратып куйды да мине тагын чакырып алды. Гарсон, камбузга сәлам тапшыр. Бер моряк бүген бик тырышып эшләгән дип әйткән дига. Калорияны бик күп расходовать иткән дип аңлат.
Шуннан соң нәрсә эшләргә кирәклеген ул үзе белер. Кычыгар тәлинкәсен миңа сузды. Пароходта ипи үлчәүле түгел иде. Кәбестә шулпасында туйганча ашарга була. Әмма кок ботканы шамалап кына салды. Итне дә мыскаллап бүлде. Саф диңгез һавасын катыштырып ашаганда аш тәмле дә туклыклы да була икән. Мин ашатып чыгарган 34 кешенең берсе дә туймадым дип әйтмәде. Бер егеткә ботка җитмәде дидем мин камбузга кергәч. Сукачмы? Аның бер кайчан да туйганы юк. Сак бул. Сиңа кадәр эшләгән Дневальныйны ул көн сайын елата иде. Аш пешерүче тәлинкәгә чүмәлә кадәр итеп ботка салды. Мин кергәндә Сукач вахтада торучыларга калдырган компотны чиләк читеннән шимереп утыра иде. Мине күргәч, җиңе белән авызын сөртте дә чиләкне дөбердәтеп урынына утыртты. Май салмаган саран. Арада иң өлкән күренгән диңгезче түзмәде. Мәнсез дә инде син, Сукач. Егетнең беренче көн эшләве, тырышканы күренеп тора. Валлаһи, вөҗдансыз син. Җылы сүз кинәт күңелемне йомшартып җибәрде. Тизрәк ашханәдән чыгып киттем. Сукачның яңгырауыклы калын көр тавышы коридорга ишетелеп тора иде. Давай, дракон, боцман. Якла. Яклауыңны сизгәч, күрерсең, бөтенләй тычкан тотмый башлар. Аның кашынуы аркасында 20 минутка соңа калып эшкә чыгабыз. Давай, якла. Кемдер Сукач фикерен куәтләп җибәрде. 1 минут ял итә алмадык. Вакыт алышыныр вакыт үтеп китте. Бабай, ягъни өлкән механик, шелтәләсә, Дневальный соңга калдырды диячәкмен. Икенче тавыш боцманны яклап чыкты. Кешенең беренче көн эшләве, беренче мәртәбә диңгезгә чыкканда, гальюнга, ягъни туалетка, бикләнеп елап утырганыңны оныттыңмыни? Бар да чыгып беткәч кенә ашханәгә кердем. Ишек янындагы өстәлне тиз генә сөрткәләп алдым да, алышынасы вакытыга табын әзерләргә тотындым. Үземнең ашыйсы килми иде. Ашханәдән чыккан диңгезчеләр 3нче трюм капкачы өстенә җыелып утырдылар да тәмәке көйрәтергә керештеләр. Алар кулларын силти-силти нәрсә турындадыр бәхәсләшәләр иде. Бәлки бәхәс һаман минем әкрен эшләвем турында бара торгандыр. Ялгыштым мин. Дневальныйның эше шушылай авыр икәнлеген кем белгән бит. Икенче бүлек. Ашхана өстәлләре бәрелештән соңгы сугыш кырын хәтерләтә иде. Майлы соуска буялган тәлинкәләр, боткага баткан кашыклар, шулпага җибегән икмәк кисәкләре. Рацион алай артык мулда түгел бит инде. Нигә бу кадәр сынып калдыралар икән? Кайберәүләре бер генә тешләгән сыныгын калган боткага батырып киткән. Икмәк изгелеген, аның кадерен белмиләр микәнни бу бәндәләр? Безнең әни, әгәр алдыңда Коръән белән икмәк ятса, башка басар урынның булмаганда, Коръәнгә басарга ярый, ипигә ярамый ди торган иде. Әгәр безнең гаилә табында шушындый исраф сыныклар калса, әни мәңге җуелмаслык бәддога укыр иде. Сугыш елларындагы кытлык гомергә онытылмаслык булып бәгыремә сеңеп калган. Шүплектә аунап яткан икмәкне күрү белән шул чор исемә төшә. Шул еллар исемә төшү белән икмәк мәсхәрәләгән кеше миңа дошман булып күренә башлый. Арка тире түгеп, иген игү безнең бабаларыбызны икмәк кадерен белергә өйрәткән. Без үзебезне алардан культуралырак саныйбыз. Тәрбияле кеше боткага тәмәке төпчеге басып китәмени? Тәмәке төпчеген тәлинкәдән алып, иллюминатор аша диңгезгә томырдым.
Саут сабаны буфетка ташыгач, ашамлык калдыкларын чиләккә тутырып, палубага алып чыктым. Диңгездә балык җитәрлектер әле. Мин түккән ашамлык калдыклары аларга җим булсын. Шушы фикер мине тынычландырып җибәрде. Чиләгемне җәһәт кенә диңгезгә аудардым. Ашлы су битемә сирпелеп, муенымнан яка эченә агып төшә башлагач кына, ялгышуымны аңлап алдым. Ләкин соң иде инде. Артымда кычкырып көлгән тавыш ишетелде. Карагыз, теге салакы ашлы суны җилгә каршы түгә. Уф, үләм. Шлюпка палубасында эшен уа-уа сукач көлә иде. Уф, ак сияк, билләһи ак сияк бу. Пароходка килгәнче моның гомерендә кулына эш тотканы булмаган. Җиле дә миңа каршы бит аның, җиле дә миңа зыян китерергә тырыша. Эх, нишләргә? Палубага таралган ашамлык калдыкларын берәмләп җыйдым. Буфеттан чүпрәк алып чыгып, пычранган урыннарын сөртеп чыктым. Минем палуба тазартып йөрүемне тагын дистәгә якын диңгезче күзәтеп тора иде. Шуларның берсе кычкырды. Хафаланма, була торган хәл. Киләчәктә җилнең кайсы яктан искәнен чамалабрак йөр. Бу дөньяда җил белән шутлашмый булмый, дус кеше. Дөрес. Җил белән исәпләшмичә булмый. Шулай да кайвакыт эчке бер кирелек акыл кушканга каршы эшләтеп куя. Нәкъ шушындый чакларда үкенү аша үзеңнең шәхес икәнлегеңне тоясың. Фикерне очлап чыга алмадым. Минем яныма килеп туктаган бер хатын кымачаулады. Без бит әле танышмадык, диде ул миңа кулын сузып. Анастасия Аристарховна. Мин дә исемемне әйттем. Ләкин бу хатынның үзе килеп танышуы миңа ошап бетмәде. Бу кешене берәрсе котыртып җибәрмәде микән? Гадәт буенча пароходта хатын-кыз булырга тиеш түгел бит. Армиядә чакта зур начальникларның хатыннары столовойга килеп тикшеренеп йөри торганнар иде. Бу безнең капитанның хатыны булырга тиеш. Әнә бит, гәүдәсен ничек төз, горур тота. Бәлки бу минем эш урынымның чисталыгын тикшергә килгәндер. Исеме дә нинди бит? Кашлары. Ул як-ягына каранып алды да, кулымдагы чиләккә күрсәтеп, чиләгеңне содалап чайка. Буфетыңда юылмаган савыт калдырсаң, күрерсең, доктор тавыш кубарачак, диде. Үз иңнең кухнясы турында кайгырту әйбәтрәк булмас иде микән? Шушы фикерне әдәплерәк итеп әйтү өчен сүз сайлаганда, апаның йөзе таныш кебек булып китте. Сез Сахалиннан түгелме, дидем мин, сорауымны урынсыз икәнлеген белсәм дә. Юк, мин Кырымда туып үстем. Хәзер Одессада яшим. Барыбер, кайдадыр очраткан идем мин бу хатынны. Тукта әле, мин аны кая күрдем икән? Тфу, Мәскәүдә чакта Баграт белән Афинадан гастрольга килгән театрны карарга барган идек. Шунда Медея ролен башкаручы грек актрисасы нәкъ шушы хатын төсле иде. Апа, сез кайсы милләттән? Гречанка. Сез? Мин татар. Кара әле, мин бит сезнең телегезне аңлыйм. Мин Гаспрада татарлар арасында үстем. Татар мәктәбендә укыдым. Гафу итегез, минем вакытым юк, дидем мин. Ашханәне җыштырасы бар. Миңа ияреп кереп, кают-компанияның ишеген бикләргә керешкәч кенә, Анастасия Аристарховнаның комсоставка аш биреп торучы буфетчы икәнлеген аңлап алдым. Аның миңа ярдәмгә килергә әзер торуына сөенеп куйдым. Алла ярдәм бирсен урынына хәзер нинди сүз кулланалар? Буфетка кергән кешенең баш түбәсе ышкып шомартылган шикелле ялтырап тора иде. Пеләш башлы кешеләр я бик акыллы була, я исә киресенчә бик акылсыз. Дөресен әйткәндә, куе чәчле кешеләр дә нәкъ шундый булалар. Белмим, эшең котлы булсын дип әйтмиләр микән?
dedim men biraz shiklanibroq. Әлегә эшеңнең котлар җире күренми. Ул юып куйган бер тәлинкәне алды да, имән бармагы белән ички ягын ышкып карады. Нигә болай начар юасың? Күрсәтмә биреп йөрүчеләр артык күп булганга, дидем мин бу сүзләрне әйтмәскә тиеш булсам да. Моны күрү белән телемне тыя алмаячагымны аңлап алган идем инде мин. Алай булгач, игътибар белән тыңлагыз. Соңгы күрсәтмә шул. Бу тәлинкәләрнең барысында яңадан юып чыгарга туры килер, диде бу кеше ачуланмыйча гына. Мин өлкән штурманнан башка бер кемгә буйсынмыйм, дидем мин. Очраган бер кешегә буйрык биреп йөрергә кем соң сез? Мин экипажның врачы Борис Яковлевич Левицкий, диде ул, һаман да әдәп саклап. Тагын бер начальник кеше табылды, хәерле булсын. Буйрык бирүчеләр артык күбәеп киткән очракта бу хәлдән ярыйсы гына файдаланып та була. Мондый очракта соңгы буйрыкка сылтап, алданрак бирелгән буйрыкны үтәми калырга да ярый. Ләкин Борис Яковлевичның тиз генә китеп барырга исәбе юк иде. Ул йомшак кына итеп минем терсәгемнән тотты да иллюминатор янына алып килде. Менә карагыз әле. Доктор тәлинкәгә төртеп күрсәтте. Ул күрсәткән җирдә бер нәрсә юк иде. Мин бер нәрсә күрмим, дидем мин, үзе шикелле үк итәгатьле булырга тырышып. Майы юылмаган. Бактерия үрчү өчен гаҗәеп әйбәт шарт. Буфет эченә ультрафиолет нурлар үтми. Температура режимы шундый кулай, берничә сәгатьтән соң сезнең тәлинкәләрегезне миллиардлаган бактерия явы басып китәчәк. Аларның солы боткасына әллә ни исләре китми торгандыр әле. Доктор елмаюдан туктап кашын җыерды. Шаян сүз әйбәт нәрсә. Эштән соң, ял вакытында гел шаярып кына сөйләшегез. Шулай да тәлинкәләрнең барысында горчица белән әйбәтләп яңадан юып чыгарга туры килер. Доктор сөйкемле итеп елмайып алгач, кызыл почмакка кереп китте. Анда малайлар домино уйнап утыралар иде. Ул туктап аларның уеннарын күзәтергә кереште. Башкалар рәхәтләнеп домино уйнаганда, саут-саба юу гаҗәеп авыр була икән. Аларга рәхәт, көләләр, шатланып кычкыралар. 3-5, 3-3, 3-6. Нигә үз эшеңне кисәсең, тишек хәтер? Внимание, рыба! Встать, козлы! Кәҗә калучыларны өстәл астына куып керттеләр дә, өстәлгә йодрыклары белән дөбердәтеп сугарга керештеләр. Менә кемнәр бәхетле бу дөньяда. Әгәр аспирантураны бетереп, диссертация яклаган булсам, мин дә шулай бәхетле булыр идем бәлки. Өстәвенә, илче кызы Валерия Валентиновна Трифоновага иләнеп тә җибәргән булсам, дөньяда аш артыннан тәлинкә юасы барын белми дә яшәр идем. Иван Сусанин операсын ложада гына утырып тыңлаганнан соң, таксига утырып, Ударник кинотеатры янындагы йортка кайтыр идек тә, аш казанына авыр булмасын өчен, балык улдыгы яккан бутерброд белән генә чәй эчеп алыр идек. Йокларга ятыр алдыннан минем хәләл җифетем кухняга кереп, экипаж докторы кыяфәтендә чисталыкны тикшереп чыгар иде. Прасковья, син тәлинкәләрне горчица белән юасыңмы? Дип сорар иде фән кандидатының хатыны. Юылып та биттеме инде? Мин сискәнеп киттем. Янымда врач Левицкий басып тора иде. Тагын берәр начальник килеп буйрык бирер дип көтеп юкка гына вакытымны әрәм иткәнмен. Борис Яковлевич ачуланмады. Интеллигент кеше аяк тибеп кычкырудан да, хәтта якаңнан алып сөйрәп китерүдән дә үтемлерәк чара күрә белә. Доктор мине аркамнан кычып буфетка алып керде дә, елмаеп кына тәлинкәләргә күрсәтте. Врачларның бер начар гадәтләре бар.
Алар биргән күрсәтмәнең үтәлүен яраталар. Янәшә атлап барганда, бу кешенең сул аягы шыгыр-шыгыр килеп тавыш бирә иде. Урындыкка утырганда, доктор сул аягын бөкмичә генә сузып җибәрде. Билләһи протез аяк. Әллә сингә күчик микән? Мин сине аңларсың дип уйлаган идем. Карл Янович синең университетта укыганлыгың турында әйткәч, ниһаять безгә дә җаваплыкны аңлый алырлык культуралы дневальный килде дип шатланган идем. Ялкаурак кешемени син, дус кеше. Әдәпле кешенең бер өстенлеге була. Аның сүзенә каршы әйтеп булмый. Синең шикелле буйрык кына биреп йөрергә миндә ялкау булмас идем дигән җавабымны күңелдә генә калдырырга туры килде. Шүрлектәге тәлинкәләрне алып, горчица белән юарга керештем. Докторның чыгып китергә исәбе юк иде. Ул мин юган савытларны тикшерергә кереште. Юган табак савытны сөртергә ярамый. Сөлгенең мамыгы тәлинкәгә йыгып калып, аш белән кешенең карынына эләгүе бар. Диңгезчеләрнең аш казаннары былай да еш бозылучан була. Бу турыда кайгыртып торырга кирәк. Бу кешенең эше медицина кагыйдәләре белән түйеп тутырылган кебек иде. Эш җайланып киткәч, ул тагы миннән сорады. Александр Македонскийны кем тармар иткәнлеген беләсеңме син? Беләм. Аны дан бөеклек тармар иткән. Анысы да дөрес. Ләкин җиңелүенең төп сәбәбе солдатларын табак савыт юарга өйрәтә алмауда. Әгәр греклар санитария гигиена кагыйдәләрен саклый белгән булсалар, Македонский Һиндстанны, Кытайны яулап алып, Себер, Урал, Идел аша үзенең Фракиясына кайткан булыр иде. Борис Яковлевич зәйтүн җимешенә охшаган күзләрен тутырып миңа карап алды. Аңладыңмы тәлинкә юуның нинди җаваплы эш икәнлеген? Аңладым, дидем мин. Юлий Цезарь, Наполеон, ниһаять Адольф Гитлер савыт саба юа белмәгәнлектән җиңелгәннәр. Гитлерны аларга катыштырма, диде доктор Левицкий. Дөресен әйткәндә, Гитлерны да пычраклык тармар итте. Әхлакый пычраклык. Юк, бу кеше белән кыланып сөйләшергә ярамый иде. Доктор тагы да җитдирәк итеп әйтте. Дөрес, без күбрәк масаеп әйтерлек һөнәр турында сөйләшергә яратабыз. Тимер кайнатучы, очучы, Антарктиданы өйрәнүчеләрне еш телгә алабыз. Әмма энекәш, җир йөзендә табак савыт җыештыру дигән эштә бар. Бу, мин чын күңелдән әйтәм, бик лайыклы һөнәр. Аны кем дә булса башкарырга тиеш. Шылман пароходында бу вазифа сезгә тапшырылган. Сез аны риза булып алгансыз. Хәзер инде гадел итеп тырышып башкарырга тиешсез. Аңладыгызмы? Һәр эш гадел башкарылырга тиеш. Бусы гына аңлашыла. Шуңа гына төшенә алмыйм. Ни өчен шушы вазифа минем җилкәдә булырга тиеш? Мин башкалардан киммени? Дөрес, сез башкалардан ким түгел. Ким түгел икәнлегегезне эш белән күрсәтәсе генә калды. Рәхим итегез, мөмкинлек зур. Кемнән үрнәк алырга кирәк икәнлеген әйтимме? Әнигездән. Аның ничек табын җәйгәнен, нинди җаваплылык белән ипи кискәнен, аш бүлгәнен, чәй ясаганын исегезгә төшерергә тырышып карагыз әле. Шәрык хатыннары бу эшне изге йола кебек итеп башкаралар. Сезнең әниегез дә аш су янында нәкъ шулай йөргәндер дип уйлыйм. Юк, бу кеше белән бәхәсләшерлек түгел иде. Аның дәлилләрен инкар итәрлек сүз таба алмагач, андый изге эш булгач, нигә соң аны беркемнең дә башкарасы килми, дигән сорау бирдем. Аның шундый изге эш икәнлеген аңламаганга күрә, диде доктор.
3-нче бүлек. Кичке ашны өләшкәннән соң, буфет җиһазларын әйбәтләп сода белән юып алдым да, төн урталары җитеп килгәндә, саф һава суларга палубага чыктым. Күк йөзендәге юып чистартылган җиз тәлинкәгә охшашлы ай диңгезгә яктылык сибә. Пароход яныннан башланып киткән җемелдәвек алтын юл офык читенә барып терәлгән. Диңгез ял итә. Су өсте май сөрткән шикелле булып ялтырый. Көне буе йөреп талган аякларым авыртмаса, сода ашаган кулларым ачытмаса, төнге диңгез тагы матуррак күренер иде. Күктә йолдызлар җемелди. Буш вакыт табып, диңгез астрономиясын өйрәнә башларга кирәк. Вакыт тиз үтә. Кышкы сессияның килеп җиткәнен сизми дә калырсың. Училищены бетереп, штурман вахтасында тора башлагач, шушы йолдызларның кайсына төбәп биеклек алырмын икән дип күк йөзенә караган идем. Безнең караяр өстендә балкый торган җидегән йолдызны күреп алдым. Әллә ничек яман су булып китте. Әнә айда да чиләк белән су ташый торган ятим кыз сүрәте. Трюм капкачлары белән фальшборд арасыннан чыгырларга абына сөртенә койрыкка уздым да траптан аска төштем. Иртәнге чәйне әзерләргә киткән килеш кубрикка әйләнеп кайтканым юк иде әле. Ишекне ачып җибәрү белән күземә ут көлтәсе килеп бәрелде. Түшәмдә, юк, подволокта 500 ваттлы прожектор лампочкасы яна иде. Репродукторның шашынып акыруыннан стеналар, переборкалар дер селкенә. Ишек ачылып ябылган тавышка миңа кадәр табак савыт юган егет Ставбуненко күтәрелеп карап алды да переборкага таба әйләнеп ятты. Мин стенадагы репродукторның штепселен суырып алдым. Кубрикта тынлык урнашты. Аскы ятакта йоклап ятучы матрос Белаштан башын калкытты. Нинди хулиган йокларга мишайт итә? Җибәр радионы. Йокларга комачаулый бит, дидем мин, акланырга тырышып. Өйрәнгәч комачауламый. Иң тәмле йокы радио җырлап торганда. Репродукторны тоташтырырга туры килде. Шишендем. Одеял астына керер алдыннан утны сүндердем. Икенче аскы ятакта йоклаучы матрос кыймылдап куйды. Кем анда йокларга комачаулап йөри? Яндыр утны. Утны да кире яндырырга туры килде. Ут янып, радио акырып торганда йокларга яраткан кешеләрне беренче мәртәбә очратуым иде. Әллә кубриктагылар шизофрениклар, әллә мин үзем. Йокыга китә алмыйча ятканымны сизеп, Ставбуненко дәште. Мин дә башта йоклый алмый интектем. Хәзер күнегә башладым инде. Нигә алай итәләр алар? Радио сөйләп торганда Диремедведнең гырылдаганы ишетелми дип динамикны Белаштан көчәйтеп җибәрә. Радио тавышына каршы Диремедвед ут яндыра. Дөньяда мондый кешеләр дә бар икән. Үз күзем белән күрмәсәм, ышанмас идем. Бираздан трансляцияны туктаттылар. Радио тавышы басылу белән Диремедведнең гырылдавы ишетелә башлады. Белаштан торып утырды. Гырылдау даруы бармы икән? Шуны табып бирсәләр, 1 ел эшләп алган акчамны кызганмыйча түләр идем. Мин дәшмәдем. Ставбуненко да тыныч кына ята бирде. Андый дару бар билгеле. Гамсезлек, әһәмият бирмәү дигән даруның файдасы тияр иде бу очракта. Ләкин
Кызганычка каршы, яныңда кимдир гырлап ятканда, нервларың сиңа буйсынмыйлар. Башымны миндәр астына тыгып, күзләремне шытырдатып юмдым. Дили медведнең тегермән тартканы булай да ишетелә иде. Палуба астында винт дөбердә бәйләнә. Штурвалны борып, судныны курска кайтарганда, румпель бүлегендә тимер көпчәкләр шакылдый башлый. Тышта переборканың теге ягында диңгез шаулый. Күңелдә ниндидер тынгысыз рәхәтлек. 4-нче бүлек. Ярый әле вакытымны кызганмыйча, кичтән тәлинкәләрне әйбәтләп җуып, буфетны, ашхананы яхшылап җыштырып куйган идем. Күнегә башлагач, эш үзеннән-үзе җайланып китте. Хәзер инде көчне дә алай күп түкмим. Ял итәргә вакытта табып була. Тырышыбрак эшләгәндә дәрес хәзерләү әмәлендә оештыра алам. Менә бүген дә иртәнге чәйдән соң стаканнарны югач, училище программасы буенча сессиягә хәзерләнергә тотынам. Ә кичке аштан соң университетта тапшырасы дәресләрне карарга кирәк булыр. Артелкадан ашамлыклар алып, буфетка күтәрелгәндә, мин шушы турыда уйлап шатланып куйдым. Ишекне ачып күрүгә тыратаж булып катып калдым. Мойкага пычрак тәлинкәләр өйеп куйганнар. Кичә кич ялтыратып юган палубымда күмер тузанына баткан аяк эзләре. Өстәлләрдә икмәк сыныгы, бәрәңге кабыклары аунап ята. Кичә генә җәйгән ак скәтергә көнбагыш мае түгелгән. Кәефем китте, яшәүнең кызыгы калмады. Кызыл пычмакка кирип утырдым да, нервларымны тынычландыру өчен домино шакмакларыннан пирамида кырырга кирештем. Теге кочегарның эше түгел микән бу? Рахманкулов, иртәнге чәйдә диңгезчеләрне домино шакмаклары белән сыйлап чыгармакчы буласызмы? Мин сискәнеп киттем. Янымда өлкән штурман Карл Янович Бригас басып тора иде. Карл Янович, мин мондый шартларда эшли алмыйм. Поти портына барып җитү белән пароходны ташлап китәм. Расчет әзерләгез. Бригас миңа җавап бирмәде. Ашыкмыйча гына ашхананы әйләнеп чыкты. Буфет ишеген ачып бик озак карап торды да яныма килеп утырды. Җилкәгез шулай юкамыни сезнең, Рахманкулов? Эштән курыкмыйм мин. Минем моннан да авыр эш башкарганым бар. Шунысына түзеп булмый. Невальныйны лакейга саныйлар монда. Кичтән бүтән җирне ялтыратып юып чыктым. Әнә, күрегез. Үзегез лакей шикелле башыеп йөрмәсәгез, санамаслар. Миңа шуны әйтегез. Сез монда экзотик эзләп килдегезме? Әллә җиң сызганып эшләргәме? Алдан кисәтеп куям. Мондый хәл булгалап тора. Ну, әйтегез. Нинди ният белән пароходка килдегез? Эшләргә килдем. Эшләргә килгән кеше белән сөйләшергә була. Төнге вахта эше бу. Сәгать иртәнге 4-тә вахтадан алышынгач, алар йокларга яталар. Мин аларның барысын да уятып җыштырта алам, ләкин бу чара синең өчен файдалы булмаячак. Беренчедән, синең йомшаклыгыңны сизеп алу белән үзеңне санга сукмый башлыйлар. Икенчедән, нигә өлкән штурманга әләкләдең дип каныгырга тотынырлар. Бер мәртәбә йокыңны кызганмыйча саклап тор да үзләреннән җыштырт. Ката тор, баш бирмә. Ярдәм кирәк булса мин әзер. Онытканча әйтим әле. Эш киеменнән килүчеләрне ашханәгә кертмә. Ставбуненко баш бирде, аларны җиңә алмады. Шунлыктан соңгы вакытта бигрәк тазынып киттеләр.
Үлкен штурман шығып кеткеш, ашхананы жиыштырып алдым да шәй әзірләдім. Шәйдән соң Ставбуненко белән Дневальный карамагындагы савыт сабаны, шәнечке кашыкларны, буфет җиһазларын барларга керештек. Исемлектә беренче номер белән билгеләнгән 2 чиләкнең берсе юк иде. Төнге вакытдагы кычыгарлар шул чиләккә салып бәрәңге пешерәләр, диде Ставбуненко. Ул чиләк эзләргә китте, мин шәнечкеләрне санарга керештем. Исән шәнечкеләр әз иде. Күбесенең тешләрен кәкрәйткәннәр. Кайсыларының сопларын борып, бөтереп куйганнар. Нинди кыргыйлык бу? Валерияләрнең өендә күргән шәнечкеләр исемә төште. Аларның шәнечкеләре югары пробалы көмештән иде. Һәр шәнечкенең сабында бизәкләп язылган монограмма. Андый шәнечкеләрне дә имгәтерләр иде микән? Көмеше икән бу. Диңгезчеләрнең барысы да шундый түгелдер инде. Ставбуненко буфет чиләген табып алып килде. Автол салып куйганнар вәхшиләр. Дуршлаг та аларда икән. Сөзгеч итеп кулланганнар. Үз әйберләрен саклап кына тоталар бит алар. Ышанмасаң санап кара, 8 шәнечке 11 кашык җитми дидем мин. Әле узган айны гына үз акчама сатып алып 10 шәнечке 10 кашык куйган идем. Портта торганда каюталарына алып китәләр дә, кире китерергә иренеп шүплеккә ыргыталар. Экипажда шундый начар гадәтле 3-4 кеше бар. Югалган әйберләргә бу егетнең әллә ни исе китми иде. Ул мине кисәтеп куйды. Акчаң булса, яңа йозак сатып ал. Буфет йозагын кадак белән ачып керә башладылар. Йозак ачып алгач, урлашу булмыймы соң ул? Аларның үз әйберләрен алсаң гына урлашуга санала. Судны мөлкәтенә тиюне урлашуга санамыйлар, диде Ставбуненко. Кем шулай эшли? Барысы да шулай эшләмиләрдер бит. Юк, 1-2 кеше генә. Үзең күрерсең әле. Буфет мөлкәтен барлап чыккач, 4 нөсхәдә акт төзедек. Беренче нөсхәне инвентарь кенәгәсенә теркәдек. Икенчесен пароходчылыкка җибәрергә кирәк иде. Өченчесен өлкән штурманга кертеп бирдек. 4нчесен аклану документы итеп Ставбуненко үзенә алды. 4 нөсхәдә дә тәлинкәләрне шторм ватты дип күрсәтелгән иде. Минем шушы көнгә кадәр материал яктан җаваплы эштә булганым юк иде әле. Нигәдер безнең семьяда материал җаваплылыктан куркалар иде. Әтине ничә мәртәбә авыл кибетенә сатучы булып керергә кыстадылар. Мәрхүм хисапны яхшы белсә дә, өстенә чыгудан куркып кермәде. Минем дә җаным тыныч түгел иде. Буфет җиһазларын тагын бер мәртәбә барлап чыктым. Ләкин югалган тәлинкәләрне дөрес күрсәтүдән Ставбуненко баш тартты. Дөрес, ул үзе гаепле түгел иде. Артык төпшенә башлагач, ул миңа әйтте: "Монда бер бик кансыз кычыгар бар. Ашны иң алдан аңа китермичә, көттердең исә, шәнечкеләрне сындыра башлый", диде. Фамилиясе ничек? Эшли башлагач белерсең әле. Әле кеше буласым килми. Ул гаепле булгач, нигә үз кесәңнән түләргә? Әйдә, аның исемен актка кертик. Ставбуненко риза булмады. Инде хәзер кем гаепле? Җинаят эшләүчеме? Аны яшерүчеме? Тормышта аяк атлаган сайын туып торучы каһәрле сорау бу. Вижданыңны сакларга теләсәң, бу сорауга җавап бирмичә яшәп булмый. Буфетта бер үзем генә калгач, кул куеп өстемә алган тәлинкәләргә, кашык шәнечкеләргә күз салдым. Менә сиңа мәрҗән атауларында иртәнге бриз җиле белән пышылдап сөйләшүче зифа буйлы кокос пальмалары. Буфетка йод катнаш тозлы җил исе дә керми инде.
бактерияләрне бетерү өчен сөрткән хлорканың исегенә борын өчен кытыклап күздән яшь чыгара. Минем кем булып эшләвемне белсәләр, Өмет Гали белән Баграт нәрсә әйтерләр иде икән? Университетны бетергәч, Өмет Гали һаман үсә торып, мәгариф министры дәрәҗәсенә күтәрелсә, Баграт киносценарист булып китсә, ә мин дневальный булып калсам, дуслык элеккечә сакланыр микән? Бишенче бүлек. Нигәдер мифларны яратабыз без. Дөреслекне миф белән сыйклагач кына мәсьәләне әзрәк аңлый башлыйбыз һәм җаныбыз тынычланып китә. Горизонт артыннан Колхиданың тәбәнәк ярлары калкып чыккач, мин тизрәк шушы җир турындагы мифларны хәтерли башладым. Аргонафлар шушыннан Эд патшаның алтын рунасын һәм аның шибәр кызы Медеяны урлап киткәннәр. Аргонафлар турындагы миф күптән минем йөрәгемне җилкендерә иде. Колхида турында Паустовский китап язган. Бу китап мине шактый дулкынландырган иде. Дустым Багратның да Колхида турында күп мәртәбә сөйләгәне булды. Минем күз алдымда мифтан, әдәбияттан, кеше сөйләгән чын барлыктан тукылган Колхида яши иде. Ниһаять, бу җир үзе уфук артыннан калкып чыгып, пароходка якынлаша башлагач, мин чын барлык белән очрашудан курка башладым. Күңелемдәге Колхидага мин күптән күнегеп беткән идем инде. Чынлыкта ул бөтенләй икенче төрле булса нишләрсең? Күп нәрсә шулай була бит. Цемент куплардан эшләнгән дулкын ваткыч пароходка тигезләнде. Аның артында кызыл кирпичтән салынган калай түбәле бина күренә. Пароход янынан тәбәнәк пакгаузлар, тимер арматурадан эшләнгән диспетчер каланчасы узды. Шылманның борыны причалдагы күмер өеменә якынлашкач, бактан Швартов бауы бирделәр. Шпрингны пушкага алыгыз, Генацвале, диде өлкән штурман микрофон аша. Ике швартовщик йөгереп килеп, Швартов бауына ябыштылар. Ләкин ярдагы пушкага сөйрәп илтергә аларның көчләре җитмәде. Яр ягыннан искән җил пароходны причалдан читкә этәрә иде. Тизрәк пушкага эләктерегез, Генацвале, диде өлкән штурман. Күрмисезмени? Җил пароходны читкә куа. Швартовщиклар билгеле күрәләр иде. Аркан аларның үзләрен дә диңгезгә сөйри иде. Менә аркан аларның кулларынан ычкынып суга төште. Самый малый вперед, диде капитан. Чиф, аларга ышанма, үзең оештыр. Күрмисеңмени, алар көчкә аякларын сөйрәп йөриләр. Чыннан да, швартовщикларның берсенә 200 яшь чамасы иде. Икенчесе яшьрәк. Анысына 90 тирәсе генә булыр. Яшьләр укыйлар, күтәреләләр, инженерлыктан түбәнрәк эшкә кырын карыйлар. Бу картлар үлеп беткәч, Швартов бауларын кем эләктерер икән инде? Техник прогресста катлаулы мәсьәләләр тудыра башлады. Пароход борыны икенче мәртәбә причалга килеп терәлгәч, матрос Борсуков ярга сикереп төште дә бер үзе арканны пушкага эләктереп куйды. Шылман 4 җирдән причалга тарттырып беркетелде. Матрослар трюм капкачларын ачарга тотындылар. Ике порт краны яр буена салынган рельслар буйлап пароходка таба килә башлады. Төшкә кадәр минем ярты сәгать чамасы вакытым бар иде әле. Пароходның иң өске палубасына күтәрелеп, шәһәрне күзәтергә тотындым. Әкрен генә җылы яңгыр сибәли, шәһәр яңгыр пәрдәсе артына яшеренгән. Койма буенда карсак пальма яңгырга күшегеп утыра. Уңда
Алдарак калай түбәле административ бина артында элеватор күренә. Култыкның икенче ягындагы причалларда тау-тау булып таш күмер өемнәре төзелеп киткән. Таң җиле белән серләшеп утырган пальмалар монда да күренми әле. Ак түбәле мәһабәт таулар да юк. Бәлки, минем хыялымдагы мәрҗән атаулары өстендәге күк тә зәңгәр түгелдер. Юк, кояш нурларына сугарылган саф зәңгәрлек барбер булырга тиеш. Җилкәсенә калай таз утыртып, өске палубага Анастасия Аристарховна күтәрелде. Мине күргәч, елмаеп сорады. Нишләп йөрисең монда, Абдрахман? Шәһәр карарга менгәнем. Буфетчы хатын тазны җилкәсеннән алып палубага куйды. Моннан нәрсә күреп булсын, шәһәрнең үзенә барып кара. Мин кер эләр җир таба алмый йөрим. Ачык һавада җилләп кипмәгән кер әйбәт булмый. Хатын кыз нинди шартларда да үзенә эш таба. Алар безгә караганда җаваплырак яши беләләр. Шунлыктан аларның тормышлары мәгънәлерәк үтә. Хәзер шәһәргә чыксам, обедка кадәр әйләнеп кайта алырмын микән? Дидем мин Настя апага. Буфетчы минем теләкне аңлап алды. Без булай итик, Абдрахман. Синең малайларыңны бүген мин ашатыйм. Портта торганда алар берәмләп киләләр. Минем иртәгә базарда йөрисем килә. Иртәгә командирларын син ашатырсың. Портта торганда алмашлап эшләсәк, икебезгә дә уңайлы булыр. Трап саклаучы матростан брезент плащ сорап алдым да шәһәргә чыгып киттем. Алтынчы бүлек. Әнә, минем якка таба кара күлмәк кигән, кара яулык бәйләгән бер кыз килә. Шушы мизгелгә кадәр мин аның барлыгын белми идем әле. Гомер буе кемнедер эзлисең, шуның белән очрашуны көтәсең. Ниндидер көч яныңнан узган һәр кешенең йөзенә карарга мәҗбүр итә. Бер мин генә түгел, һәр очраган кеше миңа карап үтә. Кемне эзлибез, нәрсә көтәбез икән без? Кара киенгән кыз күзен генә сирпеп миңа карап алды. Нинди максат аны юлга чыгарга мәҗбүр итте икән? Йомышына барышлый ул мине очратты. Берничә адымнан ул очрашуны бөтенләй онытачак. Шулай да яңа кеше белән очрашу бер кайчан да туйдырмый безне. Шушы турыда уйлап барган арада болытлар артыннан кояш килеп чыкты. Көн ачылды. Шәһәр урамнарына җылымса һава бөркелде. Урам ташлары, агач кыймалары, куе яфраклы яшел кипарислар чиста итеп яңгыр суы белән юылган иделәр. Һавада, йорт фасадларында, хәтта юл буенда аунап яткан ташларда да сыңар тузан бөртеге дә калмаган иде. Тротуарга җәйгән асфальт астыннан агач тамырлары бүртенеп чыккан. Тамыр тирәсендәге ярыклардан яшь үләннәр иркенлеккә таба баш күтәргәннәр. Әмма Аргонофлар мифында бөтенләй икенче төрле иде Колхида. Паустовский әсәрендә дә булай түгел иде. Йөрәгем ашыгып тибә башлады. Алда тагын ниләр бар икән? Рион елгасының иске юлына салынган челтәрле күпер аяк атлавыма тавыш биреп дөпелдәп калды. Күперне чыккач, урамның ике ягына тезелеп утырган шәһәр йортлары башланды. Алда иркен мәйдан. Еракта, офык читендә ак башлы күксел таулар күренде. Кавказ тауларының учлы чал түбәләре болытларны тишеп чыкканнар иде. Якында гына бака кычкырып куйды. Ерактан җыр тавышы ишетелде.
урам шатлыгына цементтан куеп капка ясап куйганнар. Шуның янына туктап шәһәрне карарга керештем. Бака таң кычкырып куйды. Ул капка янындагы күлдәвек читендә могаеп утыра иде. Үзе нәкъ безнең авыл бакаларына охшаган. Күзләре килбәтсез булып калкып тора. Сулыш алганда тамак астындагы тиресе сулкылдый. Кояш мандарин агачында чыркылдашкан чыпчыкларны, урамда җим чүпләп йөргән тавыкларга карап торучы карт Менгрелне, хәтта канауда яшәүче баканы да шатландыра иде. Кая барасымны, нәрсә очратасымны алдан белмичә, бу турыда уйламый да атлый бирдем. Очраган һәр яңалык күңелдә серле хисләр уята. Һаваның сафлыгы, офык читендәге зәңгәр тауларның бөеклеге йөрәктә ләззәтле шатлык тудыра. Әйтерсең, бу матурлыкларны мин үз кулым белән ясап куйганмын. Әйтерсең, бүген минем хыялыма ирешкән көнем. Йөрәктә куаныч ташый. Йортлар кечерәя, ихаталар киңәя башлагач, тар тыкрыкка борылдым. Тыкрык мине яшел ширемлеккә китереп чыгарды. Ширемлек уртасында кыйммәтле келәмнәрдән ясалган чатыр тора иде. Карадан киенгән хатыннар, җиңнәренә кара тасма таккан ирләр башларын түбән игәннәр. Бер тын икеләнеп торганнан соң, мин юлымны дәвам иттем. Шушындый кояшлы көндә дөнья белән саубуллашу газаплы булгандыр чатыр эчендәге кешегә. Тыкрыктан борылып, үзәккә таба атлый башладым. Урамга кыздырган идисе аңкып чыга. Юл чатында спай киенгән чибәр ирләр үтеп-сүтеп йөрүчеләрне күзәтеп торалар. Рион аша салынган күперне чыкканда кемдер дәште. Артыма борылып карадым. Миңа таба йөгерә атлый Феликс Каминский килә иде. Җиденче бүлек. Салют, Тиль Уллиншпигель. Монда нишләп йөрисең, Феликс? Син һаман шулай бер катлы икәнсең. Күмер руда линиясе атна сайын безнең маңгайларны чәкештереп торачак. Эшләр ничек бара? Әйбәт, дидем мин. Феликсның өстендә шул ук затлы костюм иде. Инде костюмның җиң очлары ашала башлаган, кесә тирәләре шактый кыршылган. Егетнең аягындагы кыйммәтле мокасины да ремонтка бирер вакыт җитеп узган иде инде. Феликс үзе дә ничектер таушалган. Ябык яңакларын куе төк баскан, каш арасына маңгаен урталай бүлеп җирчек буразнасы яткан. Интеллигент гәүдәсе элеккеге җыйнаклыгын югалтып, бераз алга таба бөгелә төшкән. Битенә соргылт төссезлек керә башлаган. Исемә Феликсның беренче очрашканда әйткән сүзләре төште. Белсәң иде, диңгез һавасы сулап яшәүнең рәхәтлеген. Күрәсең, бу юлы диңгез һавасының файдасы тимәгән аңа. Феликс ничектер кичәнебрәк, авыр итеп елмайды. Стираем грань между умственным и физическим трудом? Табак савыт җыештыру проблемасын чишәбез. Молодец. Аудиторияда тузан йотып Евгений Онегин әсәрендәге артык кешеләр образын ятлап утырудан күңеллерәк билгеле. Минем бу турыда сөйләшәсем килми иде. Сүзне тизрәк борып җибәрергә ашыктым. Теге сары чәч һаман газаплыймысың? Анысы да азрак бар инде. Мәскәүдән киткәндә ни булды аңа? Мин никадәр тырышып карасам да төшенә алмадым. Тырышуның кирәге дә юк. Безнең арада булган хәлләрне беркем дә аңлый алмаячак. Мин аңа үзем дә төшенә алмыйм. Ара бөтенләй изелмәгәндер бит.
Күперләрне яндырып киттем. Өкінмейсің мысың? Yok, өкінмейм. Ғазапланам ғана. Аның матурлығының іші буш болып шықты. Өзінің сай ақыллы болуы белән шапырнайды ул. Мине пышақсыз суятырған ғадәтләре бар иде. Әллә гел шул турыда уйлап йөргәнгә еш акча таба иде. Бер мәртәбә шулай җитәкләшеп бакчага кереп киләбез. Мин бирелеп, аңа тойгыларымны сөйлим. Ул иелеп нәрсәдер җыя. Карасам, юлдан вак бакыр акча чүпләп азаплана. Сиздермичә генә кесәсенә салып куйса бер хәл иде. Ул валлаһи куанып кул чаба. Син күрдең бит инде аның сынын, күзләрен, чәчен. Үзенең матурлыгына ул сберкассадагы акча итеп карый иде. Феликсның иреннәре калтырый башлады. Уйламаска тырыш инде, дидем мин. Дөньяда вакыттан да шифалы дару юк. Әкренләп онытырсың әле. Соңыннан ямансу гына булып тыела башлар. Штурманнар гаҗәп матур яшиләр. Ир егет өчен моннан да матур һөнәр юк. Дөрес, пароход йөртү рыцарьлар эше. Ләкин мин эшемдә дә казага юлыктым. Хылыксыз капитанга эләктем мин. Сулыш алырга да бирми. Арттыра торгансыңдыр, Феликс. Эшеңне җиренә җиткереп, гадел итеп эшләп килсәң, тәртип бозмасаң, ул сине нишләтә ала? Син идеалист, Габдрахман. Дөньяда власть тәсиреннән исергән кешедән дә куркыныч йырткыч юк. Бу турыда сөйләшәсем дә килми. Сез кайчан якорь ташладыгыз? Бүген иртән, ә сез? Төн урталарында. Ждановтан кузгалганда айырма 17 сәгать иде. Хәзер 8 генә сәгать калган. Курбатов бик тәҗрибәле капитан шул. Ул агым, җил көчен үз файдасына куллана белә. Без бүген төн урталарында кузгалабыз. Әгәр сезнең пароходны иртәнге сменага кадәр төяп битерсәләр, Ждановка җиткәнче безне узасыз әле. Поти белән Ждановтан башка портларны бөтенләй күрмәбез микәнни? Виза ачылмаса, шушы ике порт арасында үлгәнче әрле-бирле йөрибез инде. Порт капкасыннан кергәч, Феликс сорады. Безнең лайбаны, зур карапны күреп чыгасың килмиме? Рөхсәт ителсә, баш тартмас идем. Траптан өскә күтәрелеп пароходка кирдек тә Спардекка үттек. Рәхимит, диде Феликс каютасын ачып. Минем хуҗра. Каюта нәкъ безнең пароход штурманнарыныкы шикелле иде. Ишектән керү белән сул як таш чыбылдык артына яшерелгән ятак, аңа перпендикуляр куелган кәнәфи һәм ишеккә каршы стенада иллюминатор астына куелган өстәл. Каюта пөхтә итеп җыештырылган. Шушы каюта зурлыгы кубрикта без 4 яшибез. Бер кешегә бу зуррак түгелме соң, дидем мин. Монда иркен, һава күп, машина дибердәгәне дә ишетелми. Җәннәт инде. Син, Абдрахман, диңгез шартларын белмисең икән әле. Штурман каютасы ял итә торган урын гына түгел. Портта торганда ул кабинетка әйләнә. Монда стивидерларны, портнадзор вәкилләрен кабул итәсең. Аннан соң штурман гадәттә семьялы кеше була. Хатынын рейска алганда аңа да урын кирәк. Каюта җиһазларында да бер артык нәрсә юк. Пароход буйга чайкалганда ятакта йоклыйсың, аркылыга чайкалганда кәнәфидә. Кубрикта практикантлар яшәргә тиеш. Диңгез кырыслыгына тизрәк күнексеннәр өчен шулай кысынкы, комфортсыз эшләнгән. Мин Феликсның китапларын карарга керештем. Переборкаларга беркетелгән киштәләргә сыймаган китапларны каюта хуҗасы тумбочкасына өеп куйган иде.
Мин гадәттә китапларына карап, хуҗаның нинди кеше икәнлеген аңларга тырышам. Феликсның китапларына карап, аның зәвыгын, кызыксыну диапазонын һәм бәяләү юнәлешен аңлавы кыен иде. Толстой белән Бунинга янәшә, матбугатта әле яңа гына күренә башлаган Скотт Фиджеральд, Вольфганг Кёппен һәм Михаил Булгаков шикелле әдипләрнең китаплары да бар иде монда. Каян табасың син мондый китапларны, дидем мин сәерсенеп. Мәскәүдә укыганда мин художественный театр тыкрыгына йөрдем. Хәзер анда калган дусларым җибәреп торалар. Өемнән читтә яткан китапны алып, кагаз кисәге кыстырып куйган битне ачтым. Что нас толкает в путь? Тех ненависть к отчизне, тех скука очага, еще иных в тени цирцейных ресниц, оставивших полжизни, надежда отстоять оставшиеся дни. В цирцейных садах, дабы не стать скотами, плывут, плывут, плывут в оцепенении чувств, пока ожоги льдов и солнц отвесных пламя не вытравит следов волшебницыных уст. Шушы урында китап бите еш укудан тишелә башлаган иде. Икенче шундый ук таушалган битне ачтым. Бесплодна и горька наука дальних странствий. Сегодня, как вчера, до гробовой доски все наше же лицо встречает в пространстве оазис ужаса в песчаности тоски. Бәхетсез мәхәббәттән шундый төшенкелеккә бирелде микән Феликс? Әллә бу үзе шушындый пессимист микән? Миңа бу шигырьләр ошамый иде. Мин үземнең яраткан шигырем Альбатросны эзләп таптым. Когда в морском пути тоска грызет матросов, они досужий час, желая скоротать, беспечных ловят птиц, огромных альбатросов, которые суда так любят провожать. И вот, когда царя любимого лазури на палубе кладут, он снежных два крыла, умевших так легко парить навстречу буре, застенчиво влачит, как два больших весла. Быстрейший из гонцов, как грузно он ступает, краса воздушных стран, как стал он вдруг смешон. Поэт, вот образ твой. Ты также без усилия летаешь в облаках средь молний и громов, но исполинские тебе мешают крылья внизу ходить, в толпе средь шиканья глупцов. Бу шигырьне французчадан ярты гомере патша төрмәсендә узган ялкынлы революционер большевик Якубович тәрҗемә иткән. Бәлки шунлыктан ул мине шулай дулкынландыра торгандыр. Актарына торгач, кинәт китапның авантитулында таныш экслибрис күрдем. Феликс, каян алдың син бу китапны? Аның тарихы шактый мәзәк. Нора белән Метрополь ресторанында утыра идек. Күршедәге бер егетнең түләргә акчасы җитмәде. Мин аңа әҗәткә акча бирдем. Аның кызы миңа шушы китапны бүләк итте. Кстати, ул кызны мин соңыннан университетта очраттым. Ялгышмасам, ул сезнең курста укый иде булса кирәк. Валерийның китабы иде бу. Бадлер җыентыгын мин аның туган көнендә биргән идем. Кинәт кәеф кырылып китте. Әйтерсең, мин гафу итмәслек оят эш эшләдем. Тойгыларымны яшерер өчен тизрәк саубулаша башладым. Кичке аш вакыты якынлаша. Мине көтә торганнардыр инде. Мин сине озатып куям әле, диде Феликс урыныннан торып. Сезнең өлкән штурманыгызны да күрәсем килә иде. Без бит училищеда аның белән бергә укыдык. Үзем яши торган кубрикны да, ашхана буфетын да Феликска күрсәтәсем килми иде. Мин аны кают-компанияга алып кердем. Безне Анастасия Аристарховна каршы алды. Нишләп булай иртә кайттың, Абдрахман? Малайлар шәһәрдә йөриләр, эш юк. Теләсәң, мин синең матросларыңны ашата алам.
Алай булгач, әйдә шәһәргә чыгып керәбез, диде Феликс. Нигәдер пароходка кайтасым килми. Без икәүләп кичке Потины карарга киттек. Сигезенче бүлек. Кояш ерактагы таулар артына кереп бара. Үзәнлекләрдә серле шәүләләр кыймылдый. Салкынайтып җибәргәч, һава дымланып китте. Беркемгә дә тибәмичә генә Феликс зарланып алды. Төн куйырган саен ялгызлык хисе көчәя бара. Рион тыныч кына агып яткан нефть елгасын хәтерләтә иде. Су өсте майлаган шикелле ялтырый. Күперне чыкканда шымлы дөпелдәү тавышлары ишетелеп калды. Менә шушы духанга кереп тамак ялгап чыгасы иде. Феликс күпер янындагы шәйхәнәгә күрсәтте. Получка алган юк бит әле. Ашыйсым да килми дидем мин. Ваклашмый әле. Строманка ашханәсендә минем акчам юклыгын күргәч син сатулашып тормаган идең бит. Әйдә, керәбез. Феликс борылып шәйхәнәгә таба атлады. Бина эчендә һава эссе, тынчу иде. Шәйхәнә тулы ирләр. Аралыкка куелган өстәл янында буш урын табып, шул кысынкылыкка урнаштык. Иң түрдәге өстәл тирәсендә көр кыяфәтле 4 кавказлы утыра. Билләр нечкә, күңел күтәренке, күзләр матур. Алсуланып киткән кара кучкыл битләрдән шатлык балкый. Утыра беләләр, диде Феликс түрдәге өстәлгә күрсәтеп. Кыланулары шундый табигый, күңелләре күтәренке. Чын-чыннан моратларына ирешкән кешеләр шикелле күренәләр. Без гомер буе нәрсәдер эзлибез, чыкынабыз, үзебез нәрсә эзләгәнебезне белмибез. Безгә янәшә өстәлдә урта яшьләрдәге таза юан бер кеше эре сөякле яшь блондинканы сыйлый иде. Әнә теге кыз Элеонорага әзрәк ошамаганмы? Дидем дә шунда ук бу сорауны бирүемә үкенә башладым. Феликсның ярасына тоз сибү иде бу. Эх, кузгатмаска кирәк иде миңа бу сүзне. Феликс бер тын миңа карап торды да тирән итеп сулыш алып куйды. Официант безнең янга килергә ашыкмый иде. Ул башка өстәлләр тирәсеннән әллә ничә кат әйләнеп чыкты. Без ишарә ясап чакырып та карадык. Юк, ул безне күрми иде. Ниһаять яныбыздан үтеп барганда Феликс нәзакәтле итеп кенә аның терсәгеннән тотты. Безнең ашыйсыбыз килә, генасвале, диде ул. Официант туктап баш иде дә ягымлы итеп елмайды. Без монда тамак ялгап алыр өчен генә кирдек, диде Феликс. Менә шушы кагаз бәрабәренә берәр нәрсә әмәләп китер әле. Соңыннан, диде официант, минем иптәшем сузган акчаны читкә этәреп. Кесә такыр чакта мин алдан түләүне артык күрәм. Әмма ләгъзәле рәхим итеп. Официант акчаны тиз генә кесәсенә салып куйды да буфет артына кереп бер тын югалып торды. Башта аның елмаюы күренде, аннан соң өстәлгә 2 өлеш лобия, бер бөтен лаваш һәм турамыйча тузланган шәмхәт өстәге кәбестә килеп утырды. Официант тагын буфетка кереп чыкты да өстәлгә бер шешә китереп куйды. Бу нәрсәгә син ничек карыйсың? Диде Феликс шешәгә күрсәтеп. Мин сиңа компаньон түгел. Тамчысы да ярамый. Капитан иснәнеп кенә тора. Сизеп алса, пароходчылыкка кадәр җиткерәчәк. Ә минем авиациядә чакта ук әйткән нәзерем бар. Миңа да кирәкми.
Ішімлік сұрамаған едік біз. Алығыз кире, дейді Феликс официантны шақырып. Официантның кайфы бұзылды. Вах, дейді ол. Өз ақшамны істеп вино кетірем, алар баш тарталар. Егітлер түгілмінейсіз? Бах. Сізнің ақшада кірген болғаш, бүтінлей керек ми. Алып кетігіз, дедім мен. Алмайым, бұ менім сыйым. Қонақ етем мен сізні. Официант кетіп те барды. Господи, деді Феликс ғажиз болып. Қазір аны бір нешекте көндіріп болмайшақ. Алдан төлемеске керек еді. Ол бізні шушы шишеге мұқтаж деп ойлағандыр. Сен грузин қонақшылығын білмейсің екен әлі. Қазір ол бізні қысты башлайшақ. Әне, стаканнар алып келе, деді Феликс біздің үстелге яқынлашып келген официантқа көрсетіп. Қонақшыл официант стаканнарны алды бізға қойғаш, шишеге өрілді. Я, ашма, деді Феликс аңашарға ерік бермеше. Әйттік бейт, рахмет, керек ме деп. Бұ шишені әне тігі кішілерге бөлек етерге ойладық біз, дедім мен түр үстел янында отырушыларға көрсетіп. Алар шундай матур, ғажап көркем етіп отыра білелер. Илтігіз шуларға. Yok, Геннадий, алар бай кішілер, дейді официант. Біз шын көңілден иқтирам білен деп үстеді Феликс менім тілекні аңнап. Алай шын көңілден иқтирам езінен болғаш, илтерге яры енді. Официант шишені тұтып, түр үстелге таба йортып кетті. Шәрәп алар янына барып жету білен, ирлер тынып қалдылар да, ғыж келіп официанттан нәрседір сұрарға кіріштілер. Официант біздің яққа түртіп көрсетіп, нәрседір аңлатты. Екінші мезгілде біздің үстелімізде 2 шише кинзмараволи отырайды енді. Бұлай етек, дейді мен Феликсқа шойарып. Бұ 2 шишені әне тек үстелге ұзатыр да, алардан 4 шишеге әйленіп кері қайтқаш, алып шығып сатық. Күлкі түгіл бұ. Қазір алар бізні күзетіп отырашақлар. Ішмәсәк, хатірлері қалыр. Дуамаллық ішлердің сен Ғабдырахман. Ол кішілер білән мінәсәбәтке кірмәскейді. Феликс yüzі білән түрдегі үстәл яғына қарап отырайды. Андағы ирлер менің иптәшіме ишәрә ясадылар болса керек. Ол аларға баш еп елмайды. Көз бояу үшін болса да ашарға туры келейінді. Шушы шын ахақ тісіндегі виноға, деңгіз хафасының софлығы, құяш нұрларының рәхимлі жылысы, хәтті тау қабырғасынан егіріп ұзған таң желінің софлығы да сіңіп қалған еді. Кішінің ішіне кіріп, оны есірткеш, шушы сыйфатларының бірсі де қалмайышақ. Бұ неліктен бұлай екен? Мәскәуден кетуіңе өкінмейсің ме деп сұрады Феликс менен. Өкінмәске тырышам. Тұрмыш қызық мұнда. Башта деңгізшілер тупас көрінділер, ләкин моряклар ішкірсіз халық шекілі. Шылманда әйбет кішілер бар анда. Курбатов теге жилкәнлі флот шырындағы капитаннарны хатірлеті. Тыштан ол бик дұрфа шекілі, әузі шындай кішіліклі, хаким деңгізші. Бригаста ғажап намуслы кіші. Училищеда шақта біз аны рыцарь печального образа деп ертейдік. Қазір ішлегендір. Юғары көтәрілі башлағаш, қой бір кішілерінің ғадәтлері өзгері бит. Әлді әйбәт көріне, дедім мен. Кадрлар бөлігі шығарған приказыны бұзып, невальны етіп белгілеуіне хәтірім бик қалған еді. Қазір мен мұңа түшіне башладым. Мен көмір руда линиясы да әләгірмін деп ойламаған едім. Мұнда яшта сыналмаған үйреншіклеріні, я болмаса ғайбі шыққан деңгізшілеріні гіне жіберелер. Университетқа кеткенше мен нашар ішлемедім. Тәжірибем де жетерлік едейінді. Менің білен бірге училище бітірушілерінің көбісі үлкен штурман болып ішлей қазір. Білмейм, не сәбәп тауып мені шушы линияға белгілегеннердір. Бәлкі университеттен соң біраз тәжірибе топласын деп мұнда жібергеннердір.
Башта мин дә шулай уйлаган идем. Хәзер бу версиягә ышанасым килми. Син әле монда эшләүнең еракка йөзүдәгедән ничаклы авыр икәнлеген белмисең. Озын рейста күп дигәндә аена 2 аврал, ә монда көн сайын акча да икеләтә әзрәк төшә. Кайгырма, мәңге монда эшләмәссең әле. Вакыты җиткәч күчерерләр. Башка линиягә күчү өчен әйбәт характеристика кирәк. Ә миңа соңгы вакытта капитан каныга башлады. Башта ул миңа әйбәт карый шикелле иде. Ул белемсез кеше. 6 айлык курс бетереп кенә диплом алган. Тәҗрибәсе бар, бу яктан сүз әйтеп булмый, әмма кояшка карап, компас күрсәтүен дә хисаплап чыгара алмый. Бер мәртәбә кают-компаниядә утырганда Лоренс системасы турында сүз чыкты да, бу турыда сез ничек уйлыйсыз дип сорадым. Ул белми икән бу системаны. Икенче мәртәбә өлкән механик белән шагыйрь блок турында сөйләшеп утыра идек. Капитан сорады: "Сез Грот мачта угының блогы турында киңәшәсезме? Аны күптән майлыйсы бар. Тәмам тутыгып биткән ди." Мин моны анекдот итеп сөйләгән идем. Кемдер капитанның үзенә җиткергән. Шуннан соң ул миңа каныга башлады. Эшемнән гаеп эзли, белмим, ничек бетәр. Аның холыксыз кеше икәнлеген белгәч, үзеңне саграк тотарга кирәк иде. Шулай кирәк булгандыр да, хәзер соң инде. Феликс борчыла иде. Ул искәрмәстән стакандагы виноны эчеп куйды. Шахтинскийдан китү өчен характеристика кирәк булачак. Капитан бик начарны бирер шикелле. Алай төшенкелеккә бирелергә ярамый. Башка пароходка күчеп, анда үзеңне күрсәтә алсаң, әйбәт характеристика бирерләр, һәркемнең киләчәге үз кулында. Феликс зәһәр итеп елмайды да шәнечкесе белән тузлы кәбестә эләктереп алды. Син оптимист икәнсең, Габдрахман. Капитан мине Шахтинскийдан җибәрмәячәк. Аның зулымына да түзеп булыр, шунысы авыр. Дусларымнан яздым мин. Элек якын иткән кешеләрем, моның белән дуслашсам капитанга ошамас дип, читкә тайпылдылар. Хәзер мин ялгыз, вакуумда яшәгән шикелле. Барыбер төшенкелеккә бирелергә урын юк, дидем мин. Соң пароходта парт-оешма юкмыни? Җәмәгатьчелек кая карыйсың? Бездә партгруппа гына. Партгруппорг юаш кына бер матрос. Ул капитанның күз карашыннан калтыранып тора. Миңа кадәр дә пароходтан аның белән скандаллашып киткән кешеләр күп булган. Экипажда аның берничә шымчысы бар. Шулар синең һәр адымыңның аңа җиткереп тора. Ул үзе гаепле кешеләрне бик ярата. Күпләрне гаебең бар. Әгәр каршы әйтсәң, кадрлар бүлегенә җиткерәм дип куркыта. Феликс стаканнарга шәраб агызды. Ул исерә башлаган иде инде. Мин аның кулыннан тоттым. Җитте, Феликс. Төн урталарында кузгалабыз дидең. Синең авралга чыгасың бар. Минем утлар сүнгән хәзер. Феликс ямсыз итеп елмайды. Алкоголь парлары гына йөрәгемне җылыта ала. Менә син киләчәккә оптимистларча карыйсың. Киләчәк бәхет, шатлык китерер дип өметләнәсең. Чөнки синең киләчәгең өметле, перспективалы. Ә минем утлар сүнгән. Аңлыйсыңмы? Пароходның кайчан утлары сүнгәнен. Әйдә, минем киләчәкнең кырыгын уздырабыз. Җитте, Феликс. Әйдә, пароходка кайтабыз. Дөньяда иң зур бәла күпне белү. Белем хакыйкатькә алып бара, ә хакыйкат агул. Хакыйкат явызлык дигән Гегель. Бу дөньяда мал, зур урын турында кайгыртып яшәүчеләр генә бәхетле була алалар. Фәлсәфәне айнагач сатарсың, дидем мин. Үзең катлауландырмасаң, тормыш та катлаулы түгел ул. Юк, катлаулы. Феликс тәмәке кабызды.
Элек укуны сүгәйдең, хәзер ишеңне төтәсең. Исеңдәме? Диңгездә йөзүне җәннәттән дә матур итеп сүрәтләвең. Исемдә. Үткән заманның һәр хатирәсе исемдә. Мин үткән көннәр куанышы белән яшим. Чөнки минем киләчәгем юк, диде Феликс ачынып. Әйдә һавага чыгыйк, дидем мин. Шама белергә кирәк. Шушы килеш авралга чыксаң, капитанның нинди дә башыңнан сыйпамас. Син моралист икәнсең. Бүген минем дөньядагы бар нәрсәне дә онтасым килә. Иң башта дөньяда бер кансыз капитан барлыгын онытасым килә. Син беләсеңме аның ничек итеп штурманнарны чакырган? Ул беркемнең дә исемен белми. Үзеннән түбән должностьта эшләүчеләрнең исемнәрен белү кирәк тә түгел дип уйлый ул. Сине күрү белән кесәсеннән сыбызгысын чыгара да, ачы итеп сызгыртып җибәрә. Борылып карадың исә, имән бармагы белән янына килергә ишарә ясый. Сыбызгы тавышына борылып карамаска өйрәндем. Хәзер ул мине вахтенный аша чакырта. Без ишек алдына чыктык. Күктә эре-эре йолдызлар җемелдәшә. Тау ягыннан салкынча саф һава агылып килә. Тын алганда сизелеп тәнгә рәхәтлек тарала иде. Әйдә, портка кайтабыз, дидем мин Феликска. Авралга кадәр син ял итеп ал. Әйдә киттек. Як китмәдек. Духанга кирип, Кинзмараули җибәргән кешеләргә рәхмәт әйтеп чыгарга кирәк. Тәрбиясез кеше генә дуслары белән саубуллашмый китә. Без култыклашып чәйханәгә кердек. Безгә шәраб китерткән ирләр моңлы озын көйне әкрен генә сузып утыралар иде. Буфетче күкрәге белән стойкага ятып уйга чумган. Башларын кухня тәрәзәсеннән тыгып, аш пешерүчеләр җыр тыңлыйлар. Чәйханәдәге кешеләрнең барысы да тынып калган. Бары тик сары чәчле кыз гына күршесенә көлеп нәрсәдер сөйли. Җыр таң җиле шикелле чиста һәм нәфис иде. Моңлы көй йөрәккә кадалып калган авыр сүзләрне, кайгы хәсрәт юшкыннарын юып, күңелдә газиз рәхәтлек уята. Матди кирәклекләрне, тормышны чорнап торучы башка ихтыяҗларны юкка чыгара. Күңелдә ниндидер шәфкатьлелек, кешелекле буласы килү хисләрен яңарта. Урамга чыккач, Феликс чәйханә янында үскән чинар агачына аркасын терәп, бер тын уйланып торды да, йокыдан уянган шикелле сәер итеп як-ягына каранып алды. Мин бит соңга калам. Әйдә, йөгердек. Причал янына җиткәндә, Феликсның пароходы төялеп беткән иде инде. Судноның 7 метр биеклеген йөк авырлыгы суга батырган. Пароход тәбәнәкләнеп калган. Трап янында көтеп торучы диңгезче безгә каршы килә башлады. Яныбызга килеп җиткәч, ул пышылдап кына Феликска әйтте: "Сине калдырып китү өчен капитан буксирны да көтеп тормаска булды. Әйдә, тизрәк атла." Аврал уйнаган тавыш ишетелде. "Отдать кормовые!" Авып китмәс өчен ике куллап фальшбортның планширына ябышып бакка таба Феликс бара. Аны күргәч, тез буыннарым йомшарып китте. Менә хәзер аны капитан күреп алачак. Чәйханәдә утырганда нигә тыймадым мин аны? Феликска ул бу була калса, гынаһы миндә. Мин гаепле аның исереп кайтуына. Бәйеннән ышкынган пароход әкрен генә акваторияга чыкты да, берничә реверстан соң диңгезгә таба борылды. Пароходның утлары караңгылыкка кереп югалганчы, урынымнан кузгалмыйча карап тордым. Кайвакыт Феликс шундый акыллы, омтылып яшәүче булып күренә. Бу юлы ничектер элеккеге Каминскийга ошамаган иде ул. Бу очрашудан күңелдә авыр тойгы калды.
9-нчы бүлек. Экипаж жиылғанчы, сағат 12-де вахтаға басушы матросларны һәм кочегарларны ашатып шығарға керек еді. Шулпаны үстәлгә китереп қойдым да, суынмас үшін сүлгі қопладым. Компотны кружкаларға бөліп қоясы да, малайлар утырғаш бұтқа китересі генә қалды. Һәр ішнең үз рәте бар. Рәтенә төшенеп, жайын тауып эшли башлагач кына эштән ләззәт тауып була. Соңгы вакытта аш бирүдә, җыештыруда авыр күренми башлады. Тиз үзләштердең син һөнәреңне, диде Кок, компот алырга камбузга кергәч. Аш пешерү дневальныйлыктан 100 мәртәбә авыррак әлбәттә. Иртәнге 5-тән кичке 8-гә кадәр төтөнгә тончыгып иссек камбузда торасың. Шай калганда минут сайын кайнар аш түгелеп пешүң бар. Син пешергән ашны берәүләр мактап ашаса, икенчеләре тәмсез дип тавыш куптарга гына тора. Күрерсең әле, кайберсе кәефе кырылды исә, эшен бушату өчен ашка бәйләнә башлый. Кешегә бәйләнү өчен батырлык кирәк, ә ашның теле юк. Кайтарып әйтә, сдача бирә алмый. Дөрес, синең эшең минекеннән авыр. Эшеңне зарланмыйча, ирләрчә башкарып торасың син, дидем мин, Кокның күңелен күреп, һәм өстәдем, сер бирмәскә кирәк безгә. Экипажга кирәкле эш башкарабыз без. Кок белән уртак тел табу, бер-беребезне ихтирамлау эшне җылытып, рухландырып тора иде. Күтәренке кәеф белән ашханәгә таба атладым. Мин кергәндә, кочегар Сукач шүмеш белән ашны айкап утыра иде. Мине күргәч, шүмешен былгап кычкырды: "Гарсон, сөягең кая?" Мин алдан кисәтеп куйдым, сөяксез ашны ашамыйм дидем. Сөякләрне боцман чиратлап беләшергә кушты, дидем мин. Төкерәм мин синең боцманыңа, начальник. Андый начальникларны түзеп куйсаң, Мәскәү юлы тулачак. Давай сөяк китер. 45-нче размерлы ботинкадан төшкән майлы эзләр кызыл почма аша үтеп ашханәгә кергәннәр дә Сукач утырган өстәл янда тукталып калганнар иде. Әле яңа кырып юган өстәлдә терсәк эзләре сурәтләнеп тора. Урындык артында Сукачның аркасыннан йыккан пычракны да күргәч, шигә тамырларым сулкылдап тибә башлады. Беренче мизгелдә йодрыкны марлап шушы вахшигә бара башлаган идем, янына барып җиткәч бераз тыела төштем. Сукачның алдыннан шулпаны тартып алдым да буфетка кертеп куйдым. Мин сине күп мәртәбә кисәттем. Өстеңне алыштырып килмәсәң, бер балчык ризык юк сиңа. Ашханәгә Сукач белән вахтага торучы кочегар Емельянов килеп керде. Емелья, күрдеңме? Гарсон безгә фрак киеп, галстук тагып килергә куша. Әйттем бит, ул монда килгәнче ресторанда калым җыеп йөргән дип. Емельянов та пычрак эш киеменнән иде. Өстеңне алыштырып килмәсәң, сине дә ашатмыйм, дидем мин Емельяновка. Педагог. Икенче Макаренко, диде Сукач урыннан торып. Бу чудакны безне культурага өйрәтергә җибәргәннәр. Хәзер мин аңа педагогика күрсәтәм. Кочегар миңа таба якынлаша башлады. Чыгар ашны, шестерка, ну! Пычрак киемеңне салып, өстеңне алыштырып килмичә, бер нәрсә дә юк сиңа. Мин Сукачның юлына аркылы төштем. Кит юлымнан. Аны туктатырга көчем җитмәде, күкрәге белән этәреп ул мине буфет янына алып килде дә, гәүдәмне ишек яңагына кысарга тотынды. "Но, пычрак киемеңне салмыйча ашатмыйм", дидем мин кабатлап. Башкалар кулларын юып, чиста киемнән керәләр. "Боря, пычранма шуның белән.
Ул өлкән штурманга ярарга тырыша. Без аңа җаен табып күрсәтербез әле. Шуннан синең кем икәнлегеңне аңлый башлар ул, диде Емельянов хатыннарныкына охшашлы нечкә тавышы белән. Үкенерсең, чехоточный, Сукач кинәт сулга тайпылды. Күлмәгем аның өстендәге комбинезон сәдәфенә эләгеп йыртылып чыкты. Киттек, Боря, диде Емельянов. Тагынсын безнең порцияләр белән. Күрмисеңмени, ашка кипкән, спирахета. Безнең белән телгә кергән кешенең мантыганы юк әле. Үкенерсең, носсың булыр. Чыгып китәр алдыннан Сукач палубага төкерде. Шушы төкерек аның кабахат сүзләреннән, ишеккә кысып күлмәгемне йыртуыннан да мәсхәрәлерәк тоелды. Әллә капитанга әйтим микән дип уйлап алдым мин. Палубага төкергән кеше капитанның мәңгелек дошманына әйләнә дип кисәтеп куйганнар иде. 12-дән вахтага чыгучыларның башкалары да килергә тиешләр иде. Буфетка кереп, күлмәк өстеннән ак куртка киеп чыктым. Ашханәгә машинист Шмаков кергәндә, әзрәк тынычланып өлгергән идем инде. Миша Шмаков белән без берничә мәртәбә очрашып сөйләшкән идек. Ул армиядә авиамоторист булып хезмәт иткән. Сөйләшә башлау белән без уртак тел, уртак фикерләр таптык. Нишләттең син Сукачны? Аның сүгенүеннән пароход дерелди. Әллә аның койрык астына скипидар сөрттеңме? Киткелдәп көлеп алгач, Миша җитдиләнеп китте. Җанҗалчы ул, аның белән мөнәсәбәткә кермәскә тырыш. Ашханәгә Дери Медведь белән Белаштан килеп керде. Миша, син ничек уйлыйсың? Акчалы кеше бәхетлеме? Акчасызмы? Диде Дери Медведь. Бу бәхәс инде икенче тәүлек бара иде. Кичләрен күбрикта йокларга яткач, төннәр буе сүз көрәштереп, алар минем теңкәмә тиеп беттеләр. Чортмы белгән? Бәхет акчага бәйле түгелдер ул. Шмаков тәлинкәсенә шулпа бүләргә кереште. Безнең заманда әле акчасыз бәхетле була алмый, диде Дери Медведь. Җитәрлек акчам булса, мин җиңел машина алып җибәрер идем. Мине утыртырсыңмы соң, диде Белаштан. Нишләп мин синең шикелле шантрапаны утыртып йөрим ди? Әкият сөйли безнең Дери Медведь, диде Белаштан ашаудан туктап. Нәк акчасын кая куярга белмәүчеләр бәхетсез була бу дөньяда. Андыйлар кыйммәтле киемнәр алып карыйлар, фатирларына әллә нинди заграничный гарнитурлар ташыйлар. Гарнитур алганнан соң да акчасы калган кеше бәхетсез. Әйбер кыйммәтләнер, реформа чыгар дип көн-төн газап чигә ул. Бер караганда сезнең икегез дә дөрес фикердә кебек тоеласыз, диде Шмаков. Шулай да сезнең туктаусыз бәхәсләшеп торуыгызга ачуым килә. Туеп биттем инде бу сүз куертуыгыздан. Сез бит дөреслек өчен бәхәсләшмисез. Бер-берегезне төп башына утырту өчен генә тырышасыз. Бәхәсченең берсе ишәк, икенчесе оятсыз, диде ишектән кереп килүче боцман. Ишәк тинтәк, шунлыктан ул үзенекеннән башканы аңлый алмый. Оятсызга башка кешене уңайсыз хәлдә калдыру берни түгел. Менә шундый кешеләр генә бәхәсләшергә яраталар. Вахтага хәзерләнүчеләр ашап туйганда, ашханәгә партгруппорг өлкән механик Черногорский килеп керде. Рахманкулов, сез нигә кычыгарларны негрлар тукымы дип мәсхәрәлисез? Диде ул ачуланып. Алай ярамый. Кара эш башкаручы да почетка лаек безнең илебездә. Сукач әләкләгәндер сезгә, Александр Владимирович, дидем мин өлкән механика. Мин аларның Емельянов белән икесен ашханәгә пычрак киемнән кергән өчен ашатмадым. Әнә палубада аларның эзләре калды. Оятсызлык өстенә алар ялганчы да икән. Мин негрлар тукымы дип әйтмәдем аларга.
Üsтләрен алыштырып керсәләр дә берни дә булмый бит. Эш киеменнән керүчеләрне өлкән штурман ашатмаска кушты. Кадрлар бүлегендә миңа синең турында перспективалы егет, әгәр эшендә авторитет яулый алса, комсомол секретаре итеп сайларга ярарлык дип әйткәннәр иде. Ә сез эшкә ирәнеп җиткәнче кычыгарларны кимсетә башлагансыз. Ярамый алай, Рахманкулов. Искелектән калган хурафат бу. Мин тамагыма тыгылган кайнар төерне көч хәл белән йотып, ышанмасагыз, сукачның эзләренә карагыз. Палубаны мин иртәнге чәйдән соң гына юган идем. Мин бит аларның ялчысы түгел, көненә 3 мәртәбә артларыннан җыштырып йөрегә. Экипаж обедка кергәндә мин өстәлләргә аш куерга өлгермәгән идем әле. 10-нчы бүлек. Көннәр һаман үтә тора. Кичәгене бүген каплап китә. Бүгенге көн иртәгә артыннан кирип югала. Гомер әкренләп үтә. Пароходта эшли башлаганнан бирле кошлар сайраганын, әтәч кычкырганын ишеткәнем юк. Монда бала-чага тавышы да яңгырамый. Көн-төне машина дөберди. Пар пышкыра, су шаулый. Мәскәүдә яшәгәндә асфальт, таш диварлар кырыслыгы теңкәгә тигән чакларда дуслар белән шәһәр читендәге урманнарга чыгып йөреп кайта идек. Табигатьтән читкәрәк китсәң, тойгылар кыргаксый башлый. Шәһәргә торучылар җәй көннәрдән дачада уздыру турында хыялланып яшиләр. Пароходта ни өчендер күңел шәһәргә тарта. Хәзер Кубрикта тынычлык урнашты. Капитан трансляцияны сәгать төнге 12-дә туктатырга буйрык бирде. Пожар чыгудан куркып, электрик 500 ваттлы лампочканы борып алды. Деремедведь белән Белаштанны тәүлегенә 2 мәртәбә 12-дән 4-кә кадәр сузыла торган 2-нче штурман вахтасына күчерделәр. Хәзер аларның бәхәсләре 4-тән соң башлана. Аларның үзара сүз көрәштерүләре Ставбуненконың гына ачуын китерә. Бер-берсен күрмичә ярты минутта яши алмаучы бу 2 матрос һәр нәрсәнең контрастлы якларын, һәр фикеренең капма каршылыгын табалар иде. Аларның бәхәсләрен тыңлап торганда, галәмнең диалектика законнарына буйсынганлыгын ачыграк аңлый башлыйсың. Күлмәкнең йыртылган җиренә ямаулык сала башлаган идем, аның терсәкләре дә тишек икәнлеге күренде. Җиңне кисеп ташларга туры килде. Җиң кыскаргач, күлмәк ничектер ütек булып калды. Җир йөзендә бер әйбер дә мәңгелек түгел дигән шагыйрь Батюшков Парижда Россия империясының илчесе булып торганда. Бу сүзләрне шагыйрь минем күлмәгем шикелле газиз нәрсәсенә карата әйткәндер бәлки. Яман су булып китте. Күлмәк мине 3 ел җил яңгырдан саклап йөртте. Җылы, йомшак, тәнгә рәхәтлек биреп тора торган кием иде. Рәнҗемә дустым, дидем мин төргәкне иллюминатор аша диңгезгә ташлагач. Матур, җылы булдым. Сине киеп Валерия белән йөрдем. Сынауларга сине киеп бардым. 3 ел гомеремне алып китәсең. Ямаулы күлмәк кию модадан чыкмаган булса, мин сине гомерем буе кияр идем. Сине тукыр өчен кемдер мамык үстергән. Кемдер шул мамыктан җеперлегән, кемдер тукыма әзерләгән. Дөньяда минем өчен мамык үстереп, җеп эрләп, ситсы тукып, күлмәк тегеп торучы нинди яхшы кешеләр бар. Бәхил бул, рәнҗемә, дидем мин тагын бер кат. Ни өчендер шушы мизгелдә күз алдыма Валерия килеп басты. Кычкырып көләр иде ул минем күлмәктән бәхиллек сораганымны белсә. Тирәндә саф диңгез суында тыныч кына ят инде дидем мин күлмәккә.
Үстіңнән қаңғылдашып ақшарлақлар ұшып, яныңнан шаян дельфиннар езіп ұзар. Училищені тәмамлап, штурманлыққа ирише алсам, яныңнан узганда гудок биреп китергә тырышырмын. Гаделлек онытылмаска тиеш. Син 3 ел гадел рәвештә тәнемә җылылык биреп тордың. Иртәгә боцманнан эш киеме сорап алырга туры килер, дип уйладым мин юрган астына кереп яткач, һәм исемә тагын Валерий килеп төште. Ул көн сайын диярлек күлмәк алыштырып тора иде. Дуслары да еш алышына иде аның. Уйламаска тырышырга кирәк ул кыз турында. Шылманда эшләүче әйбәт кешеләр турында уйларга кирәк. Машинист Шмаков, Шахсуар Зада, матрос Барсуков, өлкән штурман Бригас, Настя апаны ешрак искә алып торырга кирәк. Шушы кешеләр искә төшкәч, ничектер җаныма рәхәт булып китә. Миңа шөһрәт тә, дан да, байлык та кирәкми бит. Бары тик янымда әйбәт кешеләр булуы, шуларның әйбәтлегеннән туган куаныч кына кирәк. Аннан соң җан тынычлыгы кирәк миңа. Әллә сукач белән ызгышмаскамы? Үз коллективыңдагы кеше белән дошманлашу начар бит. Хәзер инде сынмаска, аның кимсетергә тырышуына каршы көрәшергә кирәк. Коллектив тынычлык ярата. 2 кеше ызгыша башласа, авырлык коллективка тия. Мин моны беләм. Экипаж тыныч яшәсен өчен мин нинди михнәткә дә риза. Ләкин үлгәндә дә мәсхәрәгә юл куя алмаячакмын. Ызгышу вакытлы хәл. Әдәм балалары арасындагы даими мөнәсәбәт тынычлык. Шуңа карамастан, сукач ишеләргә баш бирү, аларга буйсыну ярамый. Коридорда аяк тавышлары ишетелде. Ишек ачылып китте. Медведь белән Белаштан вахтанан алышынып кубрикка керделәр. Алар хәзер Далай Лама белән Панчен Ламаның кайсы өстенрәк икән дигән катлаулы мәсьәләне шишергә тырышалар иде. Шушы көннәрдә генә газета битләрендә Далай Ламаның Тибеттан китеп югалуы, чит ил журналистларының хәбәрләренә караганда, аны кытайлар урлауы турында мәкалә күзгә чалынып киткән иде. Медведь ятуга ук гырылдый башлады. Белаштан узган рейста Жданов портында сатып алган транзисторлы радиоалгычны кабызып җибәрде. Инде Ставбуненко йокысыннан уянып, башын мендәр астына тыгып ятты. Ә мин һаман йокыга китә алмый газапланам. Белаштанның радиоалгычыннан джаз музыкасы ишетелеп тора. Джазга кушылып кемдер җырлый. Дөресен әйткәндә, бу җыр да түгел инде. Үксеп елаганга, ялварганга, каһәрле сүзләр белән кемнедер каргаганга охшый бу җыр. Кайвакыт шашынып көлеп җибәргән тавышлар да ишетелеп куя. Аппаратның хуҗасы рәхәтләнеп йоклый. Медведь та изрәп төш күрә. Бу 2 матрос белән вахтада торучы штурман Шибәр Лахмачев та үзенең иркен каютысында рәхәтләнеп ял итә. Машина бүлеге вахтасыннан алышынган 2нче механик Русаков, аның белән торучы машинист Миша Шмаков, кычыгар Сукач һәм кычыгар Емельянов та рәхәтләнеп ял итәләр. Ә минем нигәдер эчем пыша. Пароход синең эш пышуың белән исәпләшеп тормый. Ул капитан сызган маршрут буенча туктаусыз алга бара. Рубкада әле күптән түгел вахтага чыккан өлкән штурман Латыш Бригас пароходның дөрес, имен юлдан баруын күзәтеп тора. Ул минут сайын пароход астындагы суның тирәнлеген, аның ярлардан, сайлыктан, су асты кыяларыннан күпме ераклыкта булуын тикшерә. Хәтәр хәл булачагын сизеп алу белән шундук чара күрергә әзер ул. Матрос Барсуков белән өлкән матрос Гаевой штурвалда торалар. Аларның берсе рульда, икенчесе пароходның барасы юлын күзәтә. 3нче механик Горбенко машинаның эш режимын тикшереп көйләп тора.
Аның янындагы машинист механикка ярдәм итә. Ике кычыгар янып пешеп пар казанының топкаларына күмер ыргыталар. Вахтада торучылар 8 тулганчы эшләячәкләр. Сәгать 8дә алышынып, душка кереп, юынып чыккач, ашханәгә чәй эчәргә керәчәкләр. Экипаждагы 46 кешенең 35-ен мин ашатып торам. 11-е Анастасия Аристарховна җилкәсендә. Иртәнге чәйдән соң боцман Гасыйм Мәмәт углы Шәхсвар зада җитәкчелегендәге эш бригадасы тутык чистартырга, буярга, такелаж төзәтергә керешә. Өлкән машинист Мкртчан, токарь Винокур, электрик Ражнов көне буе машинаны ремонтлыйлар. Станокта кырып нәрсәдер ясыйлар, механизмнарны ягартып торалар. Доктор Левицкий көне буе чисталык тикшереп безнең җаныбызны ала. Тозлы җилгә какланып беткән диңгезче халкына бернинди шир юкмый. Шунлыктан күпләр докторны әрәм тамакка санарга тырышалар. Левицкийның иртәдән кичкә кадәр утырып 5 минут ял итәргә вакыты юк. Һәр коллектив вазифасы җиңел булган кешегә күп итеп җәмәгать эше ия. Стена газетасы чыгарудан экипаж әгъзаларының чәчләрен алуга кадәр бар мәшәкать доктор өстендә. Өлкән механик Черногорский имчәк баласы булган ана шикелле йоклаганда да машинаның эшләвен тыңлап ята. Әйләнеш тизлеге үзгәрү башлану белән ул атылып вахтадагы механик янына төшә. Капитан, единоначальник. Аңа ничә миллион сум торган пароход, 500 меңлек йөк тапшырылган. Өстәвенә 46 диңгезченең язмышы өчендә ул җавап бирә. Андый җаваплылыкны күтәреп йөрү өчен ихтыярың корыч, нервларың тимер чыбык булырга тиештер. Кешеләр язмышы өчен җавап бирүчегә бу сыйфатлар гына да җитми торгандыр әле. Язмыш белән идарә итүчеләрдә чын кеше йөрәге һәм хакимнәр мие булырга тиеш. Радиостанция начальнигы Милованов вазифасын аңлап бетерә алмыйм мин. Ул көне-төне капитан каютасына радиограмма ташый. Ждановта төягән күмерне бушату белән Запорожстальга тиешле 3250 тонна руданы төяп туры Ждановка ТЧК. План буенча тонна миль 13.51.200 ЗПТ. Юлда бару вакыты 38 сәгать 45 минут ЗПТ. Портта тору вакыты 21 сәгать 15 минут ЗПТ. Хәзерләнү ЗПТ. Маневрлар 2 сәгать 20 минут ТЧК. Узган рейсның планы 112,3%. Диспетчер Черепанов. Мандый радиограмма килгәнлеге 5 минут эчендә экипажга таралып өлгерә. Диңгезчеләрнең йөзләре яктырып китә. Алар ашыгыбрак эшли башлыйлар. Узган рейста бушка тырышмаганбыз икән. План әйбәт үтәлгән, премия да булачак. Илебезгә корыч кирәк. Заводлардагы станоклар, колхоз кырындагы тракторлар, хирургия кабинетындагы скальпельләр һәм казарма пирамидасындагы винтовкалар барысы да корычтан ясалган. Безнең илебезгә корыч кирәк. Без 46 диңгезче шушы кирәклекне тормышка ашыру өчен эшли. Без 46 диңгезче шушы кирәклекне тормышка ашыру өчен эшлибез. Кычыгарлар мичкә күмер ыргыта, штурманнар вахтада тора, мин табак савыт җыештырам. Потидан Ждановка илткән руданың һәр тоннасы өчен металлургия заводлары пароходчылыкка 3 сум 22 тиен фрахт түлиләр. Әгәр шул акчаны без кесәбезгә салып кына куйсак, берничә елдан миллионерга әйләнер идек. Без социализм кешеләре. Без пенсиядәге картларга, сабый балаларга, университетта укучы студентларга, өстәл артында кагаз язып утыручы инспектор Зеленовскийга, Валерийның әтисен йөртүче шоферга, империалистик илбасарларга каршы көрәшүче патриотларга,
Безнең белән бергә социализм төзүче дусларыбызга да өлеш чыгарырга тиешбез. Илебезгә корыш кирәк. Кычыгар Емельянов 5 кенә минутка күмер ыргытудан туктаса да, пароход тизлеген югалта. Штурман бригаз расчетында 5 кенә милгә ялгышса да, мин 5 кенә минутка өстәл әзерләргә соңга калсам да, илебезгә кирәкле корышның күләме кичерәя. Илебезгә кирәкле корышны руда чыгаручылар, тимер юлчылар, диңгезчеләр, корыш кайнатучылар, министрлар һәм табак савыт җыештыручылар вазифаларын изге башкарганда гына тулысынча биреп була. Шушы уйлар эчендә баш ватып яткан арада таң атып өлгерде. Вахтадагы матрос мине уятырга керде. Рахманкулов, тор! Матросларның аш казаннары ягулык сорый. Беренче бүлек. Кайнар су килә торган краннан берничә тамчы атылып чыкты да туктап калды. Кран һава суырып пышкыра башлады. Салкын су нык басым астында чаптырып ага иде. Кайнар су кранын төрле якка быргалап карадым да, боцманны эзләп табып, кайнар су килми. Тәлинкәләр начар юылган дип гаепләмәсеннәр дидем. Аларны сусыз юып булмый. Кычыгаркадан япмаганнар микән? Шунда төшеп тикшереп кара диде Гасыйм Мәмәт углы. Машина бүлегенең ишегеннән Ставбуненко чыгып килә иде. Мине күргәч, туктап сорады. Сукач ашханәдә гауга куптарган дип сөйлиләр, дөресме? Сиңа кем әйтте? Егетләрдән ишеттем. Боцман әйтә, мин Рахманкулов урынында булсам, капитан исеменә рапорт язар идем ди. Дневальныйның үзенә бу турыда әйтәсем килми, әйтсәм кытырту була ул ди. Син үзең язар идеңме соң? Ставбуненко кызып китте. Нигә язмаска? Язар идем. Ул сине бик еш интектергән дип сөйлиләр. Нигә шул чакта язмадың? Матрос итеп билгеләмәгән булсалар, яза идем. Өлгерә алмый калдым. Юк, ул да язмас иде. Диңгезчеләр гаиләсендә яшәгән башка кеше дә яза алмас иде. Әлекче кешене бер җирдә дә яратмыйлар. Бу турыда әйтем дә бар, йорттан чүп чыгарырга ярамый. Рапорт язып илтү белән диңгезчеләр миннән йөз чирә башлаячак. Чөнки читтән карап торучыларга тавыш чыгаручыларның кайсы гаепле икәнлеген аңлау шактый катлаулы. Аларга аңлау кирәк тә түгел. Майга баткан текә тимер траптан машина бүлегенә төшеп киләм. Аска төшкән сайын пар көчлерәк пышкыра, дөпелдәп динамо машина әйләнә. Ялгаштан шулпа чөмергән эт тавышы чыгарып насослар чапылдый. Әссе, бөрку, вентиляция йөргән һава шүлдә искән җил шикелле тәнне көйдерә. Машина бүлегенә кергәндә икенче механик Русаков журналына нәрсәдер язып газаплана иде. Шмаков кызылга буяган вентильләрне борып, пар казанына су җибәреп газаплана. Су пыяла көпшәдәге кызыл сызыкка күтәрелү белән Миша Шмаков вентильләрне ябып, кулын чүпрәк белән сөртеп алды. Машина бүлеге белән танышасың киләмени, Габдрахман? Буфетка кайнар су килми. Шуны белергә төштем, дидем мин кычкырып. Пар пышкыруы, мотильләр шакылдавы аша яныңда торган кешенең сөйләшүе дә ишетелми иде. Хәзер беләбез аны. Шмаков тимер торбаларга беркеткән краннарны боргалап карады да, ике пар казаны арасындагы тар юлдан Кычыгаркага юнәлде. Мин аңа иярдем. Пар казаннарыннан беркелгән кызулык кабыргаларымны пешереп калды. Кычыгаркада түзеп булмаслык эссе һәм тынчу иде. Кыры пар катнаш кайнар һава тын юлын пешерә.
Havada ұшып ерген вақ көмір тузаны, тамақны, бұрын ішлерін қытықлый. Тәмуқ дегеннәре менә шушыдыр инде. Дин китапларындағы тәмуқны билләхи кечегар булып эшләгән кеше язгандыр. Тимер переборкаларда ут шәүләсе бии, пар казаннар астына урнашкан зур мичләрдә, топкаларда үкереп таш күмер яна. Шмаков кечегар Емельянов колагына нәрсәдер кычкырды. Емельянов Сукачка таба ымлап күрсәтте. Сукач миш авызын каршындагы ломга таянып, безгә карап тора иде. Шмаков аны чакырып китерде. Боря, кайнар суны син яптыңмы? Ну, Борис Сукач стенага элгән чәйнек астына барып басты да, чәйнек борыныннан авызына су куярга тотынды. Шаптырып аккан су гылт-гылт итеп кочегарның буазына кирип югалып тора иде. Сукач, ишетәсеңме? Буфетка кайнар су килми. Кранны ач, диде Шмаков. Кочегар җиңе белән авызын сөртеп алды. Жыло бул. Хмырь болотный. Ул мине ач калдырды. Шмаков топка каршыннан урап китте дә переборкага беркетелгән кранны борып ачты. Әгәр яңадан шушы кранга кагылсаң, мин сине кечегарткага кертмәячәкмен. Емельянов безгә әһәмият бирмичә топка янында кайнаша иде. Ул көрәк чите белән эләктереп мич авызын ачып җибәрде. Артына борылып, көрәген күмер өеменә батырды. Икенче мизгелдә көрәктәге күмер очып топкага кирип китте. 10-15 селтәнүдә топка эченә тигез итеп күмер катламы җәелде. Тагын бер селтәнүдә көрәк кочегар кулыннан очып китеп, күмер өеменә барып кадалды. Хәзер Емельяновның кулында лом иде. Ул бер тын әле яңа ыргытылган күмерләргә ялкын капканын көтеп торды да, эске катламны ут ялый башлагач, ломын мичкә тыгып, эри башлаган күмер катламын кайырып сындырды. Астан ургылып кергән һава утны көчәйтеп җибәрде. Озын телле кызгылт ялкыннар пар казанын шатланып ялыйлар иде. Тагын бер селтәнүдә лом да күмер өеменә барып кадалды. Топка капкачы шапылдап ябылды. Емельянов нишкә озын кулларын силти-силти тимер палубада чечетка сибергә кереште. Как-то шли на дело я и Пецурович. Пецурович выпить захотел. Кочегарның һәр мускулы, тәннең һәр күзәнәге җыр, салмак ритмга буйсынып бийде. 15 селтәнүдә 10 пот күмерне топкага тутырып куйганда да, эреп укмашкан таш күмерне лом белән кайырып ватканда да, егетнең әгъзалары шушы ритмга буйсынып эшлиләр иде. Эшне башкарып чыкканчы, аның хәрәкәтендә бер тик көчәнү, көйләнгән ритмнан тайпылу сизелмәде. Топка ябылганнан соң биеп китүе дә шундый табигый иде. Әйтерсең, ул шушы ритуал белән эшне мәҗүси сәнгатьтә дәвам иттерде. Бу егетнең табигатендә мәҗүсилек чорындагы эш, җыр, бию, шигырь барысы хезмәтнең үзенә кушылып, сәнгатьне эш белән берләштереп торган синкретик чагындагы куәт яши иде. Мин дөньямны онытып Емельяновның эшләгәнен карап тордым. Шын сәнгать иде бу, опера, балет кебек иде. Егетнең эшләгәнен күзәтеп тору, кино, театр караудан да күңеллерәк иде. Припацанный, аңгыра, нәрсә карап каттың? Емелья, бу шүшмәкнең монда килгәнче валлаһи паровоз күргәне булмаган. Борис эшен уа-уа көлде. Ул шулай инде, диде Шмаков кычыгаркадан чыккач. Әһәмият бирмә, ишетмәмешкә салыш. Үзгәртеп булмый аларны. Машина бүләгеннән өскә менгәндә, эчемдә шатлык кайный иде. Мин чын эш, чын хезмәтне тойдым. Җаным тәнем белән. Буфет янында доктор Левицкий көтеп тора. Мине күрү белән сорады. Комсостав каюталарын кайчан җыештырырга уйлыйсың? Штурманнар зарлана башладылар. Бушап булмый бит, Борис Яковлевич, дидем мин. Тәлинкәләреңне юып бетерү белән каюталарны җыештырырга кереш, диде Левицкий чыгып китер алдыннан.
12 бүлек. Боцман Шахзуарзада Кара ярдагы күршебез Шәвәлигә охшаган иде. Башкалар йокыдан уянганчы боцман пароходны бер мәртәбә урап чыга. Матрослар ашханәгә җыелганда, ул инде ашап туеп эшкә керешкән була. Булай читтән караганда пароходның бар җире төзек, чиста күренә. Шахзуарзада исә бер карау белән пароходның мең гаебен таба. Ул көне буе нәрсәдер төзәтә, буй, майлый, матрослар онытып калдырган инструментларны табып алып, урынына куя. Кемнеңдер ялгышын төзәтә, берәүнең эшен мактый, икенчесенең ялкаулыгын күреп, тузлап, бурычлап сүгеп китә. Ләкин аңа беркемнең дә хәтере калмый. Үзе эшчән, гадел кешенең шелтәсенә ачуланмыйлар. Боцман ачуланганда матросларның шәхеслекләренә кагылмый. Боцман моны яхшы белә. Сода сорарга кладовойына кергәндә, боцман ташландык баулардан чыпта үреп утыра иде. Габдрахман әфәнде, әллә матрослыкка өйрәнергә исәп бармы? Диде ул минем якка карамыйча гына. Каюталарны юарга сода кирәк, Гасим Мәмәдович. Ул ишетмәмешкә салышты. Чыннан да әйбер сорап килсәләр, боцман бераз шукракланып китә иде. Матрослар аны юкка гына Плюшкин дип йөртмиләр. Рахманкул Аллаһы Тәгаләнең кулы дигән сүз була бит, әйеме? Кулы түгел, калы була. Сода турында сөйләшмәс өчен ул миннән теләсә нинди тузга язмаган нәрсәләр турында сораштырачак иде. Левицкий комсостав каюталарын җыештырып чыгарга кушты. Содасыз бер ни эшләп булмый. Мин сода сорап килгән идем. Синең бабай Алла кулы икән, ә минем бабамның бабасы шахка су биреп торучы булган. Синеңчә, аларның кайсы юарырак була? Бабаңның бабасы шахка су биреп торган, ә синнән кыш көне карда сорап алып булмый. Шундый юмарт кеше нәселеннән нишләп болай саран бала туды икән дип әйтәсем килә. Тыйлырга тырышам. Җилгә каршы төкерергә ярамаганлыкны миңа боцман үзе төшендерде. Минем нәселем Кыпчак Нугай. Идел буе болгарларыннан килә. Без борынгы төркиләр. Безнең Караяр кешеләре басып алучыларның берсенә дә буйсынмаганнар. Революцияга кадәр авылда хатын-кыз гына яши торган булган. Ирләрне Себер җибәреп торганнар дидем мин. Алай булгач, Ристаннар нәселеннән икәнсең. Мин сода сорарга килгән идем. Драконның кәефе гаҗәп шәп. Шын шәрык кешесе. Хәзер ул фәлсәфә куерта башлаячак. Сөйләшкәндә ул тагы да җәһәтрәк эшли. Шунлыктан әңгәмә кырганда тукталмый. Гасим Мәмәдович, кичке ашка кадәр комсостав каюталарын җыештырып бетерергә кирәк. Бер чиметем сода калмады. Мин сода алырга килгән идем. Ә үзем ишемнән генә Плюшкин шул соданы эчеп ишең китеп ятсаң едим. Бәйбәт, син бит матрос буласы кеше. Менә бу баудан диңгез төене төйнәп күрсәт әле, Габдрахман әфәнде. Ул минем авылда эшләп үскәнлегемне белми. Ат белән юл йөргән кеше төен төйнәү буенча синең диңгез академиясе бетерүчеләреңне селтәп сала. Сугыш елларында мунчала дирбияләр тоташ төеннәрдән тора иде. Мин юри каушап калган кеше кыяфәтендә аптырап торган булдым да, җыйнак итеп диңгез төене төйнәп ташладым. Карале, чын диңгез төене бит бу. Кайрада отып алдым аны, тәүфигың арткыры. Хәзер инде суга төшкән кешене палубга күтәргәндә куллана торган төйенне дә күрсәт, хәйләкәр Нугай. Миңа сода кирәк иде, Гасим ага, дим, юри ягымлы итебрәк. Суга төшкән кешене күтәргәндә, менә мондый төен кулланыла.
Боцман соңар қолы белән генә бауны урап алды да ялт иттереп шушмый торган түйен ясап куйды. Мишкә күтәргәндә мондыйны ясыйлар, флаг күтәргәннән соң шкертикне менә былай тийниләр. Боцманның күрсәтеп бетергәнен көтеп тормыйча шәпшеп киттем. Бирмәсәгез, мин өлкән штурманга рапорт язам. Син шундый түземсез кешемени? Мишкә күтәрә торган тиенне күрсәтсен өчен мин 3 ай боцманның итәген чистарткан идем. Шуннан соң да ул тиеннең яртысын гына тиенеп күрсәтте. Икенче яртысын 7 әшмуха тәмәке биреп сатып алырга туры килде. Боцман миңа аркасы белән борылып утырды. Сода әнәтеге агач мишкәдә, ал кирәк кадәр. Савытың кая? Савытым юк шул. Мал кадәре белмәүчеләр. Ирек куйсаң, ярты айда пароход милкен җилгә чырырлар иде. Боцман буяудан бушаган калай савытты сөртеп чистартты да тутырып сода салды. Хәзер бу кешедән нәрсә сорасаң да алып булачак иде. Мин аның юмартланып китүеннән файдаланырга ашыктым. Доктор суыткыч шкафның камерасын спирттан башка нәрсә белән сөртергә рөхсәт итми, дип башладым кереш сүзне. Кушкач сөрт, өлкән кешенең сүзен тыңларга кирәк. Безнең доктор югары белемле кеше. Ул нәрсә белән сөртергә кирәк икәнлеген белә торгандыр. Анысы шулай, дидем мин җитдирәк итеп. Кызганычка каршы спирт бетте шул. Доктордан сора? Сорадым, аныкы да беткән. Ул сездән сорарга кушты. Минеке дә бетте, диде боцман. Кичә соңгы тамчысын 3нче штурманга геросфера юарга бирдем. Алай булгач, сода белән юармын инде, дидем мин гамсез генә. Сода белән? Әллә акылыңнан шаштыңмы? Сода белән югач тутыга бит ул. Хәзерге яшьләргә социалистик миллек бер тиен тормаган кебек күренә. Сода белән юам ди. Эх, мал кадере белмәүчеләр, расточители. Боцман итәгенә ут капкан шикелле арлы-бирле йөри башлады. Лагуткинга биргәннән соң әзрәк шешә төбендә калган иде бугай. Бир шишәңне. Бирмәссез дип уйлап шешә алып килмәгән идем шул. Боцман Подшкиперскийның фонарьлар саклана торган өлешенә кереп, бер чирек литрлы шешә алып чыкты. Иснәп карады, эченә өрде. Шуннан соң гына ир-атның аш казанын һәм абруен ашый торган сыйыклыкны почмактагы иске бушлатлар астыннан сөйрәп чыгарды. Рахманкулов, син үзең әзрәк салгалыйсыңмы соң? Узган килүдә шушы сорауга тамчысын да аузыма алмыйм дип җавап биргәч, Гасыйм Мәмәт улы эчми торган кешегә 200 грамм да җитәр дип чирек литрны тутырмыйча гына салып биргән иде. Хәйләкәр төлке, бу юлы мин синең үзеңне төп башына утыртам. Диңгезчеләргә фарыз дигән бит китап. Туры килгәндә баш тартмыйм. Алай шимерә торган гадәтеңдә булгач, барыбер эчеп бетерерсең, 200 грамм да җитәр. Хәтта елмаймады да. Һәр тамчысын күз яшы шикелле итеп тамызып, төп төгәл 200 грамм салып бирде дә, безнең авыл хатыннары шикелле итеп, шешә авызын чүпрәк белән бәйләп куйды. Спиртны кулыма тоттыргач, сер сөйләгәндәгечә җитди дип әйтте. Безнең ата-бабаларыбыз эчмәгән бит бу агуны. Салырга яратуың чын булса, тизрәк ташларга тырыш. Бу мәлгун битеңне кызарта, репутацияңны каралта, гомереңне кыскарта, вакытлы дусларыңны күбәйтә, чын дусларыңны азайта. Каһәрле сыйыклык китергән бәла казалар турында бер ай туктаусыз сөйләп торсаң да әйтеп бетергесез. Ашыгам дигәнең бит. Бар инде, эшеңне калдырмыйк. Хәзер инде минем үземнең чыгып китәсе килми башлады. Почмакка игән себеркеләрдән
туган як урманнарын хәтерләтеп, кайын яфрагы исе килә. Шушы искә сүз, сумала, кайры тун исләре килеп кушылгач, әтимә ияреп бригада шуннигенә барган чаклар искә төшә. Форштевенга ышкылып шаулаган су, шишмә тавышын хәтерләтеп, уйланырга мәҗбүр итә, әллә нинди хисләр уята иде. Бу урын миңа безнең Караярның шишмә буен хәтерләтә. Шушында чакта боцман үзе дә үзгәреп киткән шикелле тоела. Хәким, сабыр табигатьле Шаһсуарзадә саран да түгел иде. Кирәк чакта ул сиңа соңгы сыныгын да, соңгы сулышын да бирергә әзер. Мал исраф булуын гына яратмый боцман. Шунлыктан вакшыл булудан курыкмыйча, һәр чиметем сода, һәр мыскал буяу иң кирәкле җиргә генә тотылсын өчен җентекләп күзәтеп йөри. Үзенең узак еллар җыйган тәҗрибәсен дә беренче очраган кешегә бушлай биреп китергә әзерлеге сыймага. Өләшенгән тәҗрибәнең һәм кешегә биргән акылның кимемәгәнен, киресенчә, артканлыгын яхшы белә ул. 13-нче бүлек. Мин кергәндә, 3-нче штурман Лагуткин сыңар бармагы белән генә машинка клавишларына төрткәләп, судно роле, ягъни экипаж исемлеге төзеп утыра иде. Төрткән сайын клавишлар сытылып керә. Мескен машинка ыңгырашкан тавышлар чыгара. Бу егетнең бармакларын табигать шүкеч тотар, субай кагар өчен яраткан. Ә ул мескен нәфис секретарь машинисткалар шикелле машинкада суктырып утыра. Каютыгызны җыештырырга килдем, дидем мин бераз көткәннән соң. Казылык юанлыгы бармагы белән машинканың клавишына ачулы итеп төртеп алганнан соң, Лагуткин минем якка борылды. Тагын хата җибәрдем. 5-нче тапкыр суктырам. Дөньяда моннан да кыен эш бар микән? Кыенлыкны без үзебез уйлап чыгарабыз. Безнең эскадрилья писаре сержант Андриянов шушы машинада суктырып, язулы кагаз тутырырга рөхсәт итсәләр, бушлай көн-төн эшләргә риза булыр иде. Лагуткинның зарланасы килә иде. Мин вахтада гына ял итәм, дип башлап китте ул. Вахтадан алышыну белән шушы каһәр суккан машинка җанымны ала. Порт сайын 5 роль тапшырырга кирәк. Рейс сайын пароходчылыктан отчет сорап торалар. Һәр сораган кагазны җибәреп тора башласаң, тәүлегенә 25 сәгать эшләргә туры килер иде. 8 сәгать вакытта торганнан соң бит әле радионавигация приборларын карарга, карталарын коррекцияләргә, экипажга эш хакын хисаплап чыгарга, касса отчетын төзәргә кирәк. Пароходчылыкта утыручылар моны белмиләр булса кирәк. Синең эшең минекеннән җиңел, Рахманкулов. Исемең генә гаҗәп катлаулы синең. Дөресен әйткәндә, хаталарның күбесен синең исемеңне язганда ясыйм. Исемеңнең шушындый булуына үзең гаепле түгелсеңдер бит. Җилкәләре киң, мускуллары җиңнәренә сыймый торса да, бу егет сабый балалар шикелле һәм самими иде. Бер генә минутка коридорга чыгып торсагыз, каютыгызны җыештырып алыр идем, дидем мин. Син миңа мендәр тышын, җәймәләрне генә алыштырып бир. Каютыны мин үзем юарга яратам. Мин бит боксер, тренировкасыз мускуллар йомшара, хәлсезләнә башлыйсың. Аннан соң палуба юы минем нервларымны тынычландыра.
Шушы қағаз язу тәмам нервларымны бузып бетерде. Бу егет үзең начальникларча тутарга өйрәнмәгән иде. Ярый әле аның кул астында эшләүче матрослар гадел булсалар, кайбер бәндәләр начальникның мондый гади бер катлы булуыннан бик яхшы файдалана беләләр. Җәймәләрне, кул һәм бит сөлгесен алыштырып, 3нче штурманның умывальнигын сода белән югач, Лохмачев каютысына юнәлдем. Коридорда мине Лагуткин куып җитте. Уныта язганмын. Одесса портнадзорына синең исемгә хат килгән. Аны Одессадан Потига җибәргәннәр. Мә, Лагуткин миңа зәңгәр тышлы озынча конверт сузды. Одесса шәһәре, Кара диңгез пароходчылыгы, Шылман карабы, лично Г.Б. Рахманкуловка. Хат Валериядан иде. Каян белгән ул минем адресны? Мин бит аңа хат язмаган идем. Әллә Өмет Галидән алган микән? Алай булса, хат Эдикның әнисе исеменә килер иде. Өмет Гали белән Багратка язган хатларымда мин Эдикларның адресын күрсәткән идем. Конвертны кесәмә тыктым да Лохмачевның каютысына шакыдым. Мөмкин, керегез. Икенче штурман ялан аякларын стенага терәп китап укып ята иде. Озак көттердегез, Невальный, диде ул мине күрү белән. Мин чисталык яратам. Устав буенча комсостав каютысын көн сайын җыештырып торырга тиешсең. Бригаз йомшаклык күрсәтә. Ялкаулана башладың, дус кеше. Башта юш чүпрәк белән стеналарны, кием шкафын өстәл өстенә әйбәтләп сөртеп чыктым. Умывальникны содалап юдым, көзгене газета кагазе белән ышкып ялтыраттым. Җәймәләрне, сөлгеләрне алыштыргач, палуба юарга керештем. Рахманкулов, киләчәкне яулау турында ишеткәнегез бармы сезнең? Дип сорады Лохмачев яткан җиреннән. Бар. Әйтегез әле, киләчәкне яулау, киләчәккә омтылу нәрсәдән гыйбарәт? Беренче очрашуда шушындый сорау ничектер сәерсетеп җибәрде. Җавап та шундыйрак булсын өчен пафослырак итеп әйттем. Безнең буын коммунизмда яшәргә тиеш. Дөрес җавап, ләкин шуны да искә алырга кирәк. Коммунизмны кулга швабра тотып яулап алып булмаячак. Укырга кирәгенекәш, фән кыясын кимерергә, җаның тәнең белән белемгә үрмәләргә кирәк. Күп дигәндә, Лохмачев миннән 2-3 яшькә өлкәнрәк булыр. Аның икенче штурман урыны биеклегеннән миңа энекәш дип дәшүе бераз хәтеремне калдырды. Барыбыз да галим булып бетсәк, каютыгызны кем җыештырырсың, дидем мин. Машина җыештырыр. Киләчәк көннең Невальная иркен якты бүлмәдә пульт янында гына утырачак. Кнопканы басу белән каюпталар автоматик рәвештә җыештырылачак. Икенчесен басу белән экипажга аш биреләчәк. Өченче кнопка саут-саба юу өчен басылачак. Киләчәктә Невальный итеп инженер дипломы булган кешене генә билгеләячәкләр. Урыныма инженер җибәрсәләр, авылга кайтып каравылга керермен, дидем мин. Юк, анда да югары белемле кешене генә кабул итәчәкләр. Укырга кирәк, Рахманкулов. Башка кайсы илдә түләүсез уку бар? Капиталистик илләрдә уку шул кадәр кыйммәт тора, анда байлар гына белемгә ирешә. Ә бездә, рәхим итегез, укырга теләүчеләр өчен барлык ишекләр ачык. Өстәвенә стипендия түлиләр, китапханәләрдә бушлай китап бирәләр. Лафа! Бу дөньяда киңәштән дә арзан нәрсә юктыр дип уйлап алдым мин. Әгәр бушлай алган киңәшләрне патент бюросына сатсам, мин күптән миллионер булыр идем инде. Һәм алган киңәшне тормышка ашырудан да катлаулы нәрсә юк. Бу турыда күрше Шәвәли сорамаганда биргән киңәш арпа урганда яуган яңгыр дип әйтә торган иде. Лохмачев дәвам итте.
Сіз, Рахманкулов, былай қарап тұруға ничего егет. Буйсынығыз как раз қыз хотынға ұшыйтырған. Бірер портта өзіңізге шаған қыз білән танышырсыз. Ол сізден кем болып ішлейсіз деп сұрар. Сізге матрос, яйса штурман болып ішлейм деп жауап беруге туры келер. Ол қыз сізнің турында сұраштыра башлар. Дневальный болып ішлеуіңізні кішіден ишітсе, аңа да, сіздің өзіңізге де оңайсыз болыр. Мен ялғанламыша, дневальный болып ішлейм деп әйтешекмін. Йоқ, сіз оқығыз, Рахманкулов. Мен сізге яқшылық тілейм. Матрос болып ішлегенде білімім 5 кіне класс еді. Кешкі мәктепке еріп аттестат алдым. Шоннан соң 6 айлық курста оқып штурман болдым. Хәзір шиттен тұрып оқып, высшая мореходканы бітірешекмін. Менің әтейім де ғади крестьян малайы оқып полковник болды. Ұзақламай генерал чины олашақ. Оқыған кіші біздің елде мінен инди юғарылықларға көтеріле ала, дейді Лохмачев, бар сөйлегеніне юмғақ ясап. Белгілі, генерал болу зиян итмәс еді. Генералға барлық солдат, сержант старшиналар, барлық полковниклар. Полковниктан түбәнірек чинлы барлық офицерлар буйсыналар. Әммә бар кішіде генерал болып біте алмай бит. Генерал малайы болырға жиынған кішіге бұл фикір шамас еді. Оның көңілін көру үшін шығып кетер алдынан әйттім. Сіз миңа бик ақыллы кеңеш бердіңіз. Мен шыннан да қызлар білән танышқанда кім болып ішлеуімні сұрасалар, нешік жауап берірмін деп бұршылып ерейдім. Рахмет, сіз менің көзімні аштыңыз. Хәзір мен генерал болғанша оқыяшақмын. Оқу ол оқыған кішіге генә бушлай. Оқыту расходын дәулет көтергенліктен шулай. Дүния көрген кішілерінің сөзін тыңлау бір вақытта да зиян итмей, дейді Лохмачев иплігін айтып. Екінші штурман бик нәзақатлы кіші еді. Үшінші механик Горбенковның каютысына кіргәш, Лохмачев берген кеңешнің алтын кеңеш екенлігі тағыдан ығырақ ашықланды. Стелде бірнеше қалың китап. Китаплар арасында майға батқан дизель поршыны аунап ята. Шул поршын астына нишлептір механик хотынының рәсімі кіріп қысылған. Шапшақ ирге кияуге шықсаң, шулай бола инде. Міскін хотынны шын көңілден қызғанып қойдым. Кішілікке генә кия тұрған костюмын Горбенко ятақ үстіне салып ташлаған. Костюм үстінде тағын бірнеше китап, зур шүкеш, швед ашқышы, шлямбор, құраллар үстінде яңа фуражка. Мичманканы негедір үтіг білән бастырып қойғанлар. Әйе, гениал кіші болырға ұқшай бұл үшінші механик. Вақытым тар болмаса, бұл каютадағы натюрмортны туйғанша қары едім. Киім салым, каюта жиһазларынан шушындай композиция түзу сирәк кішінің қолынан келедір. Йоқ, Лохмачев аңламай. Каюта жиыштыруның да мауықтырғыш яқлары бар. Үшінші механик каютасын жиыштырып бітіргәш, тобын әзірлерге кіріштім. 14-ші бөлек. Қызыл пышмақта домино ойнайлар. Әйтерсің іш, вақтыда тұру бір ойын білән екінші ойын арасындағы ялғына. Қызыл пышмаққа сыймаған диңгізшілер ашханәгә кіріп орнашқаннар. Анда да домино. Пароход зур, хат уқырға тыныш жер тауып болмай. Ізләніп ери тұрғаш, шлюпка палубысындағы құм тутырған темір әржеге келіп отырдым да конвертні аштым. Бортовой утының тұнық яқтылығы түші. Ұяларына қайтып кетерге үлгермей қалған екі ақ ақшарлақ қаңғылдашып судың артынан балық ізлеп ұшып келе. Оқи башлағаншы тағы бір мәртебе хатқа көз салдым. Конвертні ақша қағазына ұқшаш қыштырдап тұрған зәңгәр пергаменттан ясағандар.
Конверт ішіндегі папирос қағазынан ясаған чехолда монограммалы қағазда язылған хат ята. Конвертны ертіп жіберу білән хушбуй исе борынға килеп бәрелде. Қағаз битендә ялқау хәрефләр. Мартин Иден, Юләркәй. Хәтерем калырга тиеш иде сезнең персонагызга. Миңа дурочкага һаман акыл керми. Хәтта Аркадиядә ял иткәндә яныма килмәвеңне дә кичердем мин, идиотка. Дуамал, ахмак хазар син. Бәлки миңа шушы дуамаллыгың ошый торгандыр. Кем белә? Аркадиядә аркад тормышы булмады. Берничә телгә алырлык кеше бар иде дә. Алар да соңга таба невыносимый скучный бәндә булып чыктылар. Әдәбият турында да тел шомартулар булгалады. Бер мәртәбә шушы темага сөйләшкәндә хур була яздым. Кафка искергән икән. Лите хәзер Ионеско белән мавыга диләр. Әдәбияттагы яңалыкны син бик тиз тутып аласың бит. Мөгез борынны укыгансыңдыр инде. Синең хат язмавың арттырмыйм натуральное хамство. Адресыңны Одессадагы әтием белән бер туган абыем аша пароходчылык начальнигына шалтыратып кына белдем. Миңа дурыга шушы мәсхәрә генә җитми иде. Ширәм җирдән кайтышлый вокзалдан Баграт шалтыратты. Синең азиат дустыңны да мин еш очратам. Аның белән ничек уртак тел таба аласың син? Син ахмак, дуамал булсаң да авиация штурманы, флебустьер. Ул минемчә дингә ышана торган суфый булырга тиеш. Мәскәүгә гастроль белән килгән грек театрын карадым. Антигона ролен башкаручы артистка божественная иде. Театрдан кайтканда дустым Хелен, син аны беләсең, әтисе ЮНЕСКОда эшли, синең турында ирония белән сорады. Бу синең чираттагы мавыгуыңмы? Юк, мин әйттем, мавыгу түгел бу. Ул егет минем фаҗигам. Беләсеңме, мин аңа синең турында ничек сөйләдем. Ул менә хәзер дидем, алсу җилкәнле бригантинаның палубасында басып тора. Пассат җиле аның чәчләре белән уйный. Тирә-юньдә чиксез океан, баш өстендә көньяк крест йолдызлыгы. Мәгърур альбатрослар аны озатып баралар. Мин Хеленга әйтәм, порт таверналарындагы чибәр креолкаларга күзе төшмәсә иде дим. Ул көлә, фантазерка син ди. Хатның шушы урынына җиткәч, идән юа торган швабра исемә килеп төште. Мин аны җилләтергә палубага чыгарып куйган идем. Әгәр төнлә дулкын кузгалып, аны юып алып китсә, ике кулсыз калачакмын. Урынымнан торып, швабрамны карап килдем. Юыну бүлмәсенә китеп куйганмын икән. Җан тынычланды. Хат укуны дәвам иттем. Мин синең озакламый капитан була алуыңа ышанам. Университетта да син үзеңне күрсәтә алдың. Син волевой егет. Тизрәк капитан булырга тырыш. Карап мостигында муеныңа бинокль асып, трубка тартып басып торганыңны күрәсем килә. Хуш исле клан гына тартасың билгеле. Әти белән Нью-Йорктан Гаврга кайтканда, шундый капитанны мин United States исемле лайнерның мостигында күрдем. Чын супермен, ир егетнең иң асылы иде ул кеше. Кстати, әгәр Франциядә булсаң, Хеленга косметика алып кайт. Иң әйбәт косметика Кристиан Диор кибетләрендә була. Шуннан алсаң, ялгышмассың. Укулар башланды. Шушы көннәрдә бәрәңге алырга җибәрәләр икән дип сөйлиләр. Сине үбеп, безутешная Пенелопа. 1955 елның сентябре. Мәскәү. Косметика сүзе шибиләп ярылган кулларымның ачытуын кузгатып җибәрде. Доктор биргән вазелин да ярдәм итмәде, һаман ярыла. Су тигәч, ачытып сызлый башлый.
Бәлки, ул Зиор дигән косметологның кул ярылуны төзәтә алырлык берәр вазелины бардыр. Ул да ярамас. Иң әйбәте балавызлы май. Шул килешә минем кулга. Хатны тагын бер мәртәбә укып чыктым. Кырым тауларында җемелдәгән хәсрәтле утларга карап уйга чумдым. Шушы кыз исемә төшү белән нигә йөрәгем әрни икән? Нигә оныта алмыйм икән мин аны? Шлюпка палубасыннан төшеп, кызыл почмакка кердем. Егетләр һаман домино уйныйлар. 3 3, 5, 3 буш. Бу хаттан соң йөрәгемне бушлык чорнап алды. Нигә әрни икән бу йөрәк? Коридорга чыккач, кызыл почмакның ишегенә беркетелгән белдерүгә күз салдым. Иртәгә сәгать 18:00 кызыл почмакта гомуми профсоюз җыелышы, көн тәртибе. Бөек Октябрь революциясенең 38 еллыгын каршылауга багышланган социалистик ярыш вахтасына басып, өстәмә йөкләмәләр алу, докладчы Черногорский, культфонд акчасын тоту турында киңәшү, Винокур информациясе, төрле мәсьәләләр, судком. Илдә бөек төзелеш бара. Без шул төзелешнең алгы сафында. Мин романтик мәхәббәт артыннан куучы кыз турында уйлап газапланам. Мин Кубрикка кергәндә, Дири Медведь Белаштанга японнар турында сөйли иде. Бик төшеләнеп сөйләшергә тиешләр, ди ул японнар. Очрашканда сәламәтлек турында сорашып бер-берсенең җаннарын алалар, ди. Башта очраган кешенең сәламәтлеген сорыйлар, ди. Аннан соң хатынының, балаларының, туган-тумачаларыныкын, күршеләренекен, танышларыныкын шулай хәлдән тайып егылганчы сорашалар икән. Әйтик, мин синең белән урамда очраштым, ди. Исәмсез Белаштансан, сәламәтлегегез ничек? Рәхмәт, Дири Медведь-сан, сәламәтлегем бик әйбәт. Башыгыз да авыртмыймы Белаштансан? Рәхмәт, башым да авыртмый, Дири Медведь-сан. Эшегез дә авыртмыймы Белаштансан? Рәхмәт, эшем дә авыртмый, Дири Медведь-сан. Билегез дә авыртмыймы Белаштансан? Рәхмәт, билем дә авыртмый, Дири Медведь-сан. Псих кешеләр икән, диде Белаштан. Алай төпшенә башласалар, түзә алмас идем мин. Он 15-нче бүлек. Судком председателе Винокур кызыл җәймә яккан өстәл янына чыгып басты да, минут чамасы тамак кырып тотлыгып торды. Профсоюз оешмасының исемлегендә 44 кеше. 6 профсоюз әгъзасы вахтада, өлкән машинист аварийный эш башкара, калганнары монда. Җыелышны ачу турында кемнең нинди фикере бар, диде судком председателе. Җыелышта капитан да юк бит, ул нигә килмәгән, диде партгруппа җитәкчесе Черногорский. Судны куркынычлы фарватердан бара. Ул күперчекне калдырып китә алмыйм, диде Винокур. Янымда утыручы матрос Барсуков пышылдап кына сорады. Капитанның җыелышка ни сәбәпле килмәгәнен беләсеңме? Куркынычлы фарватердан үтәбез, диде бит. Сылтау гына ул. Сәбәбе бөтенләй башка. Башка пароходта эшләгәндә аны җыелышка чакырганнар. Ул чакта пароход су асты рифлары арасыннан бара торган булган. Капитан җыелышта катнашудан баш тарткан. Рәис капитанны катгый рәвештә җыелышка катнашырга дигән карар чыгарган.
Василий Степанович билгеле, коллектив шығарған қарарға буйсынырға мәжбүр. Капитан жиылышта отырған шақта пароход су асты рифына берілген. Василий Степанович шул сәбәпле каботажда эшли, диде Барсуков. Президиумға кімнәрні сайлыйбыз, диде судком председателі. Черногорский белән Лагуткинны тәкъдим итәм, диде 4-нче механик Дончуковский. Біз бит әле узган җыелышта гына президиумда утырган идек, диде өлкән механик. Чиратлап сайларга кирәк. Башкалар да җыелыш алып барырга өйрәнсеннәр. Доверие мас, диде кемдер. Өлкән механик белән 3-нче штурманның президиумга үткәнлекләрен раслагач, җыелыш башланды. Көн тәртибенең 1-нче пункты буенча сүз Винокурга бирелә, диде җыелыш рәисе. Белдерүдә доклад ясаучы иптәш Черногорский дип язылган иде бит, диде өлкән штурман Бригас. Судком председателе Винокур кызыл кумаш җәйгән өстәл янына барып басты да кагаздан укырга тотынды. Партгруппа, администрация, судком һәм комсомол бюросының берләшкән утырышында еллык йөкләменең үтәлүе тикшерелде. Утырышта әле эшкә ашырылмаган резервлар барлыгы ачыкланды. Бөек Октябрь революциясының 38 еллыгын каршылау хөрмәтенә социалистик ярыш вакытысына басып, без Шылман пароходы экипажы түбәндәге йөкләмәләрне алабыз. 1-нче пункт. Ел азагына кадәр 9000 тонна планнан тыш йөк ташып, 11 миллион 232 мең өстәмә тонна мил ясарга. 2-нче пункт. Һәр экипаж агзасы эшен гел отлично һәм яхшыга гына башкарырга, устав бозмаска, каютасын һәм эш урынын чиста тотарга вәгъдә бирә. 3-нче пункт. 650 тонна ягулыкка, 84 килограмм машина майына, 1200 сумлык бүтән кирәк яракларга экономия ясарга. Акчага күчергәндә барлык экономия 2873 сумлык булырга тиеш. 4-нче пункт. Урта белеме булмаган һәр диңгезче читтән торып, урта мәктәпкә укырга кергә тиеш. Ел азагына кадәр һәр экипаж агзасы үзенең һөнәренә тагын бер кешене өйрәтү йөкләмәсен ала. 5-нче пункт. Еллык планны 5 декабрьгә кадәр үтәргә вәгъдә бирәбез. Йөкләмә Шылман пароходы профсоюз оешмасының гомуми җыелышында расланды. Протокол номер 12 1955 елның 3 октября. Йөкләмәне укып бетергәч, Винокур урынына утырды. Сорауларны язып бирергә дигән тәкъдим бар. Хәзер фикер алышуга күчәбез. Кем сүз сорый, диде Черногорский. Сузмый иптәшләр. Фикер алышыйк та икенче мәсьәләгә күчик. Озакламый вакытыга чыгар вакыт җитте. Мөмкин булса, мин берничә сүз әйтер идем, диде өлкән штурман. 4-нче пунктның 2-нче җөмләсе миңа формаль күренә. Беренчедән, 3 ай эчендә яңа һөнәр үзләштереп булмаячак. Икенчедән, безнең шартларда икенче профессия үзләштерүнең кирәге дә юк. Диңгезчеләр белән Елгачылар профсоюзының үзәк комитеты уртак булганлыктан гына килеп кергән пункт бу. Елгачылар өчен икенче профессия гаять кирәк нәрсә, чөнки аларның экипажы икегә бүленеп эшли. Ә безнең шартларда икенче профессия белән мавыгу үз һөнәреңне камилләштерүгә комачаулаячак кына. Унтырга ярамый. 20-нче гасыр тар специализация чоры. Сүзем бетте. Ә хәзер җыелыш рөхсәт итсә, эшемә чыгар идем. Вакытыма капитанлыгына калдырып килгән идем. Бригаз чыгып киткәч, боцман кул күтәрде. Рөхсәт итегез, мин дә берничә сүз әйтер идем. Рәхим итегез, диде рәис. Экономияның нәрсә икәнлеген беләсем килә. Боцман хәйләкәр генә елмаеп, җыелыштагыларга карап алды. 2 кат эшлисе эшне бер мәртәбәдә бетерү экономия микән? Тату яшәү, бер-береңне ихтирам итү, булар барысы да экономия. Без 3-нче трюм капкачын узган атнада гына буядык. Чыгып карагыз әле. Ат көтү үткән шикелле тапталып беткән хәзер.
Аны яңарту өчен 4 кондейка буяу 16 сәгатьлек эш көне исраф итәргә кирәк. Әгәр кочегарлар матрослар эшенә ихтирам белән карасалар, 16 сәгать эш көне 4 кило буяу экономиясе ясап булыр иде. Җәмәгать милкен сакларга дигән законнан чыгып алабызмы без йөкләмәне? Шул законнан чыгып алабыз. Шул законнан чыгып алабыз. Йөкләмәгә нинди пунктлар кертәбез? Башка бер нәрсә дә кертмибез. Буяуга экономия ясарга кирәкме? Кирәк. Бауга кирәк. Содага? Кирәк. Эчә торган суга? Кирәк. Эчә торган суны без акча түләп порттан сатып алабыз. Шкипер мөлкәтенә? Кирәк. Бер-беребезнең вакытына? Кирәк. Ул бер сөйли башласа, көне буе үзе биргән сорауларга җавап биреп тора, диде Бурсуков минем колакка. Кирәкләр күп. Җыелышта кыска сөйләргә дигән пунктны да йөкләмәгә кертергә кирәк, диде доктор Левицкий. Мин конкрет сөйләргә яратам, диде Боцман. Ленин конкретлык таләп иткән. Капиталистик чорналышта яшәгәндә уяулык, тагын бер мәртәбә уяулык кирәк, иптәшләр. Драконның һәр нутыгы шушы сүзләр белән тамамлана, диде Бурсуков минем колакка. Тагын кем сүз сорый, диде җыелыш рәисе. Ул тагын бераз көтеп торды да үзе сөйләргә кереште. Иптәшләр, мин Боцманның тәкъдименә кушылам. Әмма Газим Мәмәтович нигәдер матросларны бер дә тәнкыйтьләмәде. Зири Медведь белән Белаштан вахтада торганда кильватор агымын карагыз. Пароходның юлы гарәп хәрефләренә охшаш булып кала. Лохмачев өлкән механикның сүзен бүлде. Сукач белән Емельянов вахтада торганда торбадан чыккан төтөнгә караганыгыз юкмы, Александр Владимирович? Яулыкны алар 50% төтөнгә әйләндереп баралар. Өлкән механик Лохмачевның әйтеп бетергәнен сабыр гына көтеп торды да дәвам итте. Җыелышта сүз алып сөйли торган гадәт бар. Әгәр машина командасын палубачылар, машиначылар палуба командасының гына тәнкыйтьләргә күнегеп китсәк, ике команда арасында ызгыш башланачак. Бу турыда да уйларга кирәк, Виктор Филимонович. Сүзем бетте. Җыелыш карарын укып, тавышка куярга дигән тәкъдим бар. Башка тәкъдим юкмы? Юк. Көн тәртибенең беренче мәсьәләсе буенча чыгарылган карарны игълан итәргә сүз иптәш Барсуковка бирелә. Барсуков карарны укып чыккач, рәис көн тәртибенең икенче мәсьәләсенә күчүне белдерде. Узган елның планын 107,8%-ка үтәгән өчен пароходчылык безгә премия биргән иде. Шул премияга культ фонд та керә. Культура кирәк ярагына тоту өчен безгә 684 сум акча куелган, диде судком председатель Винокур. Шул акчага нәрсә алырга кирәклеген бергәләп хәл итәргә кирәк. Ул акчаны путевкага күчереп булмыймы? Дип сорады икенче механик Русаков. Булмый, диде Винокур. Санаторийга барырга акча аерым статьядан түләнә. Сукач президиумга карамыйча гына кычкырды. Җыелышы ресторанга барыйк. Менә сиңа культуралы мероприятие. Без монда шаярып сөйләшер өчен җыелмадык, җитдирәк булырга кирәк. Җыелыш рәисе өстәл шакыды. Сукач урыныннан күтәрелде, ушы белән борынын тотып, бер тын уйланып торганнан соң фикерен әйтте. Черняховскийда эшләгәндә без культфонд акчасына 2 путлы 2 гер сатып алган идек. Спорт инвентарь алырга кирәк. Футбол тубы, спорт формасы алыйк, диде Барсуков. Сукач белән Барсуковның тәкъдименә каршы килүче булмады. Көн тәртибенең 3нче мәсьәләсенә күчәргә вакыт калмады. 3нче штурман белән 4нче механикның вахтлары эшкә чыгарга җыена башладылар. Өлкән механик җыелышны ябып, таралырга кушты. Коридорга чыгып тәмәке кабыздылар. Тизлекне дә арттырып, күмергә дә экономия ясарга йөкләмә алгач,
Кычыгарларга нык тырышырга туры киләчәк, диде 3нче механик Горбенко. Кычыгар Емельянов тәмәкесен еш-еш суырып алды да сөйләп китте. Екіләмә алабыз, кул күтәрәбез, ярышабыз. План үтәлми калуда кем гаепле икәнлеген беркемнең дә дөресен әйтәсе килми. Ждановтан Потига барып җиткәнче, ни кадәр тырышып пар тотсаң да, күп дигәндә пландагы вакыттан 4-5 сәгатькә алданрак килеп була. Килү белән диспетчер пароходны рейдка куя да 20 сәгать көттөрә. Безнең эшсез торуыбыз өчен диспетчер җавап бирми, ул җавап бирсә, бөтенләй башкача булыр. Диңгезчеләр коридорда шул кадәр бирелеп сөйләшәләр иде, өлкән механик күңел биреп тыңлап торды да ачулана башлады. Җыелышта авызыгызны йомып утырасыз да, тәмәке тартырга чыккач сөйли башлыйсыз. Нигә соң бу сүзләрне җыелышта әйтмисез? Диңгезче исеме әрәм сезгә. Емельянов тәмәке төтенен соңгы мәртәбә тирән итеп суырып йотты да төпчегенең утын төкереп сүндерде. Александр Владимирович, сез әйбәт кеше. Тәнкыйть өчен үч алу юк бу пароходта. Моңа кадәр мин Шахтинскийда эшләгән идем. Анда сүз әйтим дип авызыңны ачу белән маңгаеңа скандалист мөһере сугып куялар. 3нче штурман капитанның расчетыннан ялгышлык тапкан иде, хәзер ул мискенгә тын алырга да ирек бирми. Емельянов Феликс эшли торган пароходның капитаны турында сөйли иде. Бу турыда Феликстан ишеткәч, мин ышанып бетмәгән идем әле. Ул капитанның начар булуы дөрес икән дип уйлап алдым. Мине җыелышта сөйләгән сүзләрне кәгазьгә төркәп барулары каушата, диде Деремедведь. Шул өстәл башында син әйткән сүзләрне язып утыручыга карадым исә, өнем бетә. Әллә нәрсә сөйли башлыйм. Без бит кайсы җыелышта нәрсә әйтергә кирәклеген укып өйрәнгән кеше түгел. Әллә нинди ярамаган нәрсә әйтеп җибәрүең бар. Шуңа күрә авызыңны йомып утырудан да артыгы юк инде. Бу чиракта безнең күрше әйткән сүз бер алтын, әйтмәгәне 1000 алтын ди торган иде. Юк, егетләр, җыелышта бер төрле, җыелыш беткәч икенче төрле сөйләргә ярамый. Җыелышта сүзнең иң гаделе, иң дөресе әйтелергә тиеш. Черногорский тәмәке төпчеген сүндерде дә Спардекка менеп китте. Диңгезчеләр әкренләп тарала башладылар. 16-нчы бүлек. Экипаж тормышы, аның куанышы, кайгысы белән генә яшәү гади һәм җиңел. Әгәр үз куанышың, үз хәсрәтең булмаса, бөтенләй дә тыныч булыр иде. Бәхетле буласы килү тормышны катлауландыра. Коллектив теләге гади һәм табигый. Шунлыктан гел коллектив куанышы белән генә яши белгән кешенең җаны тыныч. Пароходка эләгеп йөзә башлаганда миннән дә бәхетле кеше юк иде. Хәзер инде канәгать яшәр өчен бу куанычның гына җитмәгәне сизелә башлады. Тагын нәрсәгәдер ирешәсе килә. Теләкләр һаман алда. Аларны берничек тә куып җитеп булмый. Ә узган көннәр киләчәктәге мөһим сынауга әзерләнү кебек кенә тоела. Бер мин генә шулай түгел. Диңгезчеләр сөйләшүенә колак салып тыңласаң, алар да нәрсәдер көтәләр, нәрсәгәдер чын күңелдән ышанып өметләнәләр. Бәлки яшәү үзе өмет кенәдер? Юк, алай гына түгел. Яшәү шактый катлаулы нәрсә. Аулак каютага 4-5 кеше җыелса, мауктыргыч әңгәмә башлана. Нинди генә проблемаларны чишмиләр. Ләкин нәрсә турында гына сөйләшсәләр дә, әңгәмә хатын-кыз мәсьәләсенә җитеп туктала. Егетләр швартовка авралын көтеп кызыл почмакта утыралар иде. Кемдер морякларның семья тормышыннан мәхрүм яшәүләре турында сүз кузгатып җибәрде.
Иләнсәм, ЗАГСтан кайту белән яр эшенә күчерүләрен сорап гариза бирәм, диде 3нче штурман Лагуткин. Яраткан хатыннарын ярда калдырып китеп, гомер буе ялгыз яшиләр диңгезчеләр. Я гел өйләнмәскә кирәк, я өйләнгәч бергә яшәргә кирәк. Пароход каршыларга килгән диңгезче хатыннарына карый алмыйм мин, диде матрос Барсуков. Алар миңа шул кадәр кызганыч тыела. Швартовка тәмамланганчы дулкынлануга түзә алмыйча жан бирерләр кебек. Мин дә иләнсәм, хатынымны ялгыз калдырып китә алмас идем. Дөрес аңламыйсыз сез, егетләр, диде Шәһзуарзада. Ул һәр кешегә күз йөртеп чыкты да, ашыкмыйча гына сөйли башлады. Семьялы кешегә һәр очрашу бәйрәм ул. Диңгездә чакта алдагы очрашу куанышы белән яшисең, гел хатының, балаларың турында уйлыйсың. Тормышта ачуланышкан чакта була. Ә диңгездә чакта гел иң куанычлы чаклар гына искә төшә. Ял вакытында мәшәкатькә бирелеп, хатын белән рәхәтләнеп сөйләшергә, бер-береңне назларга вакыт табып булмый. Тегесе кирәк, монысы кирәк. Шундый вак-төяк белән ял үтеп китә дә, эшли башлагач үкенәсең. Нигә хатынымны ешрак театрга йөртмәдем икән? Нигә ял иттермәдем икән дип уфтанасың. Син, Гасым Мәмәдович, тыңгысыз кеше, диде Лагуткин. Ял итүне Лохмачевтан өйрәнергә кирәк. Ял итү буенча ул профессор. Шундый күркәм, шундый ләззәтле итеп ял итә белә. Кушкан бер эшләрен башкарып торсаң, хатыннар сине атна эчендә кулга әйләндереп ташлый, диде Кычыгар Сукач. Дөм чукрак ирләр генә хатыннарыннан уңа торганнардыр дип уйлыйм. Мин аларның кара чәчлесе белән дә, сары чәчлесе белән дә торып карадым. Барысы да бер төсле. Сине буйсындыру, хезмәтче итү ягын гына карыйлар. Ә күңелләрендә ефәк күлмәк тә, алтын балдак. Синең әниң дә шундыймы, дип сорады Шәһзуарзада агарып китеп. Юк, әнием андый булмагандыр. Мин аны белмим. Солдатлар мәйетләрне арбага төягәндә, койма ярыгыннан карап торуым хәтеремдә. Минем әнием шулар арасында булган. Шуңа кадәргесе нишләптер хәтеремдә калмаган. Хатын-кызның барысы да әниләр инде, диде боцман йомшарып. Хәтта әле яңа тәпи йөри башлаган нәни кызлар да бер вакыт үзләре әни булачак. Ишек өстенә бер көтелгән кыңгырау шашынып чылтырый башлады. Радиодан өлкән штурманның Авралга чакырган тавышы ишетелде. Минут эчендә кызыл почмак бушап калды. Барысы артыннан мин дә ютка, Швартовка эше белән шөгыльләнүче матрослар янына юнәлдем. Пароход әкрен генә маяк яныннан үтеп, акватория эченә керде. Күперчектән реверс бирделәр. Судно бер тын калтыранып урынында торды да, икенче реверстан соң тагын алга таба шуыша башлады. Отдать якорь! 5 тонналы ыргык чыпылдап суга чумды. Дебер шатыр килеп якорь чылбыра сүтелә башлады. Отдать носовые! Отдать кормовые! Медведь бөтен гәүдәсе белән талпынып ярга бау ыргытты. Швартовчылар бауны эләктереп алдылар да, сөйрәп пушкага таба алып киттеләр. «На корме! Держать шпринг!» дип кычкырды өлкән штурман. Медведь белән Белаштан юан тимер арканны чыгарга элмәкләп салдылар да, үзләренә таба тарта башладылар. Эш авыр иде. Мин иптәшләремә ярдәмгә ашыктым. «Дневальный! Авралга чыгарга сезгә кем рөхсәт итте?» диде кармада эшләүчеләр белән җитәкчелек итүче Лохмачев. «Виктор Филимонович, булышсын инде», диде Медведь. «Коркынычсызлык техникасын үтмәгән ул. Ул бу булса, мине җавапка тартачаклар».
Өлкән штурман уздырган дәресләрнең барысында катнаштым дидем мин, рөхсәт итүләренә өметләнеп. Эшкә катнашырга рөхсәт итмәү мине кимсетә иде. Капитанның рәсми приказы булмый торып, рөхсәт итә алмыйм, диде штурман. Мин теләр-теләмәс кенә урта кырылмага юнәлдем. Кырылма аша үтеп, икенче трюм янына чыктым да, бакта эшләүчеләрне күзәтергә тотындым. Бактагы матрослар белән 3нче штурман Лагуткин җитәкчелек итә. Әллә тагын бер мәртәбә бәхет сынап карарга инде. Икеләнеп кенә шулар янына күтәрелә башладым. Булышыргамы исәп, Рахманкулов, диде Лагуткин. Сак бул, аркан өстеннән атлап йөрмә, аягыңны имгәтүең бар, диде боцман. Илмәкләрдән саклан. Боцман әйткән сүздән матрослар көләргә тотындылар. Мин үзем дә көлә башладым. Иптәшләрең белән җаваплы эшне бергәләп башкару шундый рәхәт иде. Берничә урыннан учым сыдырылса да, пароходны ярга беркетеп, трап төшерергә барганда мин үземне бәхетле сиздем. Трап төшергәннән соң трюм ачучыларга булыша башладым. Трюм капкачларын ачып, йөк укларын күтәреп мачтага беркеткәннән соң, башка матросларга ияреп, умывальникка кул юарга кердем. Менә дигән матрос чыгачак Рахманкуловтан, диде матрос Барсуков, күрмәмешкә салышып. Үзе теләп эшкә чыккан кешене Карлуша үлеп ярата. Умывальниктан чыкканда өлкән штурманның үзенә очрадым. Авралга чыгарга кем кушты сезгә? Бер кеше дә кушмады, үзем чыктым. Сынау тапшырмаган кешегә авралга катнашырга рөхсәт ителми. Бүген кич комиссия төзеп синнән сынау алырбыз. Хәзерләнегез. Әмма дневальный вазифасы үтәлергә тиеш. Он җиденче бүлек. Акча бирәләр, диде Анастасия Аристарховна буфет ишеген ачып. Лагуткинның өстәлендә акча саклый торган тимер сандык. Аңа янәшә арифмометр алдында экипаж исемлеге. 3нче штурман минем фамилия каршысына кызыл карандаш белән билге куйды. Мин имзамны язып, штурман кулыннан кыштырдап торган 34 унлыкны алдым һәм санамый гына кесәгә тыгып коридорга чыктым. Ни өчендер миңа вак акча кадерлерәк тоела иде. Әллә бала чакта кинога билет алу өчен бирелгән 10 тиеннәргә ихтирам белән карарга өйрәнгәнгә шулай инде. Безнең әниләр акчаны саклап тота иде. Ә без аны туздырырга яратабыз. Получка кесәмә керү белән күңел кыбырсый да башлады. Әйбәтрәк шалбар ничә сум тора икән дип уйлана башладым мин. Шалбарның Багратныкы шикеллесен алып җибәрәсе килә иде. Күлмәк тә кирәк. Мин кубриккада сугылып тормыйча туры шәһәргә киттем. Ниндирәк кибеткә керәсем, сатучылар белән ничегрәк сөйләшәсем, барысы да күз алдымда иде. Сөйләп аңлаткач, сатучы кыз тырышып күлмәк сайлый башлаячак. Коңгырт чәчле, коңгырт кара күзле егеткә менә бу карасу кызыл күлмәк килешергә тиеш ди ул. Бәясе дә 37 генә сум. Үземнең зауыклы кеше икәнлегем белән мактану өчен генә киңәшкән булып кыланам. Соргылт күлмәк килешлерәк булмас микән соң? Юк, соргылт кием кара чәчле кешегә килешә. Сезгә иң әйбәте карасу кызыл инде. Ярый, мин сезгә ышанам. Киеп карарга мөмкинме? Рәхим итегез, әнә теге кабинкада көзге дә бар ди. Күлмәкне киеп, итәген шалбарга кыстыргач, сатучы кыз янына чыгам. Ничегрәк? Нәкъ сезнең өчен тегелгән кебек.
Кыз күлмәкнең җилкәләрен капшап карый. Миңа гаҗәп рәхәт булып китә. Булды, алам дим мин. Бу күлмәккә ниндирәк чалбар алырга кирәк икән? Соры төснең аксылрагы килешәчәк ди сатучы кыз. Ул миңа 48-нче размер 5-нче буйлы чалбар суза. Мин тагын кабинага кирип чалбар үлчим. Кабинадан чыккач, безнең күзләр очрашалар. Тап-таман ди сатучы кыз, һаман миннән күзен алмыйча. Булар икесе бергә күпме тора дип сораган булам, үзем куркам. Акчам җитмәсә, бу кыз алдында хур булуым бар. Күлмәк 37 сум 40 тиен, чалбар 140 сум, 170 сум 40 тиен ди кыз, гаҗәп ягымлы итеп елмаеп. Кассадан алган чекны сатучыга китереп бирәм дә, аның кулыннан пөхтә итеп тирелгән яңа киемнәремне алам. Хыялымның шушы өлешендә кием салым кибетен күреп алдым. Кесәмне тышкы яктан сыпырып кына акчамны капшап карадым. Ничек сихерле кыштырды шайтан, эшләп алган халал акча бит. Стипендия алай матур кыштырдамы иде. Көч түгеп эшләп алган акча түгел иде шул ул. Әллә шунлыктан мин аңа әҗәткә алган акча итебрәк карый идем. Әти мәрхүм әҗәткә алу киләчәгеңне ашау дип әйтә торган иде. 47-нче елгы акча реформасы алдыннан әниемә җибәрергә мин дусларымнан әҗәткә акча җыйган идем. Әни ул акчага йортны сипләтергә тиеш иде. Менә шул чакта әтиемнең әҗәткә алу киләчәгеңне ашау дигән сүзләренең мәгънәсенә төшендем. Кибеткә керү белән ирләр киеме сата торган бүлекне эзләп таптым. 2 җуан хатын прилавкага сөялеп, таш баш балыгын ничек итеп пешерсәң тәмлерәк була дигән темага әңгәмә алып баралар иде. Прилавка эчендәгесе томалап пешерүне һәм кишердән маринад ясап шуның белән ашауны мактый. Икенчесе табада кыздыруны яклый. Әңгәмәнең бетүен 5-10 минут чамасы көткәннән соң түзмәдем, сорадым. Рәхим итеп, миңа 52-нче размерлы карасу кызыл төстәге күлмәк карап бирегез әле. Андый күлмәк юк, диде сатучы, минем якка борылмыйча гына. Ниндирәк күлмәкләр барсың, дидем мин, аларның сүзләрен бүлүемә шактый кыенсынып. Әнә барысы да әленеп тора, диде сатучы хатын, ачуын яшерергә дә теләмичә. Миңа уңайсыз булып китте. Чыннан да, мин сатучының теңкәсенә тидем булса кирәк. Мин аклана башладым. Гафу итегез. Әнә теге күлмәкне күрсәтсәгез, башкача комачауламас идем. Сатучы күлмәкне прилавкага китереп ташлады. Үлчәп карагач, моннан баш тартырга туры килде. Күлмәк кыска иде. Апа, гафу итегез. Чалбарның ниндирәкләре бар? Әнә сатучы пычмакка таба төртеп күрсәтте. Пычмак караңгы иде. Шунлыктан мин аларның ниндирәк икәнлекләрен чамалый алмадым. Ничәнче размерлары бар? 46 белән 54. Ростлары берле һәм икеле. Хәерле булсын инде. Бәлки икенче килүдә туры китереп булыр. Ждановта табылмаса, Потида табып булыр. Анда да юк икән. Одессада ни теләсәң шуны табып була диләр. Урамга чыккач, кесәмдәге акчаны тагын капшап карадым. Бу юлы акча кагазьләре ничектер өметсезрәк кыштырды иде. Он 8-нче бүлек. Жданов трамвайлары бер генә колеялы юлдан йөриләр иде. Тукталышка җитү белән трамвайлар каршы яктан килүче вагоннарның узып киткәнен көтеп торалар. Порт ягыннан килеп туктаган трамвай эченнән машинист Шмаков, Сукач һәм Емельянов килеп чыктылар. Ни эш бетереп йөрү, Габдрахман, диде Шмаков елмаеп.
Күлмәк алырга килгән идем, табып булмады. Боря, дневальный күлмәк эзли. Синең универмагта эшләүче таныш кызың бар. Әйдә, дустыбызга күлмәк табып бирик әле, диде Миша Шмаков. Шушы прохиндейгамы? Мин аңа имән табут табып бирә алам. Сукач миңа карамыйча гына янымнан узып китте. Кыланма, Борис, диде Шмаков, кочегарны куып җитеп. Габдрахман авиацияда хезмәт иткән кеше. Авиаторлар вакшыл булмыйлар. Әйдә, аңа ярдәм итик. Сукач юлын дәвам итте. Әйттем бит. Мин аңа табут табып бирәм дип. Мин саубуллаша башладым. Шмаков мине култыклап алды. Җитәр инде, тупас сөйләшсә дә, Борис начар кеше түгел, татулашырга кирәк. Әйдәгез, мин сезне татулаштырам. Бераз икеләнеп торганнан соң мин Шмаковка иярдем. Төшкә кадәр генә йөри алам, дидем мин Шмаковка. Тиздән пароходка кайтып сезгә табын әзерләргә кирәк. Получка алган көнне кем пароходта ашар дисең? Юкка хафаланма. Вахтада торучыларны Настя апа ашатып чыгарыр әле. Алтын кеше ул Анастасия Аристарховна. Сукач белән Емельянов безне көтеп алдылар да, яннарына килеп җиткәч, Шмаковны тиргәргә керештеләр. Нигә яланасың шул прохиндейга, диде Борис патша. Ул бит кубышкага акча җыя. Емельянов иптәшенә карап күз кысты. Буларга иярсәм, акча туздырырга туры килер дип курка ул. Булардан аерылып китсәм, чыннан да саран кеше дип уйлаулары бар иде. Диңгезчеләр юмарт халык, саранлыкны яратмыйлар. Саран кешене бер җирдә дә өнәмиләр. Ярый әле буларны ташлап, бер үзем кайтып китмәдем. Үзәк урам аша үтеп, без тар тыкрыкка килеп чыктык. Әллә Спартакка керикме, диде Шмаков безгә карап. Керик, бик тәмле шашлык исе килә, диде Емельянов. Шмаков аңлатырга кереште. Без премия алдык, Габдрахман. Синең беренче получкаң. Авыр эштән соң бераз күңел ачып ял итеп алуда фараздыр бит. Беренче получкасын юмаган кеше диңгезче саналамыни ул, диде Емельянов һәм миңа карап елмайды. Буларга ияреп ресторанга керсәм дә, кайтып китсәм дә начар булачак. Кергәч, кем арбасына утырсаң, шуның җырын җырларга кирәк. Кайтып китсәм, саран икән бу дип уйлаячаклар. Икеләнүемне яшерергә тырышып әйттем. Эш дип кыстамасагыз гына керәм. Борис патша белән Емельянов бер-берсенә күз кысып елмаеп куйдылар. Шмаков безне ияртеп ресторан баскычына күтәрелә башлады. Зал буш диярлек. Түрдәге өстәлдә официанткалар үзләре ашап утыра. Тәрәзә каршысындагы өстәлгә 3 ир кеше 2 дистә чамасы сыра шешәсе төзеп утыртканнар да, каклаган Азов чабагы ашап, шуны чимерәләр. Әллә үзара ярыш ачканнар инде, диде Емельянов өстәлдәге шешәләргә күрсәтеп. Көньяк бит, эссе, сусата, диде Шмаков. Без оркестрантлар өчен ясалган сәхнәчек янындагы өстәлгә барып утырдык. Безгә янәшә артиллерия лейтенанты белән яшь кенә бер кыз утыра. Официантканың берсе ашаудан туктап безгә меню китереп бирде. Шмаков менюны карарга кереште. Дүртебезгә бер шешә җитәр микән, диде ул. Сукач пырхылдап көлде. 4 үгезгә бер йотым. Син дә саранлана башладың. Төнге 12дә вахтыга чыгасы бар. Бу турыда онытмыйк әле, егетләр, диде Шмаков. Сыра гына алсак, әйбәтрәк булыр иде, дидем мин. Шмаков терсәге белән минем кабыргама төртте. Коллективтан аерылмыйк инде. Сукач өстәлдәге фужерга шәнечке белән суккалап алды. Эй, официантка, тамак кипте. Меню китергән кыз яныбызга килгәч өстәде. 4 шашлык, 4 селедка, 4 шешә. Икәү җиткән, диде Шмаков, Борис патшаның сүзен бүлеп. Ике. Официантка, кемнең сүзен тыңларга белмичә, бер тын карап торганнан соң дәфтәренә 2 цифры язып куйды. Башка закуска кирәкмиме? Соңыннан күз күрер. Арзанлы зәңгәр фрак кигән 4 кеше сәхнәчеккә менде.
Аларның берсе пианино янына утырды, икенчесе кулына барабан таягы алды, өченчесе трубачы иде. Дүртенче кеше җырчы булса кирәк. Өч аякка беркеткән микрофонга чиртеп карады да, галстук урынына таккан күбәләген төзәтеп куйды. Сукач җырчыга таба ымлап күрсәтте. Минем кореш, инглизчә җырлый. Мәскәүгә чакыралар, Ждановны ташлап китәсе килми ди. Безнең Борис белән аның фатирына да барганыбыз бар, диде Емельянов дустының сүзен куәтләп. Оркестр уйный башлады. Җырчы күзләрен акайтып бер тын залга карап торды да, гәүдәсен селкетеп җырларга кереште. Әкренләп залдагы буш өстәлләрне биләп бетерделәр. Ресторан яратучыларга гына хас эчтәлексез ясалмалык белән күңел ачу башланды. Оркестр икенче көйгә күчкәч, Емельянов урыныннан торып, офицер белән утырган кызны танцыга чакырды. Кызның гәүдәсе җыйнак һәм матур булса да, хәрәкәтләре килешсез иде. Емельянов киресенчә оста бии иде. Яныбызга официантка килеп туктады. Ул подносыннан өстәлгә тураган икмәк, селедка һәм 2 шешә китереп утыртты да, теш арасыннан гына әйтеп куйды. Шашлыкларны көтәргә туры киләчәк. Шмаков ашыкмыйча гына рюмкаларны тутырды. Диңгез тату кешеләрне ярата. Арабызда үпкә калмасын, дуслык өчен күтәрәбез. Шмаков беләгемнән тотып алды да, минем рюмканы Борис патшаныкы белән чәкештерде. Рванули, мариманнар. Өчебез белән дә чәкештергәч, Емельянов миңа карап күз кысты. Мин чыннан да Емельяновка ошый идем булса кирәк. Ул урындагын миңа табарак шуыштырып куйды. Син, Абдрахман, кычыгаркага төшкәләп йөр. Көзләрен карлы яңгырлар ява башлагач, матросларга труба, кычыгаркада Ташкент. Икенче рюмканы сәфәрдәге иминлек өчен күтәрдек. Борис белән Емельянов рюмкадагы аракының соңгы тамчысына кадәр бушатып куйдылар. Шмаков яртылаш эчте. Мин исерүдән курка идем. Шуңа күрә авызымны гына тидереп куйдым. Сукач өстәл аша үрелеп минем рюмкага карады. Миша, син татулаштырып йөрисең. Бу прохиндей безнең белән эчәргә җирәнә. Эшкешеләр бергә утырганда айнып калучыны өнәмиләр. Шунлыктанмы көчләп эчерү гадәткә әйләнеп киткән. Кыстауга җаным, тәнем, һәр күзәнәгем каршы минем. Спирт парлары канга таралып, тойгыларны тупасландырганчы кыстауга каршы торырга була әле. Башка менгәч, яхшылыкны начарлыктан айыру сәләте югала. Син үзең дә сизмичә күндәмләнеп китәсең. Емельянов тагын урыныннан кузгалды. Ул янәшә өстәл янындагы утырган кызны танцыга чакырды да, кулын кызның биленә кую белән какча гәүдәсенең авырлыгын югалтып, кыш мамыгы шикелле һавада очып йөри башлады. Емельяновның табигатендә хәрәкәт серен аңлау сәләте яши иде. Аның ярсып, әсәрләнә төшеп бию залда утыручыларның дәртләрен кабызып җибәрде. Шмаков түзмәде. Урыныннан сикереп торды. Сез сөйләшә торыгыз, диде ул. Мин дә бераз тәнемне языйм әле. Икебез генә калгач, Сукач бераз йомшаргандай булып китте. Ул миңа карап күз кысты да рюмкасына арак агызды. Ну, салдыкмы? Мин ишетмәмешкә салыштым. Сукач кычкырыбрак сорады. Гарсон, салып җибәрдекме? Син сал, минем эчәсем килми, дидем мин аңа карамаска тырышып. Җирәнәсеңме, говнюк паршивый? Аракының гына безне татулаштыра алуына ышанмыйм, дидем мин. Эч паскуда. Рюмкадагы аракы Борис патшаның битеннән агып төшеп, түшенә тама башлагач кына нәрсә эшләвемне аңлап алдым. Төк баскан зур кара йодрыктан мин читкә тайбылып калдым. Монда ярамый, әйдә чыгабыз, дидем мин. Һава җитмәүдән тончыга башлап. Сукачның үкчәмә баса язып артымнан килгәнен һәр күзәнәгем белән сизеп тора идем.
Аның спирт пары аңкыган кайнар сулышы бөркелеп муеныма килеп бәрелә дә, бәгырьләремне ачыттырып йөрәгемә үтә. Ишемдә ут яна, һәр агзам дерелди. Коридордан беренче катка төшә барган баскычка борылганда, кисәк дөнья чайкалып китте. Мә татып кара, халуй! Бер мизгел гәүдәм бушлыкта торгандай булды. Күземнән очкын бөркелеп чыкты. Дөнья юк булды. Тирә-юньгә гәүдәм идәнгә бәрелгәндә чыккан гөрселдәү тавышы таралды. Икенче кисәк. Беренче бүлек. Яшел бәрхет пәрдә салмак кына селкенеп тора. Пәрдә сул якка шуышып туктагач, иллюминатордан кергән яктылык битемә төшә. Бәрхет тукыма кире урынына шуышып кайта. Иллюминатор томалана, бүлмә эченә караңгылык иңә. Пәрдә тагын ачыла башлый. Иллюминатордан ерак таулар, тау сыртыннан шуышып барган кабарынкы ак болытлар күренә. Баш чатный, үтереп баш авырта. Колак чыңлый, сызлау маңгайдан башлана. Әйтерсең маңгай аша миемә утлы кадак кагып куйганнар. Сызлау муен сөяге буйлап төшә дә, арка миеннән аяк кулларыма тарала. Баш сызлавын бармак очларына кадәр тоеп тора. Кайда мин? Ник аяк кулларымны кыймылдата алмыйм? Бу таныш кичереш иде. Әйтерсең, шушы хәлдә мин 100 ел, 1000 ел мәңге ятканмын. Ниндидер таныш чарасызлык сыкрата бәгырне. Баш авырта. Нигә былай авырта бу баш? Кичерешләр шул кадәр таныш иде. Каян таныш миңа бу хисләр? Нигә былай миләрем чатный? Тән нигә сызлый? Тел нигә кипкән? Маңгаема кыршау суккан кебек. Башымны капшап карар өчен кулымны кузгаткан идем, авырту яшен тизлеге белән миемне айкап ташлады. Шушы авыртулардан, чарасызлыктан барысыннан да котыласы иде. Күзне йомасы иде дә, кинәт бу кичерешләрнең каян таныш булуы исемә килеп төште. Авариядан соң госпитальдә ятканда нәкъ менә шулай булган иде. Шул чактагы шикелле айлар буе сузылган йокысызлык интектерә башласа нишләрмен? Ул чакта да мизгелне уздырып җибәрү мәң газап иде. Икенче мәртәбә уянганда, 2 кешенең пышылдап кына сөйләшкәнен ишеттем. Больницада калдырмыйча дөрес эшләдек микән соң? Салсак әйбәтрәк була иде дә бит. Бер танышы, бер килер кешесе булмаган шәһәрдә ничек калдырып китәсең? Аңа уңайсыз булыр иде. Больницага затканда акт төзеп пароходчылыкка җибәрергә дә кирәк була иде. Акт төзүсәк, производство травмасын яшергәнсез дип бәйләнми калмаслар иде, диде икенче тавыш. Бу кешеләрнең тавышлары ничектер узган ерак заманнан ишетелгән шикелле тоела иде миңа. Шушы сүзләрне мин 100,000 мәртәбә ишеткәнем бар шикелле иде. Чарасызлык тагын теңкәгә тияргә тотынды. Башның сызлавына түзеп булмый иде. Аңына килә алмыйча жан бирсән нишләрбез? Андый куркыныч юк. Аның миегенә тетрәнгән. Җилкә сөяге сынганмы, тайган гынамы, анысын рентген күрсәттер. Потида мин аны рентген белән яктыртып карарга уйлыйм. Ярый, үзең кара инде. Тавышыннан бу кешенең өлкән штурман икәнлеген чамалап алдым. Икенчесе доктор Левицкий иде булса кирәк.
Ишек ачылып ябылды. Тынлык урнашты. Бу бит 4 урынлы кубрик түгел. Кайда ятам соң мин? Тагын 1000 елга сузылган вакыт узды. Һәр мизгелдең шундый таныш, ямьсез таныш булуы газаплы иде. Баш очымда ниндидер яктылып күренде. Мин күземне ачтым. Ни булды сиңа, Габдрахман? Миңа карап торган кешенең йөзе шундый таныш иде. Бу машинист Шмаков түгелме соң? Ничен аның тавышы башны авырттыра, колак чыңлый. Миңа карап торган кеше дәвам итте. Музыка туктагач өстәл янына килсәк, Борис патша бер үзе утыра. Абдрахман кая дибез? Ул әйтә, белмим ди. Аста сизелер-сизелмәс кенә машина дөбердәгәнен ишетеп алдым. Мин кайда ятам? Авызымны кыймылдатканда мием айкалып китте. Сине бер Суков каютысына күчерделәр, диде Шмаков. Тукта әле, үзең ягылуың дөресме? Без башта әллә Сукач төртеп төшердеме дип уйлаган идек. Музыка туктагач, өстәл янына килгән идек, ул бер үзе ичеп утыра. Мин Габдрахман кая дип сорадым. Ул белмим диде. Барас көтеп утыргач, Емельянов та Абдрахман кая дип сорады. Гальюнга чыгып киткәндер дип җавап бирде Борис. Син нигә дәшмисең? Башым авырта. Телемне кузгату тагын миләремне үтмәс пычак белән тунаганда итеп авырттырды. Нишләп авырта икән ул? Башың тишелмәгән синең. Бер кеше баскычтан ягылып төште дип, гардеробщик киреп әйткәч, йөгереп чыксак, аскы катның таш идәнендә син җәелеп ятасың. Син бит исеректә түгел идең. Сукач кая? Вахтада Емельянов такси чакыргач, ул сине күтәреп чыгарды. Судныга кайткач, нәрсә булганлыгын капитан үзе тикшерде. Синең ягылып төшүенә ул ышанмый. Шмаков чыгып киткәч, күз алдымда яшелле сарыллы таныш шәүләләр кыймылдаша башладылар. Һәр минут шул кадәр газаплы булып узакка сузыла иде. Күземне ачканда, аяк очымда матрос Барсуков өстемә япкан одеялны төзәтеп тора иде. Кайсы җирең авырта, диде ул, миңа таба иелеп. Мин дәшмәдем. Доктор әйтә, күп дигәндә 60 көн ятар ди. 4 урынлы кубрикта тынгысыз дип, сине шушы каютыга күчерделәр. Виктор каршыдагы яшел пәрдәне төзәтеп куйды. Ут кымышауламыймы сиңа? Кымышауламый. Сәгать 11 инде. Вахтага кадәр йоклап аласы бар. Сиңа бер нәрсә дә кирәкмиме? Утны сүндеримме? Сүндер. Берәр нәрсә кирәк булса, мине уят. Доктор сиңа кузгалырга ярамый диде. Ут сүнде. Озын караңгы төн башланды. Авариядан соң госпитальдәге 3 айга сузылган йокысыз төннәрне хәтерләтә иде бу. 4нче яртыда Викторны вахтага уяттылар. Сәгать 6да хәлемне белергә доктор керде. Эшләр ничек, парашютист? Левицкий беләзек сөягемне 2 бармагы белән басып, пульсымны тикшереп карады. Башың авыртамы? Йоклап булмый. Ми тетрәнүнең нәрсә икәнлеген беләсеңме? Беләм. Шул авыру белән мин 3 ай госпитальдә яткан идем. Доктор кинәт җитдиләнеп китте. Сиңа күп сөйләшергә ярамый. 1-2 көннән ачыкларбыз бу мәсьәләне. Доктор баш очымдагы браны яндырып, маңгайына бүркетелгән түгәрәк көзгенен утын күз алмама төшереп, нәрсәдер тикшерә башлады. Ничего, бу юлы зыянлы түгел. Атна чамасы тыныч кына ятсаң, бер ни булмас. Левицкий браны сүндерде, көзгесен маңгайыннан салды. Нишләп йыгылып киттең соң син? Җавапны әзерләп өлгергән идем инде мин. Аягым тайды. Андый әкияткә ышанырга мин бит сабый түгел. Миңа дөрес җавап кирәк. Сөйләшкәндә башым авырта, дидем мин. Ярый, борчылма, йокларга тырыш. Левицкий мендәр астына нәрсәдер тыкты. Йоклый алмасаң, шул таблеткаларны йотарсың. Сукач үзе башлады дип әйтсәм, мин ялганчы гына түгел, чын хыянәтче булачакмын. Үземне тота белергә, түзәргә кирәк иде. Минем нервларым чыдамады. Андый очракларда нык нервлы кеше җиңеп чыга. Сукачның нервлары минекеннән ныграк булып чыкты. Яктырды. Яшел бәрхет пәрдә һаман әкрен генә селкенә.
Pәрдә читкә шуышып киткәндә, кояш нурлары минем битемә төшә. Күпмедер вакыт үткәч, кояш нурлары аягым турына төшә башлады. Кемдер ишек шакыды. Каюта ишегеннән бер юлы ике баш күренде. «Йоклый түгелмесең бу?» – диде Дири медведь. «Йокламый. Аны мингерәүләткәннәр. Айный алмый ята», – диде Билаштан. Алар икәүләшеп, ятак янына килеп туктадылар да, күзем ачык икәнлегемне күргәч, елмаеп җибәрделәр. Дири медведь куеныннан чабата зурлыгы чабак балык чыгарды. «Абдрахман, шушы балыкны аша, файдасы тими калмас. Ширләгәндә, минем үземнең гел тозлы балык ашыйсым килә. Ашау белән терелеп китәм». Билаштан кәгазь төргәкне сүтеп, өстәлгә дуңгыз майы китереп куйды. «Тереләсең килсә, менә шушы саланы аша. 77 ширдән шифасы бар. Кибетнеке түгел, идән килгән». Китергән күчтәнешләрен карават каршысындагы тумбочкага яшергәч, егетләр икәүләп кәнәфигә барып утырдылар. «Егетләр синең миң селкенгән дип сөйлиләр, дөресме?» Дири медведь сабыйларныкыча көрсез күзләрен миңа текәп җавап көтә башлады. Ике генә көн элек бу егетләрне туң йөрәкле кешеләргә санап йөри идем әле. Ишетү белән алар минем хәлемне белергә килгәннәр. «Белмим, доктор шулайрак дип уйлый», дидем мин. «Миң генә селкенгән булса зыянлы түгел. Безнең класстан гел икелегә укый торган бер малай турниктан егылып мие селкенгән ие. Шуннан соң гел бишлегә укый башлады». «Гел юкны сөйлисең син, Гриша», диде Билаштан. «Мие селкенгән кеше ничек бишлегә укый алсын инде?» Бызлавыкта егылып мие селкенгәч, безнең күрше кызына врачлар бөтенләй мәктәпкә йөрмәскә куштылар. Егылганнан соң мескен хәтерсезгә әйләнде. Бүген кич үзен бер егет узатып куя. Иртәгә ул кем узаткан хәтерли алмый. Икенче көнне икенче егеттән, өченче көнне өченче егеттән узаттыра иде. Шулай мингерәүләнеп йөри торгач, кияүгә дә чыга алмый калды мескен. 3 бала тапты, кемнән тапканын белә алмады. Шуның сүзенә ышанасыңмы дип кенә башлаган иде Дири медведь, каютага Анастасия Аристарховна килеп керде. «Сез монда нишләп авыру кешене тынгысызлап йөрисез?» «Мин аңа тозлы балык китердем», Дири медведь кырын-кырын ишеккә таба бара башлады. «Мин салы китердем», диде Билаштан. «Сезгә ышансаң, авыру кеше янында да тилереп бәхәсләшә торгансыздыр әле». Настя апа аларга башка сүз әйтергә өлгермәде, тегеләр җәһәт кенә чыгып тойдылар. Настя апа ал япкычы астыннан ярты литрлы пыяла банка алып тумбочкага утыртты. «Кура җиләк вареньесы үзем кайнаткан идем. Хәзер чәй кертәм. Син борчыла күрмә тагын. Карл Янович синең урыныңа Ставбуненканы куйды. Сине больницага салсалар, дневальныйлыктан бөтенләй калудан курка». Анастасия Аристарховна аяк астындагы келәмне кагып кертте. Палубаны юып алды, тузаннарны сөртте. Зур фарфор кружкага салып чәй керткәч, аркамнан тотып күтәрелергә ярдәм итте дә үз кулы белән чәй эчерергә кереште. Чәйдән соң киренкелек бераз кимегәндәй булып китте. Баш сызлый, тән авырта, йөрәктә шатлык. Моңа кадәр пароходта ничә дустым барлыгын белми идем әле мин. Кичкә таба өлкән штурман белән докторны ияртеп, капитан Курбатов керде. «Нихәл, лошын, әтәчләнергә дә өйрәнеп өлгердеңме инде? Сөйлә, кем белән сугыштың?» «Сугышмадым, Василий Степанович, аягым тайып егылдым. Ышанырлар дип уйлый торгансыңдыр. Баскыч рәшәткәсен нигә ясаганнарын беләсеңме син? Ну, кем белән якалаштың?» Бу кешегә ялган әйтү шул кадәр авыр иде. Дөресен әйтсәң, тикшеренү башланачак. Нәрсә булганлыгы турында акт төзеп пароходчылыкка җибәрәчәкләр. Экипажда тәртип урнаштыра алмыйсың дип капитанга шелтә бирәчәкләр. Юк, әйтергә ярамый. Юк, якалашмадым, Василий Степанович. Герой. Тозлы җилнең тәмен татырга өлгермәгән сугышып йөри. Ждановта милицияга илтеп тапшырырга кирәк иде. Чиф аны иң яхшы каютага күчергән. Боцманны лоцманнан айыра алмый портка керү белән кабакка йөгергән. Кесәңдәге акчаң әтәч булып кычкырса, әти-әниеңә җибәрергә кирәк иде. Кинәт акчам исемә төште.
Ул кесәмдәме икән әле? Потига барып җитү белән әнигә җибәрергә кирәк. Ждановта чакта акчамны әниемә җибәрсәм, бу хәлгә төшми дә идем. Сукач белән сугышканнардыр, Василий Степанович. Өлкән штурман миңа таба ымлап күрсәтте. Аларның эшләре шуңа таба бара иде. Бик әйбәт эш тапкан икән, диде капитан. Төпшенеп вакыт әрәм итмик. Тикшерүче ачыклар. Монда уголовниклар тәрбияли торган җир дип уйлый торганнардыр. Йөзү эшенә лаеклы кешеләрне генә алалар. Доктор Левицкий миңа күз кысты. Мин капитанның битенә карадым. Йөзе ачулы иде аның, күзләрендә күп авырлыклар күргән, күпне татыган һәм фәни дөнья вакчылыгыннан һәр вакыт өстен булырга өйрәнгән киң күңелле шәхеснең җылы шәфкате чагыла иде. Василий Степанович, кичерегез. Мондый хәл башкача кабатланмас, дидем мин. Нәрсә кабатланмас? Син бит әле безгә бер нәрсә дә әйтмәдең. Капитан кәнәфигә җайлап утырды да өлкән штурманга карап сөйли башлады. 12нче елны мин Санта-Катарина исемле Италия сәүдәгәренең бригантинасына матрослыкка ялланган идем. Капитан Леонелли шундый саран кеше булып чыкты, көненә 3 телем сухари, 3 бөртек зәйтүн җимеше, 3 стакан әчкелт шәраб. Неапольдан генераль йөк төяп Сиднейга чыккан идек. Изге өмет борынына җиткәнче аякларыбызны көчкә сөйрәп йөри башладык. Без бер югослав матросы белән команданы забастовка ясарга өндәп карадык. Ләкин Австралиягә килеп җиткәнче беркемне дә күндереп булмады. Сиднейга кергәч, Атаназео исемле матрос югослав белән икебезне туган көнен үткәрергә тавернага чакырды. Кереп утырдык, ашыкмыйча гына салабыз. Карасак, ишек төбендә безне бөтен экипаж җыелып көтеп тора. Сезме забастовка ясарга кытыртучылар дип сорыйлар. Эләктереп алдылар да, тәкърыкка алып кереп, берничә мәртәбә күтәреп бәрделәр. Бөтен команда капитанның туган тумачасыннан җыелган булган икән. Айдан артык Сиднейда сөякләр ялганганын көтеп ятканнан соң, югослав белән инглиз шхунасына урнаштык. 2 елдан соң Санта-Катаринаны без Рио-де-Жанейрода очраттык. Экипаж үзгәрмәгән иде. Дусларыбызны җыеп, безне кыйнаган матросларның шәһәргә чыкканнарын саклап тордык та, әҗәтне мул итеп кайтарып бирдек. Капитан кашларын җыерып миңа карап алды. Ул чакта джунгли законы белән яши идек без. Хәзер бит андый чак түгел. Әхлак кодексы кабул иттек. Ә үзебез ресторанга кереп, митунгәнче салабыз. Бер тын сөйләшми утыргач, капитан урыныннан кузгалды. Чиф, Потига барып җиткәнче, бу геройның язмышын хәл итәргә кирәк. Чыгып китәр алдыннан өлкән штурман миңа хат сузды. Ждановның порт надзорында бирделәр. Вахтадан алышынгач, Барсуков ашханәдән ботка алып кереп ашатты. Аннан соң доктор кушуы буенча Дневальныйның хәлен белү өчен каютага керергә ярамый дип язып ишеккә белдерү илде. Кичке аштан соң чыннан да минем хәлемне белергә бишәрләп керә башлаганнар иде. Виктор, минем курткамның кесәләрен актарып карале, дидем мин. Барсуков рундуктан боцман биргән эш курткасын табып алып, кесәләрен актарга кереште. Кесәләрең буш синең, диде ул. Икенче бүлек. Барсуков чыгып киткәч, өйдән килгән хатны ачтым. Хат башы языгыз каршы. Сез ки чит җирләрдән нужа күреп йөрүче газиз улым Габдрахманга, без ки сезләрне бер күрергә тилмереп калучы әнкәң Миңли Фәрихәдән Бакыр тау хәтле сәлам.
Шулай ук кардәш ырудан, күрше тирәләрдән, синең хәлеңне сораучылардан, хат язучы күршең Хәйернисадан күптин күк, шуктин күк сәламнәрне таң җилләре белән сезнең тарафка җибәреп калабыз. Сәлам тамам, дөнья хәлләренә күчәбез. Үзебез сау сәламәт, хатыңны алгач, синең дә исәнлекне белдек инде. Улым, нишләп адресың үзгәрде? Шәвәли малае Тимерхан әйтә, шулай июнь азагында аларның белемнәрен тикшерер өчен балалар укытып карарга җибәрәләр ди. Укытучы Фатима әйтә, нишләп Әдиссегә җибәрерләр икән? Әдиссе Мәскәү ягында түгел бит ул ди. Быел да җәйге каникулга кайтмадың, инде хәерле булсын. Җәйгә кайтырсың дип, Турай базарыннан каз сатып алып каклаган идем. Кайтмагач, аңга тыгып куйдым. Кыртламаса ярар инде. Дөнья хәлен белеп булмый. Кайтсаң, озактыр дип бер дә кыстамас идем. Үз башыңны юып биреп, мунча ягып кертсәм, бергәләп сүләшә чәй ичеп алсак, шуңа да риза булыр идем. Күрше Мөкаддис әйтә, 6 бала үстереп, тиле катын шикелле бәләкәй арба тартып, утын ташып йөрисең ди. Быел баздан бәрәңге чыгарганда билемне кузгаттым да кәҗәмә пишән әзерли алмадым. Хәерле булсын, сатармын инде. Хәердән сөт китерсәләр генә гәрләндерер. Фатима кияүеннән уңмады, бигешә, кайтып тавыш куптара, кайчагында мискин качып кына килеп идәнемне юып су кертеп китә. Быел да кайтмасаң, күрә алмый калырмын дип куркам. Алла сакласын. Синең кіндек әбиң Шәрифулла корткасы моннан бер атна элек гүриясе булды. Хат яздыручы әнкәң Миңли Фәрихә. Хат язучы Әхмәдуллина Хәйерниса дип белерсең. Кыйтмир. Барсуков күрмәсен дип, йөземне переборкага таба бурып яттым. Бу хат аңын югалткан кешегә сипкән салкын су шикелле айнытып җибәрде. Чуалчык хисләремне йырып чыга алмыйча, күпмедер вакыт яшелгә буялган стенага карап яттым да иллюминаторга таба борылдым. Тау битенә урнашкан ял йортларның ерак утлары җимелди. Пароходның тимер тәнен дулкын ялый. Мин ялгыз. Мин туган авылымнан еракта. Бала чактан алып армияга киткәнче, әниемнең ял итәргә утырганын хәтерләмим мин. Ял дигән сүзнең мәгънәсен белми дә торгандыр ул мискин. Көтү кайтырга ярты сәгать чамасы кала, капка шыгырдап ачыла. Утауда җыйган бер күтәрәм сарутны җилкәсенә салып, әнием кайтып керә. Сарутны төз лапас түбәсенә таратканнан соң, игә керешли, аның уң кулында бер кочак утын, сул кулында баздан алып чыккан бәрәңге була. Эшкә китәр алдыннан юып белгән керләрен алырга чыкканда, аның учагында чытырдап кайын чыбыгы янганын күрәсең. Ә көтү каршылаганда, агач табакка бүленгән ума чашы өстенә укылауны аркылы куеп, ашъяулык ябып куелган була. Сыер саклап кайтканда, әниемнең өлгер куллары минем чалбарымның тишек төзе тирәсендә хәрәкәтләнәләр. Төн урталарында күзеңне ачып карасаң, аның кул башына кадәр сызганылган шәрә беләкләре күәз чиләгендә бии. Иртән йокыдан уянганда, эшкә киткәнче пешереп мендәр астына тыгып калдырган җылы бәрәңге көтә иде безне. Хәзер инде мин аның елмаюын да оныта башладым, ә куллары һаман күз алдымда. 17 ел янында яшәп, әниемнең кәефе ничегрәк булуын хәтерли алмыйм мин. Ә аның тамырлары беленеп торган җылы кулын төшләремдә күрәм. Утау вакытында аның бармаклары кара су яшькелт төскә керә иде. Йын өрләгәндә чилемчеләрнеке шикелле саргайган була. Киндер сукканда бармак тиресе ашалып чыга. Кардан ачыла гына башлаган кырдан ишегән бәрәңге җыйганда,
Әниемнең бармакларына күгәрчен тәпие төсе керә. Дөрес, әти исән чакта әнием елмая да көлә дә иде. Көлгән чакта аның инҗе кебек ак тигез тешләре күренә. Аның тешләрен мин төштә күргән кебек кенә хәтерлим, ә кулларын онытырга теләсәм дә оныта алмыйм, көчем җитми. Шул куллар гомер буе кайнар шелтә булып күз алдымда торачак. Баш сызлый, тойгыларым 1000 еллык сыкрану кичергән шикелле газапландырып әрниләр. Бер генә минутка булса да күзне ябып онытыласы иде. Күз алдымда яшькелт шәмәхә шәүләләр кыймылдый. Күңелдә бушлык, җан әрнеткеч авыр бушлык. Доктор Левицкий одеялымны ачып, уң кулымны эзләп тапты. Күлмәк җиңен сыпырып, җилкәмә кадәр күтәрде, кул башымның тышкы ягына ниндер салкын нәрсә тигезеп бераз ышкыды да тәнгә шприц энәсен кадады. Йокларга тырышы Рахманкулов. Барсуковны уятмас өчен доктор аяк очларына гына басып каютадан чыгып китте. Тышта, стена артында су шаулаганы ишетелә. Машина тавышы һаман тыныклана. Йөрәк тибүе сизелеп шигәләргә күтәрелә. Ниндер талгын рәхәтлек. Гәүдә әбиләр чуагы вакытындагы сарылган үрмәкүз җебе шикелле матди авырлыксыз. Менә мин әкрен генә һавага күтәрелә башладым. Аста бушлык, колакка сизелер-сизелмәс кенә скрипка уйнавы ишетелә. Тавыш һаман ярагая. Уянып киткәндә пароход Потида тора иде. Хәл юк. Баш һаман авырта, ә күңелдә яз ае. Күкрәк эчендә әле моңа кадәр татып карамаган талгын рәхәтлек. Хасталанып ятуның да бер уңай ягы бар. Таза чакта дөнья мәшәкате яшәү кадерен, аның тәмен каплап китә. Дуслар якынлыгы гади бер тиешлек кенә булып сизелә башлый. Авырып ятканда, дөньяга яңа килгән шикелле булып яңарып китәсең. Ширләве рәхәт иде, шунысы кыен. Табиблар күбәя башлады. Өченче бүлек. Мин авырып ятканда, табак савытны Ставбуненко юган, каюталарына ул җыештырган иде. Аның урынына куярга кеше булмагач, Ставбуненконың эшен боцман белән артельщик үз өсләренә алганнар. Сукач белән якалашу иптәшләремә дә авырлык китерде. Диңгезчеләрнең берсе дә миңа ачуланмый. Киресенчә, яхшылык күрсәтә алуларына алар шатланалар шикелле. Кичләрен боцман хәлемне белергә керә. Каршыма килеп утыра да, кызамык белән авырган сабыйга әкият сөйләгән шикелле үзенең күргәннәрен сурәтли башлый. Менә бүген дә Шахзуарзада быштым гына килеп керде дә, каютада кеше юк икәнлеген күргәч, урындыкка барып утырды. Ул инде душка кереп юынып чыккан, өстен алыштырган, эш вакытындагы җитдилеген ташлап, кәефен ял итүгә көйләп җибәргән. Шушындый чакларда безнең боцман бәйрәм көнне гаеткә җыенучы ак сакалларга охшап китә иде. Гасыйм Мәмәт улы бер тын җитди генә тыңланып утырды да сораштыра башлады. Башың һаман авыртамы? Хәзер алай ук түгел инде. Дару эчмә, Габдрахман. Бар хасталану дарудан. Мин бәләкәй чакта безнең авылда даруның нәрсә икәнлеген белмиләр иде. Ширнең дә нәрсә икәнлеген белүче юк иде. Шир бөтенләй юк иде дисәм, ялганчы булырмын дип куркам. Ул чакта 3 төрле авыру бар иде. Бүсер чыгу, аш үтмәү, яман шеш. Байларда башка төрлерәк шир иде.
Бирен хастасы, баш авырту, тын бету. Дару күбәя башлагач, авырулар да күбәеп китте. Халык дару үзе терелтәдер дип алдана. Ә бит дару сәламәтлекне бер урыннан икенче урынга күчереп кенә йөртә. Әйтик, синең башың авырта. Доктор сиңа баш авыртканда эчә торган даруны бирде ди. Менә шул баш авыртканда эчә торган таблетка синең ян башыңдагы тазалыкны башыңа күчерә. Башың авыртудан туктый, ян башың сызларга тотына. Хәзер инде ян башыңны төзәтергә кирәк бит. Доктор сиңа тагын таблетка өсти. Юк, минем гомеремдә дару эчкәнем юк. Шунлыктан хасталанганым да юк. Боцман ышандыра алдыммы икән дип бер тын миңа карап тора. Бәлки, киресенчә, бер мәртәбәдә авырып карамаганга дару эчкәнегез юктыр. Алай түгел. Дару эчмәгәнгә ширләгәнем юк. Боцман мыштым гына урыннан торды. Ишекне ачып карады, иллюминаторның пәрдәсен төзәтеп куйды да, куйыныннан бер шешә чыгарды. Син, Габдурахман, менә моны эчеп кара әле. Гасыйм Мәмәт улы тамчылап кына стаканга куйы яшел сыйыклык салды. Эчкәндә тыныңны ала күрмә. Нәрсә соң ул? Дару. Соң бит үзегез әлегенә бөтен авыру дарудан дидегез. Бу бит заводта ясаган дару түгел. Бу теге Абугали Сина заманынан калган бәлзәм. Халык медицинасы. Ресторан фаҗигасыннан соң авызыма бер тамчы капмам дип ант итә язган идем. Дарудан да баш тарттым. Кирәкми, Гасыйм абый. Мин нәзер әйттем. Юләр, бу бит хәмер түгел. Тереләсең килсә, эш. Шикләнмәскә тырыш. Шикләнүнең зыяны бар. Абугали Сина шулай дип эшертә торган булган. Мин хәзер ут белән су арасында. Эчмәсәң, өлкән кешенең хәтере калуы бар. Эчсәң, нәзер бузыла. Ихтияр көчең җитмәгән чакларда компромисс ясарга ашыгасың. Бу бит алкоголь түгел дип үземне юаттым да, бәлзәмне йотып җибәрдем. Лепкәмә шукмар белән китереп кундырган шикелле иде. Күзләремнән бер көлтә чаткы бөркелеп чыкты. Аш казаныма бер сусқы утлы күмер тутыргандай булды. Тын алыр хәлгә килгәч сорадым. Нәрсә бу? Сер. Шахзуарзада як-ягына каранып алды. Син шанычлы кеше, сиңа ачарга була. Монда яшь Әстерхан чикләвеге, бал, сарымсак, тархун үләне, мумия, юлбарыс сүйегенең көле, андыс тамыры. Шуларның барысында бергә кушып, 7 ай грузин чачысында тоттым. Доктор керсә, аңа таба карап сулама. Иртәгә тагын бирермен. Аш казанындагы кайнарлык кан тамырларым буенча тәнемә тарала башлады. Баш авырту басылганда итте. Шуңа карамастан бу агуны икенче мәртәбә дарга асабыз дисәләр дә эчмәс идем. Рәхмәт, Гасыйм абый. Бер үчүдә үк файдасы тиде инде. Терелә башлаганымны сизәм, дидем мин. Кемдер ишек шакыды. Боцман шешәсен куен кесәсенә яшерде дә, саф һава кирсен өчен иллюминаторны ачып җибәрде. Үзе керүчегә ишек ачып, кинәт юк булды. Каютага керү белән доктор Левицкий иснәнеп алды. Теге гомеопат сиңа берәр нәрсә эчермәдеме? Доктор ишеккә таба ымлап күрсәтте. Юк, эчермәде. Бирсә дә эчмә. Карт диңгезчеләр грузин чачысыннан төнәтмә ясап даваланалар. Судно врачлары авыру кешене сирәк күрәләр. Левицкийның белеме дә, тәҗрибәсе дә зур иде. Аңа бары тик авырулар гына җитми. Дистәдән артык авыруны терелтерлек энергиясын Борис Яковлевич миңа гына тота иде. Мин терелгәч, даваларга кеше калмас дип куркыпмы, доктор соңгы көннәрдә бигрәк тә тырыша. Ул укол кадарга шприц әзерли башлады.
Борис Яковлевич, boshim og'ritmay hozir. Tirildim endi. Ayda adabiyat turunda сөйлешик. Davay shalvaringni tushir, dedi doktor yovuzroq ko'rinarga tirishib. Adabiyat lashtitin keragindən ortiq sotqonga ko'ra gemoglobining kritik nuqtaga жеткен endi. Büyük kishilarning gemoglobinlari gil meniki shekilli bo'lgan, dedim men shprits inasin tanima qadalganini sezib. Alay bo'lg'ach, sening ajaling da shularniki shekilli bo'lar endi. Bayron, Alexander Pushkin, Mikhail Lermontov nechega qadar yashay olganlar, a? Menim gemoglobinim g'ina ularniki shekilli. Yozmishim Sovet soba jiyishtiruvchilarniki kibik bo'lashaq. Men eng buyuk totar shoiri kim ekan bilmim. Ammo onun yashli fojiali o'lim bilan vafot bo'lganini ayta olam. Shin shoir uzoq yashay olmay. Bizning Abdulla To'qay to'shagida yotib o'z ajali bilan o'lgan. Necha yoshinda? 27da. 27dagilar ajal yetgandan o'lalarmini? Levitskiy menga ortiq talantli kishilarning nilikdan yashli vafot bo'lishlari turida o'zi ochgan teoriyani anglatirga tutindi. Doktor teoriya shigarga yarata turgan kishi edi. Dördüncü bölük. Üç türlü davanın bilmem qaysı şifalaraq bulgandır. Levitskiyning ukollarımı, Botsmanning balzamimi, alla dengiz havasının faydasımı? Potidan qo'zg'alganda men ishima tutingan edim endi. Menim talinkalar yuganimni kuzatib turgan doktor falsafa qo'yirdi. Shaxs g'ajab qatlovli narsa ul Rahmanqulov. Gil ikki turli kishi orasida g'ajab zo'r o'rtaqlik bo'la. Egizaklar orasidagi ayirmani soniy boshlasang, shigina chiqa olmassan. Shaxs unikum ol. Ko'p o'zinchaliklarin adam bolasi o'zi bilan go'riga olib ketadi, anday sifatlar boshqa bir martabada qabatlanmay. Kvazi galaktika yulduzlarin yonimizda yashovchi kishidan yaxshiroq bilamiz biz. Senda da, menda da kelajaqdagina ishga oshirilib mumkinliklar bor. Shuluq vaqtda bugungi kunda ishga yaramaslik bo'lib iskirgan salatlar da ko'p. Mana shuni anglamau bizning uchun zo'r tragediya. Zo'r tragediya Rahmanqulov ko'ringan motorlig'idan motorroq, ko'rsatgan salatidan salatlarak shaxslarni ikki turga bo'lib, bulara yaxshi, atigilari noshar deb primitivlashtiruv yashaybizda. Ko'rarsang, kelajaqda eng salatli g'olimlar g'umrlarin shaxsning o'zinchaligini o'rganishga bag'ishlayashaq. Levitskiy yanıma kelib, yo'g'on talinkamni qaradi. Soda qizg'anma, moya yo'li bitmagan dedi u falsafadan talinka yo'g'iga ko'chib. Onun qatlovli filosofiyadan kenet g'adishinbarlikqa tushuvi sayr bo'lib ketdi. Shaxs unikum dedim men. Bir kishi yo'g'on talinka bir vaqtda da boshqalarni qanoatlantirmas. Oshxonaga radiostansiya nachalnigi Milovanov kelib kirdi. Donliqli Italiya layneri Andrea Doria batqan. Nishlab batqan deb so'radi matros Bursukov. Shved tankeri Stockholm bilan berilishganlar. Kishilarini qutqara olganlarmi? Dedi doktor dulqinlanib. Ekipaj chlenlarin passajirlarni vertolyot bilan Nyu-Yorkka tashaganlar. Radist chiqib ketdi. Doktor hamon burshilgan holda ishing bitgach, men senga Andrea Doria laynerining fotosini ko'rsatarman hali dedi. Doktor chiqib ketgach, bufetni jiyishtirdim, oshxonaning palubasini yuvib oldim, onlari Levitskiy yoniga kirdim.
Борис Яковлевич өстәл янында ниндидер калын дәфтәрләр актарып утыра иде. Минем якка борылып карамыйча гына әйтте: "Иң зур кораблар исемлегенә кергән икән. Италия пассажир лайнерының флагманы. Күпме торганы күрсәтелмәгән, аның салоннарындагы данлыклы итальян рәссамнарының картиналары гына да берничә миллиард лир тора диелгән. Ллойд бюллетенен табып, тулырак мәгълүмат алырга туры килер." Сез баткан кораблар турында мәгълүмат туплыйсызмыни, Борис Яковлевич? Барысында түгел, хазина белән батканнарын гына. Андреа Дориада пассажирлар сакларга тапшырылган алтын көмеш тә җитәрлек булгандыр. Судныга утыру белән кыйммәтле әйберләрен сейфка биклиләр бит алар. Пароход белән бергә баткан кешеләр кызганыч иде миңа. Халакәткә очраган карап турында ишеткәч кенә үзеңнең су өстендә яшәүең турында уйлап куясың. Башка вакытта астыңда тирән упкан, шул упкыннан сине шәнче бармак калынлыгы гына тимер корпусы айырып торганлыгы искә төшми. Авиациядә дә авария булган көннәрдә генә самолетның биеклектә очуы, шул биеклектән егылып төшсәң, сөякләреңне җыеп алуы гына да кыен икәнлеге турында уйлап куя идек. Берничә көннән курку тагын онытыла. Тагын мәңге яшәрмен дип ышанып, ваемсыз гына оча башлыйсың. Радисның хәбәре күңелгә шом салып куйды. Андый хәл бик еш булмый торгандыр бит, дидем мин, борчылуымны сиздермәскә тырышып. Еш булмый. Соңгы елларда Ллойд бюллетенен караганым юк иде. Моннан 4-5 ел элек елына 3000 тирәсе кеше бата иде, диде Левицкий. Шулар арасыннан хазина белән батканнарын гына сайлап аласызмы, дидем мин. Әйе. Бүйек географик ачышлар чорыннан башлап җыйган мәгълүматлар миндә хәтсез генә. Борынгы тарих чорындагыларны гына җыясым калды. Доктор миңа кызыл тышлы калын дәфтәр сузды. Кызыксынсаң, кара. Дәфтәрнең беренче битенә данлыклы инглиз клипера Катти Сарк сурәте ябыштырылган иде. Икенче битне ачып укый башладым. 1595 елны Үзәк Америкадан бүгенге көн бәясенә куйганда 3 миллиард франк алтын төяп, Испанияга кайтучы галеон Санта-Маргарита, Флорида ярымы атавының көньяк көнбатыш ярлары буенда баткан. 1598 елның 4 июлендә хәзерге курс белән 7 миллиардлык алтын төяп Испанияга кайтучы Сан-Фернандо исемле карапны көчле давыл вакытында Кече Антил атаулары янында дулкын каплап киткән. 1628 елның 8 сентябрендә торнадо давылына очрап, Испанияның 8 галеоны һәлак булган. Шул карапларының трюмнарында 13 миллиардлык алтын төялгән булган. 1679 елның 12 августында Көньяк Америкадан миллиард ярымнан артык франклык алтын һәм асыл ташлар төяп, Испанияга кайтучы Санта-Паула исемле карап Кариб диңгезендәге Пинос атау янында мәңгегә Нептун патшалыгына киткән. 1680 елның 13 августында конкистадорлар талап җыйган 5,5 миллиард франклык алтынны трюмнарына төяп, Испанияга кайтып килүче Санта-Крус исемле карап, әле һаман Санта-Елена борыныннан 15 миль ераклыкта су астында ята. 1715 елның 21 апрелендә Маракайбо портыннан кузгалганда Сан-Доминго карабының трюмнарында 3 миллиард франклык алтын булган. Ул карап көчле шторм вакытында трюмнарына су кереп, Пинос атавы янында баткан. Дәфтәрнең 3-нче битенә җиткәч, мин түзә алмыйча доктордан сорадым. Әкияттер бу, Борис Яковлевич. Шул кадәр алтын чын булмас инде. Мин бит аны кешеләрне ышандырыр өчен җыймадым. Һәр мәгълүматның астына кайсы архивтан алынганлыгы турында язып куелган.
Колониаль администрация метрополияга күпме байлык озатылганын бик җентекләп теркәп барган. Ул алтыннарны каян тапканнар соң? Көньяк һәм Үзәк Американы яулап алу тарихын белмисеңме син? Кортес белән Писсаро җитәкчелегендәге конкистадорлар явы турында да укыганың юкмы? Писсаро инклар патшасын әсир итеп ала да, әгәр синең халкың менә шушы сарайны түшәменә тигәнче алтын белән тутыра алса, син азатлыкка чыгарам ди. Патша үзенең халкына илдәге бар алтынны шул сарайга ташырга буйрык бирә. Сарай яртылаш тулгач, алтын бетте дип әйтәләр. Писсаро көмеш ташырга буйрык бирә. Көмеш белән дә сарайны тутырып җиткерә алмыйлар. Писсаро инк патшасын җәзалап үтерә. Мин укыган карапларның барысы да Испаниянеке булганнармы? Испаниянеке. Мин һәр илнекен аерым җыям. Левицкий саквояждан башка дәфтәр чыгарды. Булса Англиянеке, менә монысы Голландиянеке, Франциянеке, Германиянеке. Доктор дәфтәрләрне алдыма өеп куйды. Мин Англия караплары төркәлгән дәфтәрне ачтым. Мәшһүр инглиз пираты Фрэнсис Дрейк Көньяк Америкадан Европага алтын тияп кайтучы испан галеоны Коко Фуэканы Перу ярлары буенда абардажга алган. Карапның экипажын кырып ташлаганнан соң, пират алтынны үзенең Golden Hind исемле бригантинасына ташыткан. Йөкне күтәрә алмыйча бригантина бата башлагач, аны коткарыр өчен берничә тонна алтынны диңгезгә ташларга мәҗбүр булганнар. Шул талап алган алтынның диңгезгә ыргытылган өлеше генә дә берничә миллиард фунт стерлинг дип билгелиләр экспертлар. 1669 елның март башында данлыклы инглиз пираты Генри Морган Панаманың көнчыгыш яры буенда 5 испан галеонын батыра. Караплар һәм аларның командалары белән бергә 5 миллиард алтын су астына чума. Бу дәфтәрдәге алтыннар канга буялган иде. Мин аны тиз генә ябып икенчене алдым. Бөек Француз революциясе башлангач, Людовик 16 дәүләт казнасындагы алтыннарны һәм королева Мария Антуанеттаның асыл ташларын Телемак исемле фрегатка төяп чит илгә озатмакчы була. 1798 елның 1 августында француз флагы астында йөзүче Ориент исемле фрегат Сен-Жан-де-Левалет рыцарьлар орденының алтыннан ясалган ритуаль әсбапларын Мальта атавыннан Европага илткәндә Төньяк Африкадагы Абакир култыгында һәлак була. Уникаль эшләнеш хакын искә алмаганда да, андагы алтын берничә дистә миллионлык булган. Французларның алтын югалту тарихы Дюма романнарындагы маҗараларга охшашлы иде. Миңа ничектер кызык булып китте. 1716 елны изге өмет борыны янындагы ашхана култыгында Голландиянең 42 фрегаты бата. Эскадра белән 43 миллиард франклык алтын су асты патшалыгында кала. Дәфтәрне ябып тизрәк алдымнан этебрәк куйдым. Суга баткан хәзинәләренең шәүләләре күземә күренә башлаган шикелле тоелды. Америка алтыннары турында да укып кара инде, диде доктор яшел ташлы дәфтәргә күрсәтеп. Америкалыларның хәзинә трагедиясе бизнеска бәйләнешле. Мин яшел ташлы дәфтәрне ачтым. 1898 елны Клондайктан алтын эзләүчеләрне төяп кайтучы Гумбольдт исемле пароход Окленд портына кергәндә алтын капка култыгында су асты кыясына бәрелә. Кесәләренә, бил бауларына, аркаларына аскан капчыкларга алтын тутырган пассажирларының берсе дә ярга йөзеп чыга алмаган. Кара тышлы дәфтәрдә Германия югалткан алтыннар төркәлгән иде. 1854 елда Ганс Герман атлы бер карак Һиндстаннан данлыклы храмын саклаучыны үтереп, Будданың маңгайына таккан җир йөзендәге иң кыйммәтле бриллиантны урлый.
Европаға кайткач, Ганс аны Австрия императорына сота. Каракны бандитлар үтерә. Бриллиант император кулыннан принц Максимилианга күчә. Максимилиан Габсбургны Мексика тәхетенә утырталар. Австрия принцын диктатор Порфирио атып үтерә дә бриллиантны үзенә ала. Порфирио аны Мексикада калдырырга курка, Европага озатканда җир йөзендәге иң кыйммәтле бриллиант Америка ярлары буенда Мерида пароходы белән бергә бата. Җитте, дидем мин дәфтәрне ябып. Озаграк укысам, алтын бизгәге тота башлавы мөмкин. Мондый укуның нервларга да зыяны бардыр. Шул кадәр алтынның чыннан да булуына ышанасызмы соң? Левицкий рундугын ачып кечкенә генә блокнот чыгарды. Миндә кайсы гасырда күпме алтын чыгарылуы турында мәгълүмат бар. 16-нчы гасырда 763 тонна чыгарылган, 17-нче гасырда 914 тонна, 18-нчедә 1890 тоннага җиткерелгән. 19-нчы гасырда драгалар һәм химия методлары куллана башлагач, барлык илләр чыгарган алтын 11616 тоннага җиткән. 20-нчы гасырның 50 елы эчендә Советлар Союзында чыгарылган алтынны исәпкә алмаганда 50 000 тоннага якын алтын әзерләп өлгергәннәр. Мин дөнья күләмендәге иң зур самородоклар турында да мәгълүмат җыйдым. Алтын табу тарихындагы иң зур самородокны Австралиядә тапканнар. Аның авырлыгы 285 килограмм булган. Аңа хәтта исем дә кушканнар. Ул самородок Холтерман ташы дип атала. Кичке табынны әзерлисе булмаса, мин докторны төн урталарына кадәр тыңлый алган булыр идем. Икенче көнне ашханәдә эшемне бетерү белән тизрәк доктор янына йөгердем. Левицкий мине елмаеп каршы алды. Борис Яковлевич, мин кичә теге су астында калган хәзинәләрне күтәрү турында уйлап яттым. Ну, нинди нәтиҗәгә килдең? Махсус экспедиция оештырырга иде. Левицкий сыңар аягы белән титаклап рундук янына килеп туктады да, гарип аягына протез эләктерә башлады. Доктор рундуктан күн саквояжын чыгарды һәм аннан 8гә бикләнгән кагаз алды. Сиңа кадәр бу турыда уйламаганнар дип беләсеңме әллә? Менә су асты хәзинәләрен төшергән карта. Мин аны Сан-Францискода торганда чакта $4 сатып алдым. Картада булгач, бигрәк тә яхшы дидем мин, шатлыгымны яшерә алмыйча. Дон Кихот син, Габдрахман. Ул байлыкларны күтәрергә мөмкин булса, капиталистлар авызларын ачып карап торырлар иде ди. Аларның күбесен ком басып киткән, агым төрле якка таратып ташлаган. Кайсылары водолазлар эзли алмаслык тирәнлектә яталар. Шул хәзинәләрне күтәрү өчен түгелгән акчаны су астына чумып, эзләнгән чакта һәлак булган кешеләрне төрки башласаң, тагын бер дистә дәфтәр кирәк булыр иде. Алай булгач, сез үзегез, Дон Кихот, пүчтәк эш икәнлеген белә торып, нигә соң аны җыеп йөрисез, дидем мин. Әдәм баласы түккән көчнең кайларга китеп исраф булганлыгын беләсем килә. Су астында калган хәзинәләр турындагы мәгълүматларны төркәп бетергәч, сугыш вакытында тармар ителгән байлыклар турында хәбәр җыя башлыйм. Мин докторга Стромынкада безнең белән бер бүлмәдә яшәгән коллекция җыючы Мыштаков турында сөйләдем. Доктор мине күңел биреп тыңлаганнан соң, гел файда китерә торган эш турында гына кайгыртып торсаң, яшәүнең кызыгы бетәр иде, диде. Шундый көлке мавыгы белән яшәүчеләр тормышны бизәп торалар. Без андый кешеләрне юләргә саныйбыз. Ә бит музейларның күбесе шундый мавыгчылар җыйган экспонатлардан оештырылган. Син домино уйнауга елына күпме вакыт киткән уйлап кара әле. Әллә штит сатып утыруга? Левицкий тәмәке кабызды. Аның куллары калтырый иде. Тәмәкесен тартып бетергәч, төпчеген көл савытына салып изде. Урыныннан торып,
иллюминаторны ачты. Бу дөньяда коллекция җыймаган кеше аз. Обыватель шын коллекционерлардан көлсә дә, җыю эшен бер дә артка ташламый. Берәүләре мал җыя, икенчеләре дан, өченчеләре өстенлек, хакимлек һәм башкалар. Чыннан да, кымсызлыкка бәйләнешле нинди генә кабахәтлек юк. Маугу булгач, аның сәбәбе дә бардыр бит. Кымсызлык кешене сукырайта. Кымсызлыкның микробларын эләктергән бәндә тыела алмый башлый. Аның күзе акайган була. Җыйган нәрсәсенең җәмгыятькә файдалымы, түгелме икәнлеген дә белә алмый ул кымсызланып киткәч. Доктор бу турыда озак сөйләде. Утырыгыз, Рахманкулов, диде капитан, комсоставны киңәшмәгә җыйганда гына утырыша торган өстәл янына күрсәтеп. Өлкән штурман сез язган рапортны китерде, анда аңлашылмаган урыннар бар. Курбатов урыныннан кузгалып, иллюминаторга карап алды. Гирокомпас репетиторына күз салгач, сөйләшү трубкасын ирене янына китереп, мостикка дәште. Рульда кем тора? Күперчектән аңа нәрсәдер әйттеләр. Үтереш борынын узгач ясарсыз экспериментыгызны, әлегә курстан 1 метрга да тайпылмагыз. Каршыма килеп утыргач, Курбатов бер төн миңа карап торды. Менә бу урында әйткәнсез сез, Рахманкулов, капитан өстәлдә яткан рапортка төртеп күрсәтте. Ресторанга беренче получканы юарга кирдек дигәнсез. Бусына ышанырга була. Соңгы вакытта шушындый кыргый гадәтнең тарала башлаган беләм. Без яшь чакта беренче получкадан үзебезне тәрбияләп үстергән әти-әнигә бүләк ала идек. Белмим, сезнең буын комсызланыпмы, беренче получканы тизрәк үз карынына яшерүне карый. Шушы уңайдан машинист Шмаков безне кычыгар сукач белән татулаштырмакчы булган иде дигәнсез. Бусы да ялган түгел шикелле. Сезнең ул кычыгар белән якалашуыгыз турында бригаз миңа әйткән иде. Тәртип урнаштыру максаты белән булгач, шара күрмәдем мин ул чакта. Мине менә бу урынны ачыклыйсым килә. Баскычтан төшкәндә аягым тайып егылдым дигәнсез. Баскыч тоткасы юк идеме анда? Бар иде, Василий Степанович. Алай булгач, нишләп баскычка егылмыйча, беренче катның идәненә шәшелеп барып төштегез? Анысын хәтерләмим, дидем мин, кызара башлаганымны сизеп. Рахманкулов, мин сезне карар чыгарыр алдыннан мәсьәләне ачыклау өчен чакырдым. Капитан гел минем күземә карап торырга тырыша иде. Узган төнне Керчь бугазы аша үткәндә, ул таң атканчы күперчектән төшмәде. 40 елга сузылган йокысыз төннәр, баш өстендә асылынып торган җаваплылык капитанның йөзенә җирчек буразналары калдырган. Бәлки һәр җирчекнең үз тарихы, аны барлыкка китергән катлаулы вакыйгасы да бардыр. Ресторанга кергәндә сез сукачны дошман күрә идегез бит, әйеме? Әйе. Алай булгач, нигә именно сукач белән чыктыгыз? Ул чакта Шмаков белән Емельянов танцыда иде. Чыгуның максаты нәрсәдә иде? Һава суларга чыктык. Рахманкулов, мин яшәүнең ачысын да төшесен дә татыдым. Әзрәк кешеләрне аңлау дәрәҗәсенә дә ирешә алдым. Ләкин 64 яшемә җитеп, алдашуга күнегә алмадым. Җөнем сөйми минем алдашкан кешене. Башка сүзем юк, Дневальный. Тотмыйм. Курбатов урыннан кузгалды. Минем дә түзәр хәлем калмаган иде. Бу кешегә әйткән һәр ялган сүз кире үземә шәшрәгән пычрак шикелле вөҗданыма килеп бәрелә иде. Белмим, Василий Степанович, хәзер аңлыйм, ул чакта мин үземне башкача тота алмадым. Баскычтан мине сукач төртеп төшерде. Ник соң шулай дип язмадыгыз? Җавапка тарттырырсыз дип курыктым. Гаеп сукачта булгач, нишләп курыктыгыз?
Кабахат сүзләр әйтеп мине эчәргә мәҗбүр итә башлагач, мин аның битенә аракы сиптем. Бу версияңдә ялган түгелме, Рахманкулов? Түгел. Ант итәм. Булды, мин сезне тотмыйм. Чыгарган карарны сезгә өлкән штурман җиткерер. Мин палубага чыктым. Диңгез нинди киң, һава иркен, саф. Ләззәтлән, яшә. Ниндидер каһәрле көч ызгышка китереп тоташтыра да, хәтер калу, үч алуның тар тимер рәшәткәләре эчендә тынчулыкта яшәтә. Нинди авыр киртәләр аша үтеп йөзү эшенә урнаштым. Эшне судка тапшырсалар, нигә башкалар шикелле тыныч яши белмим икән мин? Акыллы кешеләр сукачны урап узалар. Койрыкка барып, реленка күкрәгем белән яттым да, кильватор агымына карап тора башладым. Үземне белә белгәннән бирле яшәү кагыйдәсен ачыклау, ялгышлыкны төзәтү теләге газаплый. Сине бригаз чакыра, диде Деребедмедь. Мин сине ярты сәгать эзлим инде. Бригаз янында партгруппорг Черногорский, судком председателя Винокур һәм комсомол оешмасы секретаре Дончуковский утыра иде. Үзара киңәшкәннән соң, сезнең материалларны судка тапшырмаска булдык, диде өлкән штурман. Мин приказ әзерләдем, капитан кул куйгач игълан итәрбез. Сиңа шелтә, сукачка шелтә белән соңгы мәртәбә кисәтү. Карл Яныч партгруппоргка таба борылды. Сезнең әйтәсе сүзегез юкмы? Сукачны тәртипкә утыртырга тырышу идеясы ошый миңа, диде өлкән механик Черногорский. Теге вакытта аны ашатмыйча ашханәдән куып чыгаргач, Карл Янучка килеп шатланып әйттем. Безгә күптән менә шушындый дневальный кирәк иде, дидем. Аның белән ресторанга барып бугазлашуыгыз сезнең сукач юлын хуплауыгызны күрсәтә. Башка әйтәсе сүзегез юкмы, диде бригаз судком председателе белән комсоргка карап. Эшегезгә керешегез, Рахманкулов. Рәхмәт сезгә. Яхшылыгыгызны онытмам, дидем мин чыгып китәр алдыннан. Үзегезне тота белергә дә онытмагыз, диде бригаз артымнан. Бишенче бүлек. Белмим, мондый сизенүне фән ничек аңлата торгандыр. Кай вакыт мин янымда кеше торганлыгын тәнем белән сизәм. Ул кешенең сулышы килеп бәрелгәнче, тын алганы ишетелгәнче, якын тирәдә җан иясе барлыгын абайлап алам. Якынрак торган кешенең биотоклары безгә тәэсир итәме? Әллә кыймылдаганда аның гәүдәсе һава дулкыны кузгатамы? Анастасия Аристарховнаның буфетта икәнлеген мин күргәнче тоеп алдым. Бүген кич белән нәрсә эшлисең, Габдрахман, диде ул. Кино карыйм. Кино бетү белән минем янга кер. Айва вареньесын кайнаттым, бергәләп чәй эчәрбез. Баш тарту уңайсыз иде. Аның янына керсәм, тагы да уңайсызрак булачак. Мондый чиракта иң дөрес юл туры әйтү. Ялгыз хатын янына кереп йөрү яхшы булырмы соң? Настя апа сәер итеп елмаеп куйды. Мин сиңа бер үзең кер дип әйтмим бит, берәр иптәшең белән кер. Кино бетүгә Барсуков вахтадан алышына, шуның белән керербез алайса. Буфетчы хатының чырае сытылып китте. Син боцман белән дус түгелме соң? Юкәдә икән шикләвек, дияр иде Шәвәли агай монды чакта. Мин бит чүбек баш,
өлкән яшьтәге кешеләрдә мондый хис булганын белми йөрим. Коллегамның Шахзуарзадәгә әллә нинди серле елмаюлар ташлаганын күптән күрәм, ә сәбәбен менә хәзер генә аңладым. Белмим, ул керер микән соң, дидем мин, бу хатынны сынар өчен генә. Ул ягын син үзең кара инде. Только мәҗбүр итә күрмә. Миңа сезне чакырырга да оят. Монда бит мин бер үзем. Сез ирләр бергә җыелышып серләшәсез, күңел ачасыз. Ә мин гел ялгыз. Чыннан да, бу хатын бик ялгыз иде. Мин үземне хатын-кызлар арасында бер үзем яшәгән итеп күз алдыма китереп карадым. Чыннан да, күңелсез булырга тиеш бу сабыр табигатьле тырыш хатынга. Кызыл почмакта киноаппарат гүжләгәне ишетелә. Җыелмалы экранны шуыштырып, ашхана белән кызыл почмакны бергә тоташтырганнар. Зал эче шагырам тулы. Каютадан урындык алып чыгып, бер почмакка кысылып урнаштым. Экранда карнавал төне. Бу картинаны экипаж 17-нче тапкыр карый инде. Соңгы көннәрдә кино яратучылар артистларның рольләрен яттан белгәнлектән экрандагы герой авызын ачып өлгергәнчә, ул әйтәсе сүзне залдан кычкыралар. Бу юлы кемдер кино карауның яңа ысулын тапкан. Фильмны ахырыннан башына әйләндерәләр. Артистлар кирегә таба хәрәкәтләнеп йөриләр. Тавыш чыкмый. Шунлыктан залда утыручы 40 комментатор экрандагы күренешне аңлатып бара. Һәр тамашачы көлкерәк итеп әйтергә тырыша. Зал шаркылдап кына көлми, үкерә, улый. Мондый тамаша белән вакыт үткәрергә була, ләкин бик тиз туйдыра. Берничә минуттан кинодан чыгып, боцман каютасына юнәлдем. Әйдә, түрдән уз, диде каюта хуҗасы мине күргәч. Син кино карамыйсыңмыни? Юк, туйдырды, дидем мин. Кышкы сессиягә әзерләнәсем бар. Минем бер нинди сессиягә әзерләнәсем юк, барыбер шул маймыл тамашасын яратмыйм. Бер фильмны 2 мәртәбә карый алмыйм мин. Боцман өстәлдә торган җилкәнле карап моделенә күрсәтте. Бүген тамамладым. Карапның һәр детале, такелажның һәр бавы, рангоугының һәр миллиметры чын карапныкы шикелле итеп җентекләп эшләнгән. Гасыйм ага мактау яратмый иде. Мин бер сүз дә әйтмәдем. Бәлки, берничә елдан мин дә бу һөнәргә өйрәнә алырмын. Ак җилкәннәрен җәеп, аккыш шикелле күкрәге белән дулкын йөреп барган карап йөрәктә ләззәтле горурлык уята. Күңелдә дулкынлану туа. Зәңгәр айлы кичтә ташка басып салкын чишмәләрдән су алучы сылу кыз һәм акбозат уяткан хисләргә охшаш тойгы барлыкка килә. Җилкәнле карапны нигә яратканыбызны бер-беребезгә сөйләгәнебез булмаса да, бу уртак тойгыны без сүзсез дә аңлый идек. Настя апа безнең икебезне чәй эчәргә чакырды, дидем мин. Үз каютасынамы? Әйе, каютасына, икебезне бергә. Бар, хатыннар чәе синең шикелле яшь кешегә бик шифалы була ул. Сез бармыйсызмыни? Юк, бармыйм, диде Гасыйм Мәмәт улы кырт төзеп. Хатыннар ясап биргән чәйне эчсәм, башым авырта башлый. Бер мәртәбә кирип чыкканнан гына укагыз кыйлмас иде. Минем Настя апаның күңелен күрәсем килә иде. Арабызда ниндидер киеренкелек барлыкка килде. Нәрсә әйтергә белмичә, бер-беребезгә карап тора башладык. Сезнең якта саз дигән музыка коралы бармы, диде Шахзуарзада. Элек булган, хәзер юк инде. Саз уйный белмәгән кешегә ул коралның нинди генә бирсәң дә, барыбер көй чыгара алмый. Кайбер юләрләр әйбәтрәк саз тапсам, уйный алырмын дип өметләнеп, гомер буе инструмент алыштырып торалар. Ә оста сазчы күңеленә ошаган бер корал тапканнан соң, гомер буе аннан аерылмый. Син яшь кеше, Габдрахман, шушы кагыйдәне исеңнән чыгарма. Сине бер генә кыз бәхетле итәчәк.
Күпләр артыннан куа башласаң, бәхетеңне ваклап таратып бетергәнеңне сизми дә калырсың, диде Гасыйм Мәмәт улы. Шәй эчәргә кермисезмени инде? Шәйне мин өемә кайткач эчәрмен. Мин 27нче ел үз хатыным ясаган шәйне генә эчәм. Минем нинди шәй яратканлыгымны дөньяда аннан да яхшы белгән кеше юк. Мин уңайсыз хәлдә калуымны сизеп алдым. Шунлыктан ишектә Борис Яковлевичның ялтырап торган чәчсез башын күргәч, чын күңелдән шатланып киттем. Без бала чакның бер гадәтеннән арына алмыйбыз. Ул чакның мөлаимлеге, эчкерсезлеге тиз югала. Ә менә уенчыкның эчендә нәрсә барлыгын карар өчен аны ватып ташлау гадәте кала, диде Левицкий кирип утыру белән. Сүзләреңнең мәгънәсен аңларга белемем җитми, диде Боцман. Доктор аңлатырга кереште. Киноны кире якка әйләндерәләр. Ниндер вәхши уйлап тапкан. Калганнары шуңа куанып утыра. Доктор Боцманның стәлендә яткан китапны алып актарырга кереште. Дин китабымы бу? Әйе, дин китабы, диде Боцман. Иртәгә үк полит бүлеккә язып җибәрәм. Бәлки син Рахманкуловны да дингә кыстар өчен каютыңа чакыра торгансыңдыр. Яз, килеп тикшерсеннәр. Синең саквояжыңны да ачып карасыннар. Синдә дини китаплардан да җиттирәк материаллар бардыр әле. Боцман китапны доктор кулыннан алып шүрлеккә куйды. Чыннан да, нинди китап ул, диде доктор. Син бит югары белемле кеше, укып кара. Ул бит гарәпчә. Гарәпчә түгел, азәрбайҗанча, диде Боцман. Сукыр тавыкка бар да бодай. Нигә дини китаплар укыйсың дип, миңа әллә ничә мәртәбә бәйләнделәр инде. Гарәп хәрефләре белән азәрбайҗанча язып буламыни? Доктор бу мәсьәлә белән кызыксына башлаган иде. Нигә булмасын? Мин укыган чорда без гарәп хәрефләре белән яза идек. Менә бу гарәпчә әлеп, А хәрефе. Гарәпчә А хәрефе бер сызык кына икән. Сызык кына шул, диде Боцман. Яшь буын без язган нәрсәләрне танымый. Гарәп хәрефе белән язылган китапларның эчтәлекләрен белмиләр алар. Картаябыз, Гасыйм, дип көрсенеп куйды Борис Яковлевич. Сугыш вакытында Америкадан самолетлар ташыганда мин немецчадан тәрҗемә итә идем. Кабатажда безнең тел белүебезнең поты бер тиенгә әйләнде. Картлык көнеңдә кабатажда шиләнербез дип кем уйлаган? Бетте дип уйлап алдым мин. Хәзер булар чит илгә йөзгәндәге вакытларны искә ала башлаячаклар. Әзерлисе дәресләремне калдырып, мин аларны тыңлап утырачакмын. Карт диңгезчеләр сөйләгән сәяхәтнамәләргә тиң мавыктыргыч, кызык әсәрне гомеремдә укыганым юк минем. Безнең мастер белән син кайчан йөзә башладың, диде Левицкий Боцманга. Аны капитанлыкка билгеләнгән көннән диярлек, диде Боцман. Сугыш вакытында да сез бер пароходта йөздегезме? Билгеле. Оклендның диңгезчеләр клубында Курбатов лекция сөйләгәндә син шунда идеңме? Шунда булмыйча, диде Боцман. Ул бит мине кайсы пароходка билгеләнсә, шунда алып йөрде. Лекция вакытында булган хәлне сөйләле. Мин аны кешедән ишетеп кенә беләм. Боцман башта нигәдер миңа карап алды. Диңгезчеләр клубында безнең хөрмәткә мәҗлес оештырыла икән дип ишеткәч, бөтен экипажыбыз белән ияреп барган идек. Нәкъ Сталинград янында фрицларны тармар иткән чак. Америкада безне күтәреп кенә йөртмиләр. Безне күрү белән Совет, Браво, Гитлер капут дип баш киемнәрен һавага чөя башлыйлар иде. Трибунага күтәрелү белән Василий Степанович сыдыртып алып китте. Our dear friends, Soviet and America pills joined. Tarabari, Rastarabari.
Лекцияның ең қызық жерінде бір хатын аяқ өре басты да қышқыра башлады. Васенька, інекәшем, көз нұрым, мен сені 20 ел бір көрерге телміріп яшадым. Лекциядан қайтқанда Василий Степанович айтты. Апамның тауышын ишету белән көз алларым қараңғыланып кетті де, шул қараңғылыққа қызыл семафорның ябылғанын ап-ашық көрдім дейді. Оклендтан Владивостокка қайтқаш, Курбатовны Врангель бухтасыннан ары жибермәделәр. Сіз аның белән қайшан танышқан идегез соң, диде Левицкий. Біз бит аның белән Шмонькада бергә укыдык. Мен шул белән канәгатьләнеп калдым. Ул берничә ел йөзгәннән соң штурманнар әзерли торган курска керде. Аннан соң диңгезчелек техникумында читтән торып укыган. Испан сугышы вакытында фалангистларга эләккән судноның экипажы белән 1 ел испан фашистлары төрмәсендә утырып чыкты. Мин аны испан сугышы вакытында башка пароходта булгандыр дип йөри идем әле, диде доктор. Ул чакта мин фашистлар батырган Благоев пароходында идем. Эсминец безне торпедалап киткәч, без Игей диңгезендәге бер кыяга чыгып, Құтқарыға судны келгенше 3 тәулік сусыз, азықсыз яттық. Испаниядан қайтқаш, аны капитанлыққа белгіләділер, деді Шахзуарзада. Доктор тағынаның сөзін бүлді. Мен шул экипажның бір механигі білән Либертоста эшләгән идем. Якшәмбе көнне сый әзерләп, шәраб утыртып месса тыңларга чакыралар икән. Ашка шул кадәр интексәләр дә ширкәүгә баручы булмаган. Безнең буын өчен Светловның Гренадасы кебек яңгыраган вакыйгалар турында 2 өлкән диңгезче гади генә әйтеп сөйләшәләр иде. Алар әйткән һәр сүз мине дулкынландыра. Испан сугышы чорындагы пафослы җырлар, йодрыкны кысып әйтелгән напасараннар искә төшә. Мин бит әле күптән түгел генә әти-әниләре сугышта һәлак булган испанлылар белән бергә университетта укыдым. Власть генерал Франко кулына эләккәч, республика яклы капитаннар пароходлары белән Кара диңгезгә килүләрен син хәтерлисеңме икән, диде Шахзуарзада. Хәтерләмәскә. Капитан Мансилио белән капитан Эрнандес күмер руда линиясендә эшлиләр, диде доктор Левицкий. Аларга виза ачмадылар. Зур гаделсезлек инде бу. Мине Эрнандес алып килгән теплоходка боцман итеп билгеләгәннәр иде. Бер көнне Одесса районында трап янында торам, карасам траптан Вася Курбатов менеп килә. Васька, сине дә шушы лайбыга билгеләделәрме дидем. Ул көлә. Кызганычка каршы калсым. Мине Василий Степанович иттеләр инде ди. Мин аны шаярып сөйләшә дип торам. Пароходны элеккеге капитаннан кабул итеп алгач, мине каютасына чакырды. Васим дус ди, нәрсә эчәсең килә? Коньякмы, вискимы, джинмы ди. Мин дә бит төшеп калганнардан түгел. Вася дус дим, кәҗүнни акчага алган эчемлекләрне үз начальникларына эчәрдим. Аллага шөкер, хәзер рабочий класс үз акчасына эчә ала дим. Доктор боцманның җилкәсеннән тутты. Мактанасың, дракон, алай ук әйтмәгәнсеңдер инде. Ипикәй шулай әйттем. Мин дә бит ул чакта бик фарт мариман идем. Куйган эчемлекләренә авызымны да тигермәдем. Вася буфетчы малайны җибәреп үз акчасына кибеттән кайтартты. Әкрен генә ишек шакыдылар. Боцман сөйләвеннән туктады. Рәхим итегез. Ишек кул яссуы киңлегендә генә ачылды. Настя апаның ярты яңагы күренде. Мин Рахманкуловны эзли идем. Анастасия Аристарховна, сез икәнсез. Әйдә, керегез, Рахманкулов монда, диде доктор Левицкий. Кирип тормыйм инде. Әйтәсе сүзем генә бар иде. Мин коридорга чыктым. Настя апа җилкәсенә салган шәленең чукларын бөтергәләде. Әллә килерсезме дигән идем. Чәем суыны бетте инде. Аның чәйшәсе килми икән. Сез йокларга ятыгыз инде, Настя апа. Кергән чак булыр әле.
Дидем мин боцманның сүзләрен біраз йомшартырга теләп. Юк, булмас, диде мискин хатын. Белмим, аның күзенә ничек күренермен инде, бигрәк уңайсыз килеп чыкты. Буфетчы апа башын түбән иеп каютысына таба китте. Ул миңа шул кадәр кызганныч иде. Мин әйләнеп кергәндә, боцман Василий Степанович белән Лондон шәһәрендә йөргәннәре турында сөйли иде. Аларның автобуслары да 2 катлы бит. Без Вася белән өске катта барабыз. Каршыбызга тәвә кышы тиресеннән тегелгән эшләпә кигән карчык килеп утырды. Бите, билләһи ялганламыйм, маймылныкын суйган да каплаган. Үзе күзләрен чет-чет йомып шелем тарта. Мин Васяның кабыргасына төрттем. Нигә интегеп зоопаркка барып йөрергә? Кара әле, маймыл каршыбызда утыра. Шул сүзне әйтеп тә бетерә алмый калдым. Карчык кулындагы зонтигы белән түбәмә берне кундырмасынмы? Күзләремнән утлар чәчелеп чыкты. Курбатов мине электреп алды да полный ходка барган автобустан тротуарга сикердик. Аларның законы буенча мәсхәрәләгән өчен 2 ел төрмә яисә бик зур штраф икән. Ярый әле качып котылдык. Электреп алган булсалар, баш биткән иде. Каян русча аңлаган соң ул карчык, дидем мин боцманга. Ул елларны эмиграцияга качкан дворян калдыклары белән Европа тулы иде, диде Левицкий. Боцман сәгатенә карады. Сәгать 1 киткән, диде ул. Ярый, тәмле йокы, доктор чыгып китте. Боцман янынан чыккач, мин спардыкка күтәрелдем. Винт әйләнгән ритмга пароход әкрен генә дерелди. Вахтадагы штурманның аяк тавышы ишетелә. Англиядәге теге маймылга охшаш карчык үлгәндер инде. Мәрхүмәне шит җир туфрагында күмгәннәрдер. Ни өчен табигать моторлыкны кайбер кешегә кирәгеннән артык бирә, ә икенчеләрне кирәк кадәресеннән дә мәхрүм калдыра икән. Шул карчыкны кызганып йөрәгем әрни иде. Һәм Анастасия апаны кызганам. Матур да, акыллы да, әнигә бәхетле була алмый. Доктор белән боцман җир шарының әллә нинди җирләрен күреп өлгергәннәр. Ә мин әле мәрҗән атауларының ярларында үскән пальмаларны да күргәнем юк.